Хөкемдарлык итә Россия мини-футбол ассоциациясы хөкемдары судьясы Залаков Айрат Габбасович. Ваши аплодисменты. Айрат Габбасович, ну как, не помощник, наверное, вы же две равноценные судьи. Ильхат Альберт Файзрахманович Шакиров, второй судья. Biz şimdi kapitanlarını tanıştırdık. Основной моментларда. Мында жестких кагыйдалар yok. Айрат Габбасович, есть один вопрос по заменам. Когда их можно проводить? В любое время. Замены можно проводить в любое время. Напротив скамеек запасных сначала игрок выходит с поля, а потом заходит заменяющий его игрок. Аллаға тапшырып, вратарьға любой ярый, только с ноги қолға алырға ярамайды. Вот шоу. Так, бізге комментатор керек. Достар, біздің турнирда ең яқшы комментатор номинация болашақ. Бірінші ойында мен өзім ойнағаш, бізге комментатор керек. Кімнің комментировать етесі керек? Командалардың составлары бар. Ильяс Газизов ол YouTube-қа алып бара. Сен YouTube-қа транслируешь? Давай. Рамиль Шарафиевқа береді. Рамиль, сен расписывать бар? Рамиль, Ильяс янда. Дебютанты турнира, команда баянистов, гармонистов. Амшылай турнирдің олаштырғысыз командасы. Алып барушылар командасы. Капитаннары алып барушылардан Фанил Ваккасов һәм гармоншылардан Булат Хисметов, 13-ші номер. Алып барушыларға келгенде мұнда сюрпризлар жоқ. Состав бойынша еріп шықсаққа 6-ші номер капитан Фанил Ваккасов, 5-ші номер Булат Байрамов, шулай ук алға таба давам етсек 2-ші номер Рабиф Ахмадиев, алға таба кеттік шираттағы кетен қашылды. Пламя
Hayırlı gün, hürmetli dostlar. Bugün yakshanba hem kutib olingan Tatar ijod komandalari arasida bo'lgan do'stlarcha mini futbol turniri boshlanib ketgan. O'zinga turnir mikrofonni olalar. İpekler 5-chi marta 5 yil o'tsin. Bu turnir jiya ijod komandalarini shusha siz yaratgan, biz yaratgan futbol o'yinini. Birinchi o'yin olib borishlar komandasi bugun chiqish yasaydi. Demek qizil formada siz ularni qizil formadan tanıy olasiz. Hem garmonchilar komandasi barliqqa keldi turnir mikrofonda. Haligi komanda birinchi martaba darslariga o'ynayashib bu yil ham siz endi o'zingizning tanilgan garmonchilarni mana shunday futbolchilar ampluasida hozir siz kurashaksiz. Demak, boshlanib ketdi haligi minutlarda o'yin. Biz Falil Vakkazov turnirni uyushtiruvchi ham albatta olib borishlar komandasining kapitani hozir klub bilan idora etadi. Olib borishlar komandasida ham hujum aybat bor hozir olib borishlar komandasining ham birinchi endi to'p kiritildi. Birinchi olib borishlar komandasi hem birinchi to'pni kiritdi. Ruzil G'ilfanov kiritdi. Ruzil G'ilfanov 4-chi nomer olib borishi. G'oysa Malikovning o'rnida degan shunday xabar bor. Shaxsan menda. Hozir esa Zalaliyev to'p bilan bu garmonchilar komandasining o'yinchisi. Tanilgan garmonchi natijasiz bo'ldi. Jalaliyev, demak, komandalarning sostavlari bilan men sizni tanishtirib ketasim keladi. Boshliq endi bugun to'pni kiritgan olib borishlar komandasidan. Bu komanda Dilshod Vakkazov 7-chi nomer, Radif Ahmadiyev 2-chi nomer. Shunday yo'q, qarab ketik Ilfir Zalayevning ko'ram, u bugun o'ynayishi qopqada. 9-chi nomerli o'yinchi gol avtori Ruzil G'ilfanov oldi. U iptashlar Ilduz Sadiqov. Shunday yo'q, komandada bor Bulat Bayramov 5-chi nomer, Ilshod Ishaqov 10 alaraliga chiqmadilar demak maydonga. Bor demak, shunday yo'q, Ilduz Sadiqov, Rashid Valiullin 10-chi nomer, Ilshod Vakkazov 7-chi, ham Falil Vakkazov komandaning kapitani 6-chi nomer. Hamda Ilmir Jamolning men hozir nomerini so'rab o'tirasim kelar. Ilmir Jamolning nomeri. Radif Ahmadiyev yaxshigina hujum boshqarib qaradi hozir. Ko'rib turamiz, olib borishlar komandasining tajribasida zo'r. Onda demak, Ruzil G'ilfanov bir o'yinchini, lekin anda demak, o'yinchilarda shunday yo'q tajribali, doimiy shug'ullanuvchilar. Biz buni bilamiz. Amina garmonchilar komandasi narsa ko'rsata oladi. Ular haliga bu turnirning yangi komandasi, ular orasida men o'ylayman shunday o'ynaylardir futbol. Lekin mana bir komanda bo'lib jiyilib turnirda o'ynab ularning tajribalari haliga mening o'ylamimcha yetib o'tmay, mana bunday yaxshigina hujum bor. Falil Vakkazov o'zi tepmish kimgadir pas berasi edi. Lekin pas hozir borib jita olmadi. 4-chi nomerli o'yinchi Ruzil G'ilfanov. Radif Ahmadiyev Bunda iptashlar kimlar qori YouTube translyatsiyani borisida qo'yinglar salam. Ham shunday bor bunda tomoshachilarga da kommentariyalar ana boshqalar Ramil Sharafiyev Tatar radiosi olib borishisi. Shaxsan men Ilyas Abdug'azizov tanishtirib ketdim o'zim bilan men bugun olib tabaram ham shunday Tatar radiosi komandasi uchun Falil Vakkazov hujumda to'xtatdilar Falil Vakkazovni. Ko'ramiz baribir garmonchilar komandasini ko'proq o'ynarga to'g'ri keladi soxta. Ham ular shu soxtaga o'ynav funksiyasi aytolmayman ideal deb, lekin tugal haliga boshqaradi. Esa 1-0 olib borishlar komandasi haliga jingib boradi. 6 minut 10 sekund qolib boradi. Bizning birinchi taym tamomlanuga endi garmonchilar komandasida hozir hujumda o'ynab oldi. Ular raqatlanib hujumda o'ynav hozir ustaligini ko'rsatib oldilar. Olib borishlar komandasida olishini bu yigit olib borishlar komandasida demak hozir shiga demak yangi o'yinchi Rashid Valiullinning soni 10.
10 номер деп жазылған ол заявкада. Әліге пауза ойында. Гармончылар командасы башлап жіберге тиіш ойынны. Ләкин хükümдар әзірек қазір түгеллек кірді мұнда ойынға. Линиядан берілуге тиіш. Фәнил Вакказов. Вакказов топ белән күрәбез. Кімге пас шығарыр? Командасы тулы состав белән. Алға таба тибә Фәнил. Әліге соқта ойнарға тырышалар. Гармончылар һәм албарышылар командаларын соқта ойнарға мәҗбүр итә. Һәм яхшы гына. Илдус Садиков башкаруында шулай бит һөҗүм. 9 номерлы ойынчы алып барышылар командасында. Илдус Садиков аны белән таныштырып китим. Кабаттан һөҗүмгә китте безнең алып барышылар командасы. Радиф Ахмадиевның һөҗүмен шулай без хәзер күзәттек. Астан гына калды. Ул 45 9 номер. Бу турнирда уйный, ләкин алып барышылар. Радиф Ахмадиев алып барышы. Ул шулай узган елда уйнаган иде бу командада. Бер момент. Илшат Вакказов пас. Истәбергә кирәк, ләкин юк. Илназ Булгиншонда Гармончылар командасы бара. Нәрсә булыр? Юк. 7 номер Гармончылар командасында. Илназ Дудкин иде. Туп белән. Ләкин аны туктатты Фәнил Вакказов. Һәм нәкъ шул Фәнил Вакказов хәзер башлап җибәрә һөҗүмне. Пас Илшат Вакказовка. Алар туганнар, biz bilamiz. Фәнилгә кабаттан туп. Фәнилне туктаталар хәзер. Судья сызгырмый әлеге минутта. Димәк, барысы да кагыйдәләр кысаларында. Фәнил үзе туп белән, Фәнил бөтен җирдән хәзер ничектер жюри кебек тоела миңа. Адель хәзер кабаттан Илназ Гармончылар командасына барып җитәрме? Бу Гармончылар командасының әлегә иң яхшы һөҗүме иде. Бик беләсез килсә. Менә шул. Тамашачыларга мондый футбол минем уйлавымча ошый. Мондый футбол кирәк. Алайса без күрдек. Әлегә Гармончылар командасының сакта уйнавын. Алар хәзер генә барып килделәр һөҗүмгә. Менә Фәрин. Яхшы бара. Исегезгә төшерәм, YouTube каналында бара хәзер турнир микрофон. Бара беренче уен алып баручылар уйный Гармончылар командасына каршы. Беренче тайм төгәлләнүгә кадәр 2 минутта 50 секунд әле вакыт бар. Алып баручылар командасы 1-0 исәбе белән җиңеп барса да, ләкин без күрәбез Гармончылар командасын шулай һөҗүмдә уйный башлаган Фәнил Вакказов туп белән. Алып китте Илшат Вакказовка пас. Илшат Вакказов хәзер кемгә бирер? Үзе әлегә керә. Фәнил Вакказовка калдырырга. Фәнил Вакказов үзе идарә итә, ләкин менә бу связка хәзер яхшы чыгыш ясый. Фәнил Вакказовның тибуын туктаттылар. Илшатның тибуын шулай туктатты Гармончылар командасы. Радиф Ахмадиев. Ләкин ялгышты хәзер Радиф. Илназ Дудкинга күчте туп. Ул Гармончылар командасының һөҗүмчесе. Яхшы пас, план буенча Әлеге минутларда күзәтәбез яңадан алып командасы һөҗүмгә. Алар күбрәк вакытны шунда уздыра. Әмрәмдә яхшы гына тартып алды. Гармончылар командасы аздан гына дип әйтәбез инде біз монда. Яхшы һөҗүм була язды. Радиф тә килеп кушыла безнең уенга. Менә монда ялгыштылар. Ялгышты алып баручылар командасы. Адель Заляев мөмкинлеге бар иде, ләкин сакта уйнаучы Фәнил Вакказов аны туктатты. Ну, уен кызу, нәрсә дисәгез дә, уен ошый. Күрәм мин Булат Хисматов пайда булган мәйданда, 13 номер астында. Ул сакчы ролендә чыгыш ясый Гармончылар командасы. Зинаның танылган гармончы буларак икәнен аңлыйбыз, беләбез, ләкин әле футбол мәйданында күргән юк иде. Шуңа күрә игътибар итегез. Димәк, Булат Хисматов 13 номер, ул менә хәзер сакта уйный. Так, Илшат хәзер һөҗүмгә йөгерә. Фәнил Вакказов үзе тибәчәк. Саклап калдылар Гармончылар командасының капкачысы Илшат Хисамуддинов хәзер уенга килеп кушылды. Һәм саклап калды үзенең командасын.
әйткәнемчә, уен трансляцияләнә YouTube'га һәм шулай ук монда алып баручы буларак залдагы тамашачыларга алып бара Рамил Шарафиев, Татар радиосы уенчысы. Аның да тавышын сез ара-тирә ишетәсездер бу трансляция вакытында. Әлегә туп монда шул комментатор позициясенә килеп Шмена Шаштанов дип әйтәсе килә. Булат Хисмәтов чыккан. Ләкин комментаторга ук эләкмәде. Каядыр анда өстәл астында хәзер туп. Гармончылар шул Кабаттан мәйданда соңгы атака дрейді бұл. Илшат Вакасов һәм Радиф Ахмадиев икенче момент. Простили. Әйде шуның белән вакыт тәмам. Беренче тайм тәмам. Исәп 1-0 алып баручылар составында бердән-бер гол Рузил Гыйльфанов исемендә. Әлегә кечкенә генә тәнәфес. This is the rhythm of the night. Oh yeah. This is the rhythm of the night. Oh yeah. This is the rhythm. Oh yeah. This is the rhythm. Oh yeah. No son ni Ryu ni Sonai. Sin estilista luzco fly. La Rosalía me dice que luzco guay. No te lo digo porque yo sé lo que hay. Lo que se ve no se pregunta. Si tú te ves, tengo claro que es mi culpa. Como Canelo en el nada me asusta. Vivo en mi oxi y la paz no me la tumba. Hakuna Matata como Timon y Pumba. Voy pa' leyenda así que dale zumba. Los dejo ciego con la vida que me alumbra. Ellas pa' la tumba, nosotros pa' la rumba. This is the rhythm of the night. Toda la noche rompemos. Al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby. This is the rhythm of the night. Baby, tonight's like fuego. We bout to spend the dinero. We party to the extremo, extremo. Ritmo. Комментатор будкасына коллега кушылды. Татар радиосы алып баручысы спорт комментаторы Ильяс Габдыгазизов. Сәлам Рамил, сәлам бөтенегезгә. Мин YouTube'тан алып бара башлаган идем, ләкин синең тавышың минем YouTube'тагы алып баруны өстенрәк чыгып, YouTube'тагы трансляциядә комментарийны әлегә туктаттылар. Бик беләсегез килсә. Һәм башларынырга тора әлеге минутта икенче тайм. Алып баручылар чыгыш ясый гармончыларга каршы. 10 минут уйныйлар таймда. Әлегә җиңеп бара алып баручылар командасы, ләкин Рамил, син әйтә аласыңдыр, гармончылар командасының бик шундый кискен моменты булып алды шулай бит. Аларда әле өмет бар. Бу яңа команда. 3 момент бар иде менә аларның, ләкин Шуның берсе түгел, бик хәтәр 100% момент. момент. Мин килешәм синең белән. Әлегә чынга гына ашыра алмадылар, ләкин барысы да алда. Алып баручылар командасы ул инде тәҗрибәле команда. Һичшиксез алар менә бу турнир барганнан бирле команда чыгыш ясый. Аның төп уенчылары менә Фәнил Вакасов, Илшат Вакасовлар, алар бу турнирда инде 5нче мәртәбә чыгыш ясыйлар. Нәкъ безнең кебек, Ильяс, әйме? Әйе. Безнең командалар чыга. Рамил, Әдә без состав. уенның шулай ук тагын турнирның таныштырып китик әле, димәк, календаре белән. Бу беренче уен алып баручылар гармончылар белән уйный, икенче уен булачак җырчылар һәм яңа кадрлар дип аталучы команда белән. Уен башланып китте. Безнең гармончылар топ белән Булат Хисмәтов. Ләкин Фәнилгә топ төште. Фәнил безнең топ белән 6нчы номер. Ул пас эзли. Фәнил топ белән алга. Пас Вакасовка. Илшат удар. Штанга! Капкачының дусты штанга коткарды хәзер гармончылар командасын. Әфәрин, әйбәт һөҗүм. Һәм шундый һөҗүмнәр безгә кирәк, күбрәк. Илшат Хисметдинов штанганы үбеп алырдай булды дөрестәндә. Әле уларны коткарды. Илшат тагын бер шанс. Пас эзли. Рәдифкә пас барып җитте, ләкин Рәдиф тукталып калды шуның белән.
Тәҗрибәсе гармунчылар командасының әлегә сакта уйнарга күбрәк дип әйтәсе Әйе. килә. Алар икенче номер булып уйныйлар. Алар контрһөҗүм һәм команданы тулайым сакка бастырып уйныйлар. Туп Фәнилдә. Фәнил Вакказов бер уенчы, Үзе ике алып уенчы бара, һәм тибәчәк гол! Әлеге минутларда тупны кертте. Алып баручылар командасының капитаны Фәнил Вакказов! Сезнең алкышлар. Һәм инде тамашачылар, кабаттан әйтәм сезгә, тупны кертте әлеге минутларда Фәнил Вакказов! Әфәрин. 6 номер. Гармунчылар командасы башлап җибәрә һөҗүмнәрен. Хайруллин туп белән. Илназ Дудкин Хайруллинга пас берде. Радиф Рәдиф Ахмадиев. контрһөҗүмдә. Контрһөҗүм. Фәнилне күрер микән, юк микән? Ләкин әйбәт момент. Сакта Наил Сәгъдиев чыгыш ясый. Һәм Наил Сәгъдиевкә минем уйлавымча кул чабырга кирәктер монда. Әйе. Спас. Только что әлеге команданы коткарды. Син коткаручы. Илшат Исхаков. Илшат Исхаков та Мәйданда ятып тора. Карагыз әле ничек матур йыгыла Илшат. Момент. Илшат үзенең абыйсын пас белән эзләп тапмакчы иде. Илшат Исхаков, син бик матур йыгылдың. Бәлки сиңа берәр номинация бирерләр әле. Матур йыгылучы дигән. Лучший нырок. Әлегә Капкачы тупны уенга кертә. Ләкин капкачыдан капкачыга барып җитте хәзер. уен берникадәр тынычланып алды бу буенча. Илфир Заляев топны кертте. Фәнил Вакказов пас изли. Һәм ул күреп алды шундук Радифне. Ләкин Радиф югалтмады топны. Фәнил туп белән артка Вакказовка. Кабаттан Илшат изли. Илшат пас Кемгә изли, бирергә була? кемгә бирергә? Үзе керде Үзе керә һәм үзе тибә. Аздан гына. Бу инде бу таймда Илшатның икенче моменты иде. 2-0. Исегезгә төшерәбез исәп. Илшат Хисаметдинов топны угловойга җибәрде. Гармунчылар командасы бигрәк кызык итеп сакланалар, күрәсеңме, Ильяс? Алар берникадәр уенчыны калдыралар ачык, ләкин шундук баш белән чыгаралар. Менә баш белән дә уйный гармунчылар командасы 86-нчы Хайруллин, Айрат Хайруллин. Айрат Хайруллин. Сакланырга мәҗбүр гармунчылар. Булат Шарипов саклана. Аут. Һәм ул үзенең командасын хәзер алга җибәрә. Илназ Дудкин. Дудкин туп белән. Әйдә. Алга. Момент. Илназ Дудкин Айрат хәзер Хайруллин. алды. Менә момент әйбәт иде. Гармунчылардан мондый һөҗүмне күбрәк көтәбез. Әйдәгез җегетләр. Радиф Ахмадиев пасны кемгә бирәчәк? Юк. Әле минем уйлавымча сезнең вакыт бар. Әйе, җитәрлек вакыт. Әйбәт пас. Ләкин Адель әз генә көткән булса пасны. Илшат булмаган булса, әле яхшы һөҗүм буладыр ие гармунчыларның. Илдус Садыков пас изли кемгә бирергә? Әйбәт. Илшат Хисаметдинов һәм капкачы үзе чыга. Буш капка. Буш капка. Юк. Юк, чиста дип күрсәтә безнең хөкемдар. Һәм Рузил Гыйльфанов гоба. Капкачы коткарды. Карагыз әле нинди актив капкачы. Капкада да тора, уйный да һәм әйләнеп тә кайда. Илшат Хисаметдинов. Фол юк дип әйтә безнең хөкемдар. Ләкин паста буш урын. Әйдәгез капкачыга алкышлап алыйк әле. Димәк, гармунчылар капкачысы Илшат Хисаметдинов. Әфәрин Илшат. Син булдырасың. 2 гол кертергә карамастан ул бүген сейф мастер. Ул бүген кыздыра. Ул кыздыра бүген. Илшат туп белән уенга Төгәл керде. пас. Илназ Дудкин. Бер уч алып калды. Һәм юк. Илназ Дудкин. Гармунчылар командасының һөҗүмчесе. Аның фамилиясе дә музыкальный дип әйтәсе килә. Әлеге уенчының Әйбәт момент. Илназ Дудкин. Илфир Заляев. Капкачылар бүген үзләренең исемнәрен еш искә алырга.
Бит шул ук капкачы Илфир Заляев узган елда ул уенчы иде. Ул Быел каплый, саклый алып баручылар капкасын. Булай ул универсаль уенчы. ул хоккейда уйный, ул үзенең командасының капитаны хоккейда. Шуңа күрә ул спорт Кыскасы ул уеннарында. спортсмен. Илфир Заляев алкышлар. Яшь әти Илшат Ваказов, Фәнил Ваказов. Рамил күрәбез мәйданда ветеран Булат Бәйрамов пәйда булды. 5-нче номерлы һөҗүмче Булат Бәйрамов хәзер мәйданда. Ләкин Булат сакчы ролен үти әле. Һәм карибыз әйбәт пас көтә. Булатның пасы әлегә гармунчыларга барып тоташты. Ничек карагыз, туп белән, баш белән дә уйныйлар. Рузил кичкенә буйлы булуга карамастан позицияны әйбәт ала. Һәм әйбәт сикерә. Илназ Доткин момент әйбәт иде, ләкин капка төбендә кеше күбрәк. Илназ Доткин Яхшы комбинация булырга торадыр монда әйбәт хәзер. момент иде. Айнуров, Булат Шарипов Әйбәт прессинг күрсәтә. Алып баручылар Берүзе командасы. капка төбендә. Илшат Фәнил Иптәшләр, уен кыза. Һәм дубль авторы Фәнил Берүзе капка төбендә. Фәнил чираттагы һөҗүмгә бармакчы иде. Илназ Доткин туп белән. Фәнил кагыйдә кысаларында алып калды тупны һәм юк, аякта яшыл егетләр. Илшат Ваказов һәм пас кирәкме? Менә сиңа Гол! Илшат Ваказов. Әлегә турнирның иң матур голларының берсе. Илшат Ваказов. Статистикада Ваказов фамилиясы 3, ләкин аның икесе Фәнилдә, берсе Илшатта. Иптәшләр, без исемен әйтәбез, сез фамилиясын яңгыратыгыз. Тупны кертте Илшат! Афәрин! Фәнил пас бирә Илшатка. Илшат! Рәшид Валиуллин. Илшат Ваказов. Һәм Фәнил Ваказов. Хет-трик! Дуслар, иптәшләр, әзерләнегез. Тупны кертте Фәнил Ваказов. Беренче инде матч тәмамланырга 1 минутта 10 секунд калып бара. Фәнил сәгатькә карый, аның тагы гол кертәсе килә ахырсы. Бу хищный взгляд булды Фәнилнең. Чөнки бүген бит иң яхшы һөҗүмче дигән номинация бар. Фәнил шундук әлеге исемлектә беренче урында. Аның 3 туп. Әле бу бит беренче генә матч. Бар бит популяр җыр Аргентина Ямайка 5-0. Бәлки татарча берәр җыр иҗат итергәдер. Тамадалар гармунчылар 5-0 булырга тиеш. Һөҗүмдә алып баручылар туктаттылар. Илназ Доткин туп белән. Менә бу Илназның уены миңа ошый. Ул Хәзрәк ярдәм генә ясый. кирәк. Менә тагын гармунчылар командасына берничә Илназ кебек уенчы һәм алар әле тигездә уйнарга мөмкиннәр. Беренче таймда бик күп моментлар бар иде. Илфирның берничә моментны алып калганын хәтерлибез. Уен тамамланырга 3 секунд калды. Фәнил Ваказов соңгы һөҗүм һәм Тәмамланды әлеге уен. Алып баручылар гармунчылар 5-0. Тәбриклибез. туплар авторы Рузил Гыйфанов 1 гол. Илшат Ваказов 1 гол. Командалар чыгабыз. Һәм Фәнил Ваказов лучший игрок матчы. Без бу инде комментаторлар фикере буенча, ләкин тамашачылар безнең белән килешер. 3 гол авторы Фәнил Ваказов. Фәнил Ваказов. Илсур, хәлләр ничек?
Сәламләү. Аллага шөкер яхшы. Миңа Ләкин шунсы шу әле монда әле Илшатның уйнап уенында карамаган. Монда шундый ассызлыклар күңелле, бар. шундый достарча очрашу дип әйтим инде. Менә Фәрид Дөрес итеп әйтте. Бик яхшы Спорт уен һәм күрсәтә. сәнгать бәйрәме бу чыннан да менә иртәдән килгәннән бирле сөенеп йөрим. Болай мине сәгать 7-дә 8-дә торып иртән уянган юк. Но футболга киләсе булгач иртән сәгать 7-дә 8-дә уяндык. Яхшы, ә үзең кайсы команда өчен җан атасың? Хәл сәбәпле Рәхмәт татар радиосы өчен, Әле менә ягына уйнадылар алып баручылар һәм гармунчылар командасы. Алып баручылар ягында да дуслар бар, гармунчылар. Ләкин гармунчылар быел беренче тапкыр гына уйныйлар. Аларга директ каушаулары да бардыр инде. Алар өчен җан аттык. Рәхмәт, Илсур. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Күп керттермәйин, яме? Сез күбрәк кертсәгез, без җиңәбез. Sábado na balada, a galera começou a dançar. E passei a menina mais linda. Tu me cresces. Мәйданда яңа дебютант команда кадрлар командасы бойында фото, видео операторлар татар мәҗлесләрендә үзләрен бик популярлык казанган. Инде залның уң ягында узган елның чемпионнары җырчылар командасы капитаны Филюс Кахиров, шулай ук Раяз Фасыхов, Игорь Дмитриев, Ильнар Ялалов, Инсаф Бадреттинов, Фәрит Низамиев. Монда бик күп танылган җырчылар. Капкада яшь башкаручы Радик Шәрәфиев. Менә Сәлам, сәлам, кабаттан. җырчылар командасын кара. Алар Барабыз. шуның кадәр Кокоринның Фиорентинога күчүе белән илһамланган. Алар хәтта Фиорентино формасында яңа майкалар киеп килгәннәр. Иптәшләр, җырчылар командасы ул тәҗрибәле команда. Ләкин аларның үзенчәлеге, аларда бүген яңа футболка. Бер алкышлап алсак буладыр. Ура! Ура! Филюс Кахиров Шохра җырчылар командасын үз янына, димәк, бер-ике әйтәсе сүзе бар, күрәсез. Һәм җырчылар командасы инде бик җитдиләп әзерләнәләр. Мәйданга чыгырга. Командалар берсен сәламләргә тора. Но миңа менә кадрлар командасы кызык. Теге кара ат дип әйтәләр бит әле. Темная лошадка турниры. Нәрсә булыр? Хәзер инде үзләрен күрсәтерләр. Аларның капитаннары Зөлфәт Галимзянов. Ул безнең видеограф егет. Беләм, ул минем туйны төшергән иде. Зөлфәт. Әле дә төшереп сеңме һаманда? Эшкә урнашмадыңмы әле дип сорыйсы килә Зөлфәт. Анда бик популяр видеографлар бар. Кыскасы, популяр булмаган кеше юк бүген. Сәламлибез командаларны. Көчле алкышлар аларга. Тамашачыларга бер сәлам бирик әле. Тамашачыларга кайнар сәлам бөтенегезгә рәхмәт килгәнегез өчен. Come on. Демәк, кадрлар командасы 91 номер капитан Зөлфәт Галимҗанов, 22 номер Нурсалих Тимергалиев, 13 номер Рауиз Закиров, 17 номер Илдар Якупов, Риназ Замалиев 79 номер, Альмир Закиров 33, Руслан Хайруллин 11 номер, Адель Вафин 20, Илна Нургалиев 5 номер һәм Алмаз Даминов 8 номер. Җырчылар командасының составы: капитан 10 номер Филюс Кахиров, 7 номер Фәрит Низамиев, 6 номер Инсаф Бәдретдинов, 5 номер Ильнар Ялалов, 4 номер Раяз Фасыхов, 9 номер Игорь Дмитриев,
11 номер Динар Шеймарданов, 8 номер Раян Садриев һәм қапқашы 9-нчы. Дөресрәге, ничәнче номер қапқашы? Аның номері yok. Радик Шәрәфиев. 1 номер булсын. Әлі ол еш. Башлыйбыз. Башланады. Икенче ойын әлеге турнирда. Филюс, бұл матчқа ғымымен турнир бик жінтікләп әзірленді. Оның үшін бұл турнир бик көп нәрсәне аңлата. Әліге Хөрмәтле безнең таймерны гына қойып жибәрегез, неме? Менә вакыт китте. Китте вакыт. Алайса әйтәсе буладыр, время ведется по контрольному секундомеру дип. Аблай таблода аңлашыла, күренә. Бугаймын дайме? Әлеге командалар шансларын карыйлар. Әлеге җырчылар туп белән, тупка тибеп карау белән шөгыльләнә минем уйлавымча. Тупны тоеп карау. Нурсалих Тимиргалиев прессингта, Риназ Замалиев та әйбәт пас. Филюс Кахиров үзенә үк пас бирде. Әйбәт момент. Радик Шәрәфиев туп белән. Филюс Кахиров яңа прическасы булуына карамастан тупны бош белән туктатты. Менә футболчылар арасында прическаны Филюс Кахиров һәм Поль Пакбагына шулай еш алыштыра. Мында фол, беренче фол. Тынычрак булыйк, хөрмәтле футболчылар, безнең хөкемдарлар бар. Барысын да алар аңлата. Нурсалих Тимиргалиев 22 номер штрафной тибергә әзерләнә, ләкин тупка килә Альмир Закиров. Юк, Алмаз Даминов үзем тибеп карыйм ди. Һәм пас бирде Риназ Замалиев. Юк. Так, Игорь Дмитриев, Фарид Низамиев, Эльнар Ялалов инсафка пас эзли. Филюс Кахиров. Һәм аут билгеләнә. Нурсалих зур гына хата ясамакчы иде. Әйбәт пас Филюс Кахиров. Момент бар иде. Альмир Закиров. Башлана һөҗүм кадрлар командасының. Күзәтәбез. Даминов туп белән берсен алып китте, ләкин шуның белән һөҗүм тәмамланды. Контр һөҗүмдә аздан гына пишмакка Игорь Дмитриев әздән генә калды. Шулай, мондый моментлар күп булачак. Бүгенге турнирда Монда безнең замена. Филюс Кахиров үз урынын кемгә тапшырды? 8 номер Раян Садриевка. Беренче удар. Әйбәт момент. Бу тикшереп карады вратарыны. Ләкин шунсын да билгеләп үтик, кадрлар командасының заменасында әле тагын 4 уенчы бар. Шулаймы? Әле 4 уенчы чыкмаган, бер дә уйнамаган, тирләмәгән дип әйтик. Состав тирәнлеге бай. Әлбәттә. Җырчыларда 3 кеше. Бүген шулай ук заменаларда бик зур роль уйнаячак. Чөнки саф уенчылар кирәк, кеше арый, безнең мәйдан зур. Әлегә кадрлар командасы безнең боковой бирәчәк. Алмаз Даминов туп белән, Нурсалих һәм Игорь Дмитриев әлегә тупка каршы чыгып алып калды. Һәм момент контрһөҗүмгә чыкмакчы була җырчылар командасы, ләкин уен никтер әле бәйләнеп китә алмый. Шундый фикер туды, әле уенчылар бер-берсен никтер аңламаган кебек. Һәм Альмир Закиров, Риназ Замалиев, файда үзе тип. Нурсалих Тимиргалиев. Тагын момент. Менә сиңа менә мондый һөҗүмнәр бу турнирда кирәк. Шуңа күрә әфәрин егетләр. Угловой. Аздан гына калды бит. Турышырга кирәк булачак хәзер. Кадрлар командасы бик яхшы күрсәтә әле үзләрен. Так, һәм Риназ Замалиев. Шыпшыкларга һөҗүм. Мин сораган идем кадрлар уенчысыннан берсеннән, сез нинди командасың дип. Алар миңа әйтә, без прикольный кадрлар командасы дип. Шуңа күрә аның һәрберсе командада кадр дип әйтергә була. Һәм алар моңа үпкәләмәячәк. Фарид Низамиев капкачыны тикшереп карады. Алмаз Даминов пас эзли. Әлегә ул диспетчер ролендә. Юк, Раян Садриев, момент! Юк! Тупның кырыена гына сыздырып җибәрә алды. Фарид Низамиев гол!
тупны кертті. Фәрит Низамиев! Менә шулай ул, әйме? Бір хүжім, һәм бір гол. Әфәрин, менә ойын тағы да қызуырақ була башлады хәзер. Бу беренче туп. Әйбәт момент шығадыр, пас. Бу беренче тупны керту ике командаға да ярдәм итәчәк, әйбәтрәк уйный башларга. Җырчылар мәсәлән инде кабынып киттеләр. Кадрлар командасы уянып китте. Тағы да қатырақ хүжім ясый башладылар. Әлегә исәп 1-0, бірден бір гол авторы Фәрит Низамиев. Альмир Закиров топны аяғына түшірді. Нұрсалих Тимирғалиев һәм угловой. Чөнки җырчылар командасы топны үзләре бәріп шығарды. Икенче угловойлары. Угловой момент бар. Ринас бір өзі тұра. Алмаз Заминов топны алды. Брайан Садриев. Момент. Алмаз шистартты топны. Хәзер очрашты 2-8 номер. Берсе һөҗүмдә, икенчесе сақта. Әфәрин, булдыралар. Командалар бик актив ойын күрсәтә. Топ 2 яқада тигез барган кебек. Нұрсалих Тимирғалиев топ белән пас. Алмаз Заминов. Аздан гына, әз генә җитеп бетмәде нәрсәдер. Ләкин өмет бар. Инсаф Бәдретдинов топны Раянға берді. Ринас Замалиев топ белән Альфа Vision командасының фотограф егеті Ринас Замалиев фотоны ұста ясый һәм топны да ничего уйный бит, Ильяс. Син ничек уйлыйсың, менә кадрлар командасы, алар төшерүчеләр һәм алар ярата микән үзләрен фотога һәм видеога төшергәннәрен? Білмейм, но Ринас үзен ярата төшерергә. Инстаграм алып баручы буенча Аларның замена һәм Рауис Закиров 13-нче номер. Зурзум командасы фотооператоры. Алмаз Вафин пас изли. Шундук һөҗүм. Никтер җырчылар бер-берсеннән тупталый. Альмир Закиров пас. Нұрсалих Тимирғалиев. Ул пас изли кемгә бирергә дип. Альмир Закиров топ сұрады, ләкин бирүче кеше юк һәм пас кирәк иде, Альмир. Нәрсәдер аңлап бетермәделәр алар бер-берсен. Монда командалар Аңлашу кирәк иде аларга. Югары тонда сөйләшәләр бер-берсе белән һәм күренеп тора, алар инде ничектер күңел ягыннан хәзер гол көтәләр. Үзләренә гол кертергә телиләр. Алмаз Заминов пас, Алмаз Вафинга. Алмаз Вафин топны алып калмады. Фәрит Низамиев. Беренче гол авторы Фәрит Низамиев топ белән, ләкин туктаттылар аны. Инсаф Бәдретдинов бик оста сакчы ролендә. Рауис Закиров, балташ егете. Алмаз Вафин. Алмаз. Катырак пас кирәк, катырак капка төбенә үк. Рауис Закиров пас изли. Момент бар, әйбәт. Һәм иптәш хөкемдар күрсәтә, уйны яшәк хәзер җырчылар командасы. 20-нче номерда Адель Вафин. Алмаз түгел икән, әйме? 5 метр сырый Инсаф Бәдретдинов. Илнар Илалов пас. Фәрит Низамиев бір үзе капка төбендә һәм әйбәт. Илдар Яқупов. Нұрсалих Тимирғалиев пас сұрап алды, ләкин команда артка кайтырга мәҗбүр. Темп әзрәк кенә югалды. Альмир Закиров. 1 минут калып бара. Беренче тайм тәмамлануга кадәр командалар бераз тынычланып киттеләр кебек. Безнең узган матчның сценарийсы кабатлана, әйме? Беренче тайм, беренче минутларда гол һәм әлегә шуның белән шул. Заменага бара Филус Кахиров һәм аның урынына чыга Игорь Дмитриев. Филус просто иеләнгән, теге бер җырлап сәхнәдән чыгып китә һәм монда да шулай. 3 минут уйныйда киреп утыра. Ул әйтә, минем командада бөтен кеше дә уйнарга тиеш ди. Һәм инде кабатлап китик, безнең YouTube каналында трансляция бара. YouTube'та карый аласыз, сылтамалар бар һәр команданың төркемендә. Һәм YouTube трансляцияны дусларыгызга, иптәшләрегезгә тарату сорала. Һәм шулай ук дусларыгызны бу турнир микрофонга чакыру сорала.
Devam etamiz. Insaf Hücum. Badretdinov pas Ən izladi. azdan Aybat. Moment. Qopqada. Qopqada Ildar Yaqupov. Bek usta qopqachi. Saba yigiti. Shuning bilan birinchi taym tamom. 1-0. Birdan bir gol avtori Farid Nizamiyev. Yol itib olу kerak komandalarga. Dostlar, iптешләр, 3-нче уен булачак журналистлар һәм Салават җыр театры командалары арасында. Икенче тайм башланырга тора. Кадрлар һәм җырчылар командасы. Кстати, менә потенциаль яшьләр булса бу матчта, шулай бит. Алар бу бәйрәмнән үзләренә алып баручы фотограф, җырчы кайтып китә алалар. Кадрлар командасы, сез әзерме? Икенче таймны башларга. Молодцы. Шулай ук, мәсәлән, фото-видеоларын тапшырмаган фотографларны монда тота аласыз. Андыйлар да бар. Банкетта ясап була. Молодцы. Туп белән Инсаф Бәдретдинов хәзер идарә итә. Артка җибәрә. Ялалов. Илнар Ялалов. Безнең 11-нче номер кем анда, Ильяс? Карап карыйчы, 11-нче номер астында чыгыш ясый Динар Динар Шаймарданов. Шаймарданов. Яңа гына әле ул пәйда булды уенда. Һәм Фол, 11-нче номер. Руслан Хайруллин. Фарид Низамиевны сул аягы белән тибеп йыкты. Руслан үзе сулага егет, мин беләм, әйе. Фарид, замена кирәкмиме сиңа? Юк, Фарид шундый йөгерә башлады. Димәк, барысы да яхшы. Димәк, барысы да яхшы. Алайса, әтиең шалтыратачак хәзер. Сораячак хәлләреңне. Фарид белән барысы да яхшы дип җавап бирәчәкбез. Менә Руслан турында сөйли башлагач, әйтеп китик әле, Руслан Альберт Нурминскийга шәхси клиплар төшерүче егет. Аның YouTube'та ул төшергән видеоларның просмотрларын карасаң, анда 80-шәр, 90-шәр. Кайсы номер турында әйтәсез? 11-нче номер. 11-нче номер. Димәк, шундый танылган видеограф, шулаймы? Минем авылдаш, классташ. Сыйныфташ минем. Кенәр авылына беле. Кенәр авылы егете. Безнең якташ Орша районы егете. Шулай бит. Филус Кахиров топ белән. Фарид Низамиев. Фарид Низамиев ултадан керә һәм Фарид! Әле 1 минут элек кенә травма алып маташучы Фарид. Хәтерлисеңме? Теге беренче таймда Фарид башта Перекладинага тирде, аннан соң гол кертте. Монда да хәзер шундый кагыйдә көтелә, ләкин икенче тайм кызганыч булмады. Фарид әйдә, турыш. Перекладина коткарып калды Илдарны әлегә. Алмаз Даминов, Руслан Хайруллин пас изли. Равис Закиров пас. Нини комбинация хәзер Әйбәт уйныйлар. момент. Шәп комбинация бара. Боковой. Димәк, кадрлар командасы каядыр шулай ук шөгыльләнгән, шулай бит күренеп тора. Аларның контроль матчлары булды. Инсаф Бәдретдинов пас изли хәзер кая бирергә һәм фланг буенча керә. Бармы момент? Юк. Илнар Нургалиев. Һәм ул көтә пас кемгә бирергә дип. Әйе, монда атака сзади. Арттан һөҗүм ясады. Иптәшләр, бүгенге трансляцияны оештыра Адем Продакшн компаниясе. Әйдәгез аларга бер кул шоу балыйк әле. Адем Продакшн. Рәхмәт егетләргә. Кадрлар командасы һөҗүмдә, дуслар. Равис Закиров, Алмаз Даминов һәм момент. Нурсалиев алдылар. Егетләр, тамашачылар, сезгә уен ошыймы? Молодцы.
Сезнең булу монда бик мөһим. Момент айда! Фирус Кахиров. Афәрин! Капкачыга алкышлар. Илдар Якупов, ләкин икенче темп. Руслан туп каршысында калып, куткар алды. Хәтер һөҗүмнән. Димәк, Күкмара егетләре алышынды. Альмир Закиров Нур Салихны алыштырды. Кабаттан капкачы килеп кушыла уенга. Капкачының роле зур шул. Раян Садриев туп белән алып китә алырмы? Тупны бик авыр тоталар. Әйбәт момент! Комбинация. Карале ничек матур хәзер уен Һәм күрсәтәләр. матчта беренче тапкыр сары карта. Һәм беренче сары картаны ала Илнар Ялалов. Илнар Ялалов. Бик хәтер момент иде дөрестән. Егетләр сак уйный, кайдагыз? Бүгенге матч дусларча. Ну, Бер горчичник бар. кадрда мотор чыгачак. Буны замедленный кадрда карасаң, это идеальный фол. Альмир Закиров. Момент. Инсан Инсаф Бәдретдинов Бәдретдинов. сакта яхшы хәзер уйный. Фәрит Низамиев туп белән иде, ләкин Алмаз Заминов алып калды. Матч әле бар, 5 минуттан артык вакыт бар. Исәп 1-0. Исегезгә төшерәм. Бик хәтер пас. Әйбәт, Илдар Дмитриев. Алмаз Заминов коткарып калды. Фәрит әйдә үзе тибәчәк. Дубль. Синең фаразлавың чынга ашты. Әйе, һәм гол авторы. Автор башкаручы Фәрит Низамиев. Момент, әйбәт. Әлегә алып барышлар һәм җырчылар командасы яхшы уен күрсәтә. Нур Салих һөҗүмгә китте безнең. Афин. Радик бигрәк мотор итеп чыкты тупка име. Әйтерсең, ул гомер буе капкада уйнаган егет. Радикның шулай ук йылы бик уңышлы башланып китте. Ул Казан егетләре составына кирде. Әйдәгез, кул чабыйк әле аңа. Яшь башкаручы. Һәм автоматик рәвештә җырчылар футбол командасы составына да кергән. Әйе. Инсаф ерактан тибеп карады. 4 минут калып бара. Чираттагы уен журналистлар һәм Салават җыр театры әзерләнә. Шулай кызык уен булырга шап тора безнең. Фәрит Низамиев пас изли. Игорь Дмитриев. Минемчә, Кокорин бу формадагы егетләрне күреп канәгать калыр иде, шулай бит. Шәмәхәт истәге яңа форма җырчыларга бик килешә. Һөҗүм бара. Кадрлар командасы момент изли, момент юк. Ләкин бу бит беренче генә матч Элес. Әле командалар бер-берсен аңлый, күрә дигәндәй. Юк. Тыңлыйбыз. Хөкемдар нәрсә әйтә, егетләр барысы да күренә. Андый-мондый әле киләсе елга оештыручылар сүзенә ышансаң, VAR системасы эшли башлаячак. Әйе, бик теге спорный моментларны махсус кабинетка кирип караячаклар. Ләкин быел инде VAR юк. Ике хөкемдар, икесе дә безнең Рәсәй Федерациясы дәрәҗәсендәге хөкемдарлар. Әйе, VAR системасы юк, ләкин варит итүче Зөлфәт Зинуров бар диләр монда. Тамашачылар ягыннан да монда комментарийлар килеп ирешә. Без тыгыз элемтәдә торабыз. Һәрберсенең үз карашы бүгенге матчка һәм турнирга тулайым. Ул беләсезме, нәрсәдән шундый әңгәмә башлана? Әгәр дә уен күңелсезләнеп китсә, комментаторлар чит темалар турында сөйләшә башлый. Мәсәлән, бер көнне Италия чемпионаты матчында
комментатор дышырақ қойнатырға үйреткен еді. Бүгінгі матч қызық, есеп 2-0. Инсаф туп белән идарәйте карагыз, ничә уенчыны алып китә. Әйбәт момент һәм Раяз Фасихов та пас чыгара иде, ләкин капкачы өстенрәк булып чыкты. Ринас ойдайды, Алмаз Заминовка! Топның авторы 2-1. Алмаз Даминов. Ойын тамамланырға 1 минут вақыт қалды. Һәм интрига уянды матчта. Кадрлар командасы, айдагыз, сіздің әлігіне иңге қонатлар қойылды. Соңғы минут китте. Әлеге ойынның инде қызығырақ. Мен пас авторын айырып әйтер едім. Ринас Замалиев идеал пас берді біздің. Раяз Фасихов! Вот момент! Тупны кертте. Раяз! Фасихов! Әйбәт момент. Бұл әліге бик матур матч. Кадрлар командасы. Кадрлар командасы қызғаныш. Бик матур. Әйбәт Ринас Замалиев! Дуслар, иптәшләр, сәгать 11-дә булачак турнирның ачылу тантанасы. Менә монда Ильяс матч тәмамланғандағын әйтеп кетейік әлейме? Иң матур пасқа біздің бик популяр башқарушы бар Азат Абитов. Ол иң матур ассистентқа қозылық берешек. Қозылық? Спецприз, шын шығырдан қозылығы. Рахмет. Үзем ашаган кебек булдым. Һәм шуның белән матч тәмам. 3-1 исәбе белән жырчылар командасы җиңү яулады. Oyunның иң яхшы уенчысы Фәрит Низамиев. Әйдә Фәрит, шул хөрмәткә бер җыр. Сәламләү командаларны. Командалар рәхмәт әйтә бер-берсенә. Иптәшләр, 11-дә ачылу тантанасы, сәгать 2-дә бүген булачак гала матч. Гала матчта уйнаячак турнир микрофонның җыелма командасы һәм кунакка киләчәк министрлар кабинеты командасы. Нәкъ шулай. Әлегә комментаторлар алышына, микрофон каршына Фәнил Вакасов шақырылып кала. Рәхмәт. Комментаторлар алышына. Тек сразу икенче уен башлап җибәрик. Без вакыттан бераз гына артта калып барабыз. Икенче уен, турнирның икенче уенында журналистлар һәм Салават җыр театры командалар чыгыш ясый. Командалар рәхим итегез мәйданга. Аллага тапшырдык. Киттек әйдә. Приветствие команд. Командаларны сәламләү. Димәк, икенче уенда катнашалар журналистлар һәм Салават җыр театры командасы. Составлар белән таныштырып китәм.
Журналисттар командасының капитаны, ТНВ спорт редакциясы жетекшісі, комментатор Алмаз Гафиятов. 13 номер. Қапқада. Реальное время порталы журналисты Жәудәт Абдуллин. 10 номер. Рәзил Валиев, Ирек Майданы газетші журналы. Фәрит Салихов, 4 номер. Шахри Қозан газетші баш мұхарир орынбасары. 5 номер. Илья Тагиров, ТНВ һәм Ақбарс комментаторы. 92 номер. Рүзәл Ахмадиев, Шоян ТВ редакторы. Бұл тип состав. Жершілер Татар Салават жер театр командасы. Алардың бұл составында өзгеріштер бар. Қапқада былтырғы егет, Трубач Айдар Ғаязов. Соқта. Татарстанның отқазан артисті Данир Сабиров. Шолайық соқта Салават жыр театрының яқын досты, жыршы Зілфәт Фақырдинов, 12 номер. Шолайық биыл составқа яңа ойыншы істелді. Яков Емельянов исеміндегі культур үзәгінде эшләп келуші Сәлем фольклор ансамблі солисты. Бұл Крешин ансамблі, шоның солисты Эдуард Данилов, 10 номер. Былтырғы турнирның ең яқшы хыжумшысы, бомбардир деп танылған Ринас Фазли Ахмәтов биыл Салауат абай командасына кірді. Бұл енді турнирның ең кискен трансфер болды. Ол 11 номер білі ойнай. Шулай оқ Салауат жыр театр командасында хыжумшы 25 номер театрның яш артисті Рәзил Исмағилов. Командалар үшін әлі бұл бірінші матч. Ринас Фазли Ахматов топ білән. Һәм қапқада Жәудәт Абдуллин. Жәудәт Абдуллин турнир 5-ші тапқыр өткерлі. Шоның икісінде Жәудәт Абдуллин ең яқшы қапқашы деп танылды. Демек, журналисттарының қапқасында ойын топқа шондай легендар шәксілер бар. Тағын шылсында әйтіп осырға керек, журналисттар командасы турнир 5 тапқыр өткерілді. Журналисттар командасы шоның үшісінде финалда ойнады. Демек, соллы команда, рөш айтып әйтсәк, сыйғырны команда, алардың составлары енді бірнеше ел өзгермей. Алар хаман шул составта ойнайлар. Аларда бір-бірсін оңлау, яқшы дәрежеде. Топ білән Илья Тагиров, ләкин анда аңа сілкінерге артық ирек бермейлер. Былтыр турнирға Салауат жыр театр командасы келіп қошылды. Озған елалар эксперименталь состав білән шығыш жасағаннар еді. Биыл енді оларның составы шақты нық деп әйтер едім мен. Бұл ойын әлі шулай оқ қапқашылар дуэлі боларақта есте қалашақ. Чөнки екі қапқашы да, рөш айтып әйтсәң, в порядке. Айдар Ғаязов теге елны Салауат жыр театры командасын бір өзі диярлік тартты. Жәудәт Абдуллин турында енді мен әйтіп кеттім. Бек тегіз ойын бара. Алдағы матчлар көрсеткенше, ойынның бірінші таймы майданға иелену білән көбірек есте қала. Чөнки паркет шыма, бүтін кішінің де аяқ киімі бір түрлі түгіл. Шоған көрек көп ұшырақлар бар. Аяқ тайып, егітлер өздерінің ойынларын көрсет алмайлар. Биыл енді біздің бүтін командалар диярлік тигіз. Меңа қалса бұл бірден бір
турнир 5 жыл дәвамында. Хәтта мин оештыручыларның берсе буларак быелгы турнирда кайсы команда җиңү яулыйсын фаразлый да алмыйм хәтта. Ринат Сазихматов ойынны үзенә алырга тырышты. Оң якта ачык Данир Сабиров бар иде. Команданың тренеры легендар Тахир Гайнуллин командага 1 грамм сугыны сүзе кертмичә инструкциялар бирә. Тахир Гайнуллин ул гомер-гомергә югары әдәби телдә сөйләшү белән башкалардан аерылып торды. Тик мәгенә ул Салават Фатхетдинов шәкерте түгел бит инде. Рүзәл Әхмәдиев бер кешене күрмичә алга омтыла. Әхмәдиевлар гаиләсе бу турнирга бик каты әзерләнгән, икесе дә бик эпатажный. Рүзәл Әхмәдиев башына инде гламурный повязка бәйләп куйган. Рәдиф Әхмәдиевка игътибар иткән булсагыз, ул татуировкаларга күмгән кулын. Димәк, Әхмәдиевлар быел җитди әзерләнгәннәр турнирга. Абилы энеле, алар икесе ике команда өчен чыгыш ясый. Ой-ой-ой! Көтмәгән җирдән кискен момент һәм Айдар Гаязовның иң якын дусты штанга аңа ярдәмгә килә. Быелгы турнирның спонсорлары турында да әйтеп үтәргә кирәк. Быел безгә бик саллы спонсор килеп кушылды. Ул легендар Вамин Татарстан компаниясе. Вамин Татарстан компаниясе таныштыруга мохтаҗ түгел. Алар хәзер яңа сулыш белән яши башлыйлар. Яңа көч белән. Бу компанияның инде татар сәнгатенә, татар мәдәниятенә битараф булмавын, мәхәббәтен артистлар, җырчылар, сәнгать әһелләре елдан-ел тоеп килде моңарчы. Менә быел Вамин Татарстан турнир микрофонның генераль спонсоры. Шулай ук безнең даими партнерлар турында да әйтеп үтәргә кирәк. Ул инде 3 ел рәттән безгә ярдәм күрсәтүче Брассерия рестораны. Быел алар турнирдагы иң яхшы уенчыларга 5,000 меңлек сертификатлар әзерләделәр. Димәк, безнең турнир нәтиҗәсендә һәрбер позициядә иң яхшы уенчыларны ачыклау булачак. Һәм шуларга без статуэткалардан тыш партнерыбыз Брассерия рестораныннан 5000 сумлык сертификатлар бүләк итәчәкбез. Шулай ук быел безгә яңа партнер килеп өстәлде. Ул ВМ Строй компаниясе. Алар шәһәр читендә шәхси йортлар төзү белән шөгыльләнәләр. Бик танылган компания. Алар быел шулай ук турнирның партнерлары. Момент! Айдар Гаязов. Теге елгы шикелле үк капкада могҗизалар тудыра. Дуслар, шулай ук ВМ Строй компаниясының вәкиле безгә бүген кунакка киләчәк. Алар үзләренең номинацияларын ачыклап 3 бүләк әзерлиләр. Безнең җырчылар арасында шәхси йорт төзергә теләүчеләр булса,
Турнирда катнашучылар арасында шәхси йорт төзергә җыенучылар булса, ВМ Строй компаниясеннән бүген 3 сертификат бүләк ителәчәк. Берсе 150 меңгә, берсе 100 меңгә, берсе 50 меңгә сертификат ташлама. Ягъни сез ВМ Строй компаниясына мөрәҗәгать итсәгез, беренче тайм тамам, исәп 0-0. Ике команда тигез уен күрсәтә. Әлегә һөҗүмдә күбрәк журналистлар командасы, ләкин Салават җыр театры командасы шулай ук миңа калса Инде дуслар, безнең уен алга таба дәвам итә. Әлегә безнең тәнәфес һәм шушы тәнәфес вакытында Илфат Шаихов та безнең инде әкрен генә футбол уйнап алганнан соң безгә интервью бирергә булды әле. Илфат, ничек уен? Уен кызганнан кызга бара. Син үзең туп керттеңме әле? Мин әле үзем чыкмадым, мин как запастагы үземнең яшьтәзрәк бар бит инде. шулай турнирыбызның яңа партнеры Син безнең инде Карап торучы гына бака. Әлегә торучы гына. Аннан соң Тәртип салучы. киләчәктә уйнарга теләк бармы? сервис брокерских услуг Чыгып керергә барып кирәк булачак инде. Син ничек уйлыйсың? Сезнең команданың шанслары бармы? Салават безнең командасының шанслары бармы? Җиңеп чыгарга. Өметсез шайтанга була, шуңа күрә өмет гел була, Алла берсә, булыр дип калабыз өметләр. Уңышлар теләп калабыз, травмалар булмасын. Рахмәт. Бу бит кызык уен теге, ана сыйыр өчен уйнамыйбыз теге, җиңәбез дип просто какой-то дружеский команда, теге дружеский уен инде бу шуңа. Бу гармонда уйнансың инде. Шулай. Уңышлар. Күңелле, матур кайфлар булырга тиеш. Рәхмәт. Дуслар, без уен алга таба дәвам иттерәбез. Мәгълүмати партнерларыбыз үзгәрешсез калды. Татар радиосы һәм ТНВ компаниясе. Турнир Татарстан Республикасының спорт министрлыгы канат астында үткәрелә. Шулай ук безгә быел яңа партнерлар да өстәлде. Ул Татарстан Республикасы президенты каршында эшләп килүче мәдәниятне үстерүгә ярдәм итү фонды. Аның башкарма директоры Нурия Миннахматовнаны без шулай ук турнирда бүген кунак итеп көтәбез. Быел турнирда попечительләр советы балыкка килде. Ул советка 4 кеше керде. Попечительләр советы җитәкчесе итеп без Татарстанның, Башкортстанның халык артисты Салават Фатхетдиновны тәкъдим иттек. Шулай ук попечительләр советына Татарстан Республикасының атказанган артистлары Раяз Фасихов белән Филюс Кахиров керде. Без инде алга таба попечительләр советы киңәер, зурайыр дип өметләнәбез. Турнирны оештырырга ярдәм итүчеләр булса, турнирны оештырырга ярдәм итүчеләр булса, попечительләр советына рәхим итегез. Менә мин әйткән кешеләр, алар быелгы турнирны оештыруга үзләреннән бик зур өлеш кертүчеләр. Шуңа күрә аларны аерым әйтеп, аларга көчле алкышлар бүләк итербез әле. Әйткәнемчә, журналистлар күбрәк һөҗүмдә, Салават җыр театры батырларча аларга каршы тора. Ләкин Салават җыр театры командасы алар контр һөҗүмдә бик хәтәр дип уйлыйм мин. Туп белән Данир Сабиров, әз генә аяклар Данирны тыңлап бетермәде. Алай булырга тиеш түгел иде. Чөнки Данир Сабиров фристайл, фристайл, түрләбию, локо фристайл белән шөгыльләнә. Сез аның инстаграмын күрсәгез, ул туп белән әллә нәрсәләр кыландыра. Алып Салават җыр театры командасында яңа уенчы барлыкка килде, 7-нче номер. Театрның яшь җырчысы
Фәнил Галиуллин. Фәнил Галиуллиннің бір хитовый жыры бар аның. Аңа клип та төшергән, ол Салават жыр театрында солист болып эшли. Журналистлар командасы әлегә шул состав белән чыгыш ясыйлар, ләкин аларның запас уенчылары белән дә таныштырып бетерә кирәктер дип уйлыйм. Былтыр җәрәхәт алу сәбәпле ул турнирда катнашмаган иде. Быел сафта ТНВ һәм Болгар радиосы комментаторы, узган елгы турнирның корреспонденты Нияз Рахман. Номер 3. Оның яншәсендә басып тора ТНВ хәбәрләр корреспонденты, комментатор Салават Мөхәммәдуллин. 9 номер. Бу журналистларның алмаш уенчылары. Салават жыр театры командасының капитанын әйтергән ұтқанмын. Ой, нинди моменто! Ринас Фазли Ахматовка Фәнил Галиуллин қымашаулады. Салават жыр театрының капитаны. Баяншы. Салават Фатхадиновның баяншысы. Татарстанның атқазанған артисті. Ильфат Шайхов, 9 номер. Ильфат Шайхов быел 2 командада уйный аладыр. Һәм ул шулай теләгән иде дә. Гармончылар командасына да кирергә теләгән иде, ләкин служба зовет. Салават абый командасы, Салават абый аны үзенең командасының капитаны итеп билгеләде. Салават абыйга килгәндә ул турнирга тиздән килеп җитәчәк. Аның бүген улы Рөстәм Усадыда ярышта катнаша. Әгәр дә Рөстәм 4 заездны җиңсә, мин тынычланып сразу турнирга килеп җитәм дип әйтте Салават абый. Салават абый шулай ук быел шәхси бүләкләр дә әзерләде. Без һәрбер уенның иң яхшы уенчысын тикмәгә генә. Опа! Эдуард Данилов. Подкат. Радиф, Рәүзәл Әхмәдиев. Пышмактан тибу. Угловой. Һәрбер уенның иң яхшы уенчысына Салават Фатхадинов шәхси бүләк тапшырачак. Шулай ук турнирның иң яшь һәм иң өлкән уенчысына Салават абыйдан шәхси бүләк булачак. Иң яхшы голевой паска Азат Абитовтан 5 таяк. Азат Абитовтан 5 таяк. Казылык, шыгырдан казылыгы. Шулай ук иң яхшы сейфка, вратарларның иң яхшы сейфына безнең былтыргы генераль спонсор .точка компаниясыннан шулай ук бүләкләр булачак. Менә быел шундый бүләкләр бик саллы. Шуңа күрә хөрмәтле уенчылар, тенеп сорыйбыз, турнир ахырына хәтле. Ай-ай-ай! Ринас Фазли Ахматов уенны үз өстенә ала. Кайбер вакытта мен аңа күреп бетерергә кирәк Эдуард Даниловны. Егетләр даими рәвештә бергә уйныйлар. Ринас Фазли Ахматов, Эдуард Данилов та шәхси безнең белән тренировкаларга йөриләр. Бер-берсен яхшы аңлыйлар. Салават Мөхәммәдуллин, Салават Мөхәммәдуллин алмаш кирәк түгел ди. Менә шундый хәлләр, дуслар. Алдагы комментаторлар инде сәгать 11-дә ачылу тантанасы була дип әйттеләр.
Безнең инде һәр вакыттагыча турнир бераз ул сузылып бара. Шуңа моннан соң тагын бер уен була. Шуннан соң инде безнең ачылу тантанасы булачак. Командалар матур формаларын киеп, мәйданга басып, ачылу тантанасы ясыйбыз. Шуннан соң бөтенебез бергә җыелып фотога төшәбез. Һәм шуннан соң һәрбер команда үзе дә фотобаннер янында фотога төшеп чыга. Ул вакытта турнирның катнашучыларыннан без бер концерт номеры көтәбез. Менә шулай итеп сөйли-сөйли уенның сәгатьләре барганын сизми дә калганбыз. Инде баксаң, бу уен бетәргә ай-ай-ай, бар бер генә минут вакыт калган. Исәп ачылмый. Ачылмаган әле. Салават Мөхәммәдуллин топ белән. Топ тәгәри, егетләр, сөйләштек бит. Тәгәрәгән топка тибергә ярамый. Туктатыгыз. Менә Салават шикелле бик матур итеп, бер кулың белән тотып тур, Салават. Пас судьяга булды. Судья да яшелдән Салават әзгенә бутап җибәрде. Фәнил Галиуллин, Ринас Эдуард, булыш Эдуард. Нинди пас һәм ай-ай-ай! Әле генә Җәүдәт Абдуллин нишләп 2 тапкыр турнирның иң яхшы капкачысы булганын исбат итте. Хөрмәтле кунаклар, уен тамам. Сәламлибез, китмибез, мәйданнан сәламләү. Приветствие. This is the rhythm of the night. Исәп 0-0. Ике команда да бер-берсенә гол кертә алмады. Шулай итеп, алар икесе дә турнирның финал өлешенә чыгу шансларын саклап калдылар. Дуслар, кемнәрнең хәлләре бетеп китә, безнең табиб бар турнирда, ул Флёр апа. Флёр апа, сезне күрдем дә, сәлам бирәм. Флёр апа табиб. Киләсе уен Татар радиосы командасы һәм Кәрим Тинчурин театры командасы. Былтыргы кебек үк Кәрим Тинчурин театры командасы өчен җан атырга Кәрим Тинчурин театрының директоры килгән. Фәнис абый Мөсәгыйтов. Кышталкышлар бүләк итегән аңа. This is the rhythm of the night. Әйдәгез егетләр, башлыйбыз. Вакыт бара. Уенны башлап җибәрәбез, судьялар әзер булса. This is the rhythm of the night. Анда килик. Oh yeah. This is the rhythm. Oh yeah. This is the rhythm. Oh yeah. No son ni Reebok ni Sonai. Sin estilista luzco fly. La Rosalía me dice que luzco guay. No te lo niego porque yo sé lo que... Хөрмәтле тамашачылар, көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Мәйданда Татар радиосы һәм Кәрим Тинчурин театры командалары. Рәхим итегез. Командаларны сәламләү. Егетләр, күрешү уен беткәч. Мин беләм, сез күрешергә ярата торган егетләр. Уен беткәч, күрешерсез.
Справкаларыңызды сұрап тұрмадық енді. Шәт ауыртмайсыздар. Демек, составлар білен таныштырып башлайық. Татар радиосы командасы капитаны, тапшырулар директоры, Уян Татар, тапшыру алып башчысы Рамил Шәрәфиев. 19 номер. Hücumda şulay oynayırlar. Tatar Radyosu'nun Мәңгі яш диджейі 10 номер Илнар Сәйінов. 7 номер астында. Әлі бұйыл ғына Татар Радиосына келіп қосылған яш диджей, Яңа Йылдыз проекті финалисті, Томшы білән Самар якларынан Ислам Калимуллин. Ислам Калимуллин узган елны Бұлғар радиосы командасы үшін ойнаған еді. Бұйыл ол конкурентлар составына көшкен. Демек, Бұлғар радиосы составында әлегіп қалмаған. Соқта ойнайлар. Радионың оқсақалларының бірсі Ленар Ғиләжев. Һәм біздің турнирымызда бірден бір ижади болмаған кіші. Біз аңа рұқсат еттік ойнарға, үшінки ол енді турнир башланғаннан берлі Татар радиосы составында шығыш жасый. Башта Татар радиосында егітлер бек көп түгіл еді. Татарский халық, күрәшші, Татар радиосының яқшы дұсты Илшат Гарипов. Татар радиосы хücumda. Татар радиосының қопқашысы бұйыл Байбулат армия софларына кетті. Оңа Алмашқа келді. ТМТV, шулай Татар радиосы білен алар бір структура. ТМТV каналының олып барушысы жыршы Илсур Шәрипжанов. Міне әлігіне есімінде айттым һәм ол шондай матур сейф башқарды. Татар радиосының составының олмашшылары білен де танышып кетік әлі. Татар радиосының легендасы Уян Татар тапшыру алып барушысы Зülfət Зинуров. Номер 33. Кім ішіндір 33, кім ішіндір зызы. Шулай оқ бұйыл радио софларына қабаттан әйленіп қайтты. Ол енді қайсығына командада ойнап шықмады. Алып барушыларда да, радио легендаларда да. Ильяс Ғазизов. Номер 3. Қазір Кәрим Тинчурин театрында танышабыз. Олардың составында өзгеріштер жоқ. Былтырғы состав диярлік. Команданың капитаны 4 номер астында ойнаушы. Бүгінгі турнирда ең матур прическалар деген номинацияда қатнашушы Салауат Хабибуллин. Команданың легендасы Татарстанның отқазанған артисті 8 номер астында Алмаз Фатхуллин. Шулай оқ әлігі команданың ойнаушы тренері, играющий тренер номер 2 Татарстанның отқазанған артисті Харис Абый Хыснетдинов. Составта әліге оның малайы ойны егеті. Ол Айнур Хыснетдинов. Кәрим Тинчурин театрында инженер. Мына ол турнирдің ең ұзын ойыншыларының бірісі. Айнур, номерін көрсетелі, номер. 7 номер. Мына қазір топ білен бара Шәмсиев Алмаз. Театрның художнигі һәм фотографы. Номер 6. Һәм 5 номер
радио Кәрим Тинчурин театрында бүтін радиотехник үшін жауап беруші Руслан Әфәнді Илматов. 5-ші номер. Ой-ой-ой! Нинди момент! Тота радиосының хыжумшысы Илнар Хусайнов 1-ші голны кірді. Алқышларыңыз қоя! Ана повтор! Экранда қабатлау бар. Экраннан қабатлауны қарай аласыз. Кәрим Тинчурин театры командасы тағын бір ойыншысы білән таныштырып кетесіміз келе. Ол әлігі Айнур Хысындинов включился деп атала бұл. Ғафу етіңіз достар. Мен Кәрим Тинчурин театрының қапқашысы білән таныштырған қамын. Ол былтырғы қапқашы, өзгеріштер жоқ. Радионың ай-ай-ай! Илнар Хусайнов 2-ші голны кірді. Кәрим Тинчурин командасының қопқашысы Денис Ахметшин бұл хыжымны тоқтатып қала алмады. Кәрим Тинчурин командасында замена 3-ші номер. Үшінші номерсында мәйдан шықты театрның артисті Илнур Байназаров. Міне шындай ойын бара. Біз енді мен әлігіне 2 гол кірткен. Опа! Кәрим Тинчурин театры. Ол бір уақытта да берішмей. Узған ел олар Тамашашылар командасына 2-0 жеңіліп барған жерден 3-ші орын үшін ойында 3-2 есебі білән жеңу ойладылар. Шоған көрі Кәрим Тинчурин театры ол крепкий орешек. Узған елғы турнирның бронза медаль иелері. Ләкин көргенігізше бұйыл Тота радиосы командасы үскен Тота радиосы командасы. 2 гол кірткен Илнар Хусайнов турында айтып кетесім келі. Илнар енді көптен біздің сафларға келіп қошылды. Біздің бір футбол ойнай баштаған уақытта әлі ол Тота радиосында эшләмейді. Аңа 18 яш иде. Қазір Илнарға енді 23 яш. Һәм менә аның қазір как раз башланып китә шундый яш. 23 яш. Шундый возраст башланып китә. Ул инде интеллект бойынша, футбол интеллекті бойынша үсә. Менә біз аның белән гел уйнайбыз. Һәм мин аны сизеп торам. Илнар Хусайнов быелгы турнирда үзен күрсәтер дип уйлыйм, һәм ул инде үзен күрсәтә дә башлады. 2 гол кертте Тинчурин командасына. Тота радиосында замена, алмаш. Мәйданға капитан Рамил Шарафиев әйләнеп қайтты. Ай-ай-ай, Айнур Хыснетдинов. Біз енді шулай достар, Тота радиосында алмашқа шықты Ильяс Газизов, 3-ші номер. Мен енді узған елғы темаларында біраз яқтыртып кетірмен. Менә бұйыл шондай қызықлы ситуация келіп шықты. Узған елда Тота радиосы білән Кәрим Тинчурин командасы бір группадайы. Шулай ук оларның группасында жыршылар командасы иде. Бұйыл жыршылар командасы да шушы группада. Ләкин оларға бұйыл яңа команда үстелді. Узған елны бұл группада олып барушылар командасы иде. Бұйыл оларға үстелді кадрлар командасы. Біз бірінші ойынны көрдік инде. 2-1 есебі белән жыршылар командасы жеңу яулады. Менә бұл группа почти былтырғы шикелле группа. Илнар Хусайнов бара, топ белән Рамил Шарафиевка бирә.
Ләкин егетләр аяк шуа. Мында инде фол булырга тиеш түгел, ләкин Салаватның аягы шуып китте. Рамиш Рафиевка бераз гына эләкте. Күп очракта менә егетләр туктап кала алмыйлар. Бу очракта инде әзрәк ярдәм итәргә мөмкин. Берәр нинди баллы су аяк киеменә сөртү. Кемнең аяк киеме бик каты тоя? Мин тәкъдим итер идем берәр нинди Pepsi Cola сөртеп карарга аякка. Ул 1-2 минут сезгә әйбәтләп уйнарга мөмкинлек бирер. Яки суга шикәр булгатып, шуңа аяк киемен җүштәтергә була. Кемнәрнең аяклары тоя? Ой, Ленар Гыйләшев нинди пас бирде көндәшләргә, ләкин Алмаз Шәмсиев бераз гына ашыкты. Әгәр дә ул Айнур Хөснетдиновны эзләгән булса, беренче тайм тамам, командалар бик матур уен күрсәтә, нәтиҗәле уен, аларга бер кул чабып алдык әле. Молодцы егетләр. Безнең тамашачыларда күренә башлаган, әле алар алга таба тагын да күбәер. Бөтен спорт һәм сәнгать сөючеләрне сәламлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Браво. Тинчурин театры, Татар радиосы, икенче тайм. Командалар скамейкалар белән алышыгыз. Тинчурин командасына Алмаз Шәмсиев. Икенче тайм башланып китте. Күргәнегезчә, дуслар, турнирда исәп кенә түгел, фолларда саналып бара, фолларда. Әгәр дә бер тайм ишендә команда 5 фол алса, пенальти билгеләнә, пенальти. Эзлә. Икенче линия, ничә булышмыйсыз? Татар радиосының тактикасы бераз чамалалар. 2 һөҗүмче һәм 3 сакчы белән уйныйлар. Бу турнирда шулайрак. Ана Исламны эзлә. Ай. Истән караган вакытта тамашачыларга инде уенның схемасы бераз аңлашыладыр. Уенчылар күбрәк 2 сакчы белән уйныйлар. Уртада бер уенны алып баручы була. Бу очракта менә Айнур Хөснетдинов. Аңа каршы тора, шулай ук Татар радиосының командасында уртада уен алып баручы Илнар Хөсәйнов. Уртадагы уенчыны эзлиләр. Әйбәт комбинация барырга мөмкин. Әйбәт. Илнар Хөсәйнов әз генә Ислам Кәлимуллинга чыгара алмыйча калды. Комбинация үзе бик матур иде. Әйткәнемчә, менә егетләр бигрәк тә Татар радиосы, алар стабиль рәвештә футбол уйныйлар. Зөлфәтзинуров. Ай, нинди алым күрсәтте. Әгәр дә Айнур Хөсәйнов киткән булса, анда инде бик кискен момент булган булыр иде. Ләкин Зөлфәтзинуров үзенең тәҗрибәсе белән бу һөҗүмне туктатып калды. Тинчурин командасының иң төп һөҗүмчесе Айнур Хөснетдинов. Исәпне тигезләү хыялы белән яна.
Ой, bir kişiler şanmadı. Topla ona kadar barıp жетесine. Şangan bulsalar mı ya kalsa? Şimdi reaksiya işlerge bulur idi. Mana bunday variant bulurga mümkün. Eğer de вратарь. O nindi pas elegantный biri Zülfet Zinurov. Lakin andi pas Zülfet шығыр деп Zülfet'ten bir kişi de şolay ышанмады. Zülfet ol Tatar estradasындағы ең элегант шансонье. Eneser bulga mümkün. Mana 2-1 шығалар. Lakin Рамил Шарафиев нишләптер югалып калды. Бу аңа хас түгел. Рамил гомман югалып кала торган кеше түгел ул. Тикмәген алып барышы булып эшләми, ләкин аяклары бераз тыңлап бетермәде. Күрәсең ул кичә мәҗлес алып барган. Мәҗлестә бик каты бийгән. Без барыбыз да кичә мәҗлесләр алып бардык, ләкин биемәскә тырыштык. Чөнки бүген футбол уйнысы бар иде. Рамилнең күрәсең түзеп тора алмаган бийгән. Менә тагын бер момент. Ләкин анда һөҗүмчеләр күп, сакчылар күп, дөресрәге. Рамил изләде Илнарны, ләкин изләп таба алмады. Дуслар, татарча футболны комментарийлау ул бик җиңел эш түгел. Чөнки бездә татарда футбол терминнары бик киң таралмаган. Ona Ilmatov Ruslan ничек итеп шуып китте. Катокка килгән шикелле. Монда Хөсәйновның кыңына аягы таймый ахырсы. Бүтәннәр шуалар. Хөсәйнов Илнар шумый. Ни өчен шумый? Чөнки шуа белми. Ой, нинди финтлар ясый. Айнур Хөснетдинов, но технарь. Күренеп тора, Харис абый үзе ясаган. Только бу әнисенә шаган бугай, бик озын. Салават Хабибуллин, Алмаз Шәмсиев. Ләкин анда кушылды, килеп кысылды Ильяс Габделгазизов. Ислам Калимуллин атакует по флангу. Зөлфәт Зинуров несли. Ләкин қап сақта кім ойнайды ойлайсыз? Анда ойны Алмаз абый Фатхуллин. Татарча әйтеп әйткәндә, кстати, узган елгы турнирның иң яхшы сакчысы дип танылган иде Кәрим Тинчурин театрыннан Закиров Зөлфәт. Ләкин бүген нишләптер Закиров Зөлфәт күренми. Закиров Зөлфәтнең бүген репетиция икән, кызганычка каршы. Узган елы беренче тапкыр катнашты һәм беренче тапкыр, нинди момент! Бик хәтәр момент. Зөлфәт Закиров узган ел беренче тапкыр катнашты һәм сходу турнирның иң яхшы уенчысы дип танылды. Ой. Нишләдең син бүген? Дуслар, быел турнирда катнашырга теләүчеләр шактый иде. Безгә инде районнардан да язалар. Менә мин Теләче газетасында эшлим, мин журналист, мине турнирда катнаштыра алмассым икән дип. Шулай ук безгә язалар. Менә мин Питрәч районында туйлар алып барам. Клубта эшлим. Безне турнирда катнаштыра алмассым икән дип. Без инде бөтен кешене дә катнаштырмыйбыз. Бары тик танылган кешеләрне генә. Кемнәрне тамашачылар белә, кемнәрнең йөзләре һәр даим телевизордан күренеп тора, кемнәрнең исемнәре бар, кемнәрне Яхшы Азат Әбитов футболчы, кызганыч инде Азат безнең беренче ел туршы биргәндә катнаша алмый. Ничек синең кәефләр, травмалар турында башлар? Әйбәт, мин быел операция ясаттым. Киләсе елга Алла бирсә өметләнәм шушы турнирда катнашырга. Вот хәзер менә карап торам, кемнәр ничек уйный, киләсе елга тәҗрибә җыям. Сиңа бармы тәкъдим? Син бит ойнаган кеше безнең белән. Азат әйдә безнең командага киләле, бәлки син сол турында Yok, men
жыршылар көбірек. Фәрид Низами сен жетмесең де. Мен енді нық приятно. Вот, вәгда иттім десем ялғыш болайын. Вәгда итмедім. Мен айттым, келесі жылға тырышам дедім. Алла Кімдер фаворитлар Озат? Фаворитлар. Мен енді әлбәтте жыршылар үшін жанатам. Фаворитларны әйте алмайым. Бәлки албаршылардыр. Әміне темный лошадка теге олғы шикелле, міне Карим Тинчурин театры деп олайым. Рахмет Озат, фикірлері үшін оңышлар. Рахмет. Футбол берем білен. Рахмет. Кеше ласын күтіп қаламыз. Рахмет. Оңышлар. Ойыныбыз шылтықлы көңілі бара, оннан көзін алып болмай, әйінді бақсаң, ойын бітерге бары тек минут ярым вақыт қалған екен. Тинчурин командасы есепіне тегізі алыр ма? Әлі әйінді Татар радиосы командасаларыны контр хыжумда тұтып, тағын біріне кіртірме. Бірнеше минутта мұны білербіз. Ай-ай-ай, егітлер заменағысына тезірек ясағыз. Алай сәбет. Матур пас һәм, ай-ай-ай, летучий татарин Алмаз Фатхуллин топқа барып жете алмады. Ой-ой-ой, мында енді Карим Тинчурин командасының әрбір атаксы Хәтер, Хусайнов ізли, Рамилне, һәм, гол! Денис Ахметшин өзі кіртті. Голдың авторы Ильяс Азизов. Салават Хабибуллин ортадан. Достар, есіңізге түсірем, командалар бұл ойыннан соң турнирның рәсми ашылу тантанасы бола. Шоңа көре матур формаларыңызны киіп, мәйданға шығырға әзір болыңыз. Ашылу тантанасынан соң, достар, ойын тамам, ішке бір белән Татар радиосы командасы жеңу яулады. Командаларны сәлемләу, Айнур китмәгез, командаларны сәлемләгез. Ашылу тантанасынан соң гармончылар командасы белән Салават театры командасы уйнаячак. Нишек? Бірінші ойын. Әйбәт, дулқынландырайын біраз ғана, ләкин кілемге шыққаш өзіне көре. Футбол қырына шыққаш ұнтылабыз. Сен бұйыл ауырлық көбірек шекерлі. Міне, шеттен қарап тұрғанда. Ну, бейт, шеклеулер көбейді, карантин өйді. Қар кішіде барың, ошан көре кірінлеп киметеміз. Фаворитлар кімдер сеніңше? Менімше, біз Татар радиосы. Оңышлар. Рахмат. Фото олып келерге ярдәм ете алмассыз мекен? Ойыншылар командасы тілек білдірі. Командасына қойнар сәлем. Егетлер, сіз енді елда фаворитлар. Фәрин, нешік бұл ел әзірліктер болды мұсыны? Шонан башлайық әлі. Турнир микрофонға. Әзірлігі біз бір ел елек болғандар енді. Бір ел елек. Шолық турнир микрофонда. Сіз бет елда әзірленейдіңіз турнир алдынан. Бұл ел болмады мұны яндай? Болмады. Кім ғайыплы мұңа? Қышқы бәйрәмлер. Өзіміз. Ойын бойынша нешік? Қызу, яқшы. Бек әйбәт. Фаворитлар кімді? Кімді нешік ойлайсыз мұны? Бар ма? Шондай мұны ашылып тұра тұрған, яқшырақ ойын тұрған командалар? Барушылар Шепский. Ойнайлар. Ансын көрдім. Сіз алып барушыларын тегелін жеңдіңіз? Солай ма?
Быйыл да егетләр сезгә уңышлар. Әйдәгез әле теге башы чөрәс түгел, шуңа күрә турнир башлыгына беренче уен булды әле. Шуңа күрә уңышлар сезгә. Давай, рахмат сезгә дә уңышлар. Рахмат. Ура! Әйдәгез былай айтабыз. Хәзер һәрбер команда килеп, менә шушында баннер янына басып фотога төшә. Фотограф. Бу үзегезгә портфолиога матур итеп басыгыз футболистлар кебек. Кемнәрдер алгарак утырсын, кемнәрдер алга тизгән сәнәсен былай. Топ кая, топ. Игровой топ бар, мотор. Кая китте топ? Бу иске топ, былтыргы. Яңа топ кая, яңа. Кем алды яңа топны? Ирак китмәгез егетләр, монда гына басыгыз. Хәбир тезелеп була, бүтәнегез общий төшәбез аннары. Бүтән шичә беткәч. Егетләр, кая соң яңа топ? Неужели бер кеше дә белми топның кая икәнен? Яңа топ. Белә уйныйбыз соң, нәрсә белә уйныйбыз? Кая типтегез аны? Ай, һәрбер команда. Все, рәхмәт егетләр, ирак китмәгез, хәзер общий төшәбез. Җырчылар. Җырчылар, әйдәгез. Җырчылар әзер түгел, Салават җыр театры. Әйдә, Тота радиосы. Все, тормоз итмәгез, тиз генә. Җырчылар. Осқа тагын бер кеше кирәк, осқа. Салават җыр театры. Командалар, ирак китмәгез, общий. Данир Сабиров шақырды. Әйдә, менә тиз генә. Кәрим Тинчурин командасы белән Тота радиосы командасында арасындагы уенның иң яхшы уенчысы Илнар Хөсәйнов. Үзе сорап алды. Алып баручылар.
Әйдәгіз, қазір общий фото, общий. Бүтінігіз келігіз мұнда, әйді. Яттыңыз, басыңыз, шүгерегіз. Стоп, Кәрим Тичурин түшмәген, ғафу етіңіз. Ей, журналистлар, еліштіңіз ме? Вот әлі, тағын 2 команда бар екен. Журналистлар. Тагиров, әйдә тизрәк. Общий фотографияда ұзынырақлар артқа бассын, еме? Ұзынырақлар. Кімдер ұзын? Рәзил Камалов, мәселен. Салават Хабибуллин, Айнур Хиснетдинов, Айнур Муратов, Зефет Галимзянов, команда Ильяс Газизов, ұзынырақлар. Все, давайте общий фото, общий. Бітіріміз шында. Йотабыз, басабыз, секірәбіз. Әйдәйдә, шында, валимся. Фотоға түшәбіз. Әйдә, қысылайық әлі біраз, қысылайық бір-бірімізге. Тағы, яқынырақ келегіз. Егіндер, шындағына қолыңыз әлі, шындағына қолыңыз. Біздің қол тұрыңыз әлі, пожалуйста. Бір гіне момент. Ойында официальный открытие болмады бұл, не официальный открытие. Біздің спонсорлар, партнерлар, олардың вакиллері ябылу тантанасына. Менің бір гіне сұрау бар. ВМ Строй компаниясы вакилі келмеді ме екен, Илшат әфәнді? ВМ Строй. Демек соңырақ келе. Все, бик зор рахмет, давам етеміз турнирны. Баннерны, егітлер, көшірек енді. Кім жауап қойды соған шолда? Достар, қазір тәқдим етем комментаторны алыштырырға. Кімнің
ең яхшы комментатор номинациясында үзен сынап карыйсы килә. Рәхим итегез, микрофонны бирәм. Ең яхшы комментатор. Син комментируй итәме дин, бер икенче кеше. Да, чтоб хотя бы кандидатлар булсын безнең, бер кичә. Да, начинаем. Так, мин тәкъдим итәм микрофонны биргә Рәдиф Әхмәдиевка. Комментатор итеп чакырабыз сезне. Составлар монда, бөтенесе язылган. Калганы импровизация синнән. Беләм, син бүген иртәнге 7-дә генә кайттың өйгә. Давайте тандем. Хәзинур Файзуллин һәм Рәдиф Әхмәдиев. Комментаторлар. Инде уенны карарга гына килгән идек. Комментер итәбез. Инде хөрмәтле җанатарлар, әйдәгез үзегезнең командалар өчен әзрәк алкышлап алсак, кулчап алсак, аларга әзрәк дәрт өстәсәгез, башка нәрсә кирәкми. Болат Хисматов сүгенмичә нәрсәдер әйтте. Командасы белән молодцы. Беләм бу командаларны. Бу яхшы командалар булар. Командалар әле генә тиз генә бер-берсен сәламләп алдылар. Әлегә инде коронавирус дип бер-берсе белән ерактан гына сүз белән генә, караш белән генә сәламләү дәвам итә. Һәм инде командалар хәзер үз төп составларын билгеләп, әлегә очраша Салават җыр театры командасы һәм гармончылар командасы. Алкышлар белән каршы алабыз командаларны. Безнең инде гармончылар командасының составы: беренче Илназ Дудкин, икенче Адель Җәләлиев, өченче Айнур Моратов, дүртенче номер астында Илнур Ганиев, бишенче номер астында Айрат Хайруллин, алтынчы номер астында Разил Камалов. Ойын башланды. Бітті, ярты гына команда бар. Айрым монда инде кыз жанатарлар булса, сезнең өчен әйтәбез. Оу! Нишиләр монда, карагыз әле, Салават җыр театры нормально киттеләр. Кызлар өчен әйтеп китәс килә, ак төстәге футболкаларда Салават җыр театры. Әлегә Эдуард туп белән 10-нчы номер астында тупны югалтты. Һәм инде гармончылар командасы тиз генә штангага тидерделәр. Бик әйбәт һөҗүм дәвам итә. Әлегә Ринас тупны контрольдә тота, идарә итә. Һәм инде Данир сул фланг буенча 8-нчы номер астында әлегә тупны югалтты. Ого! Өмет бар. Газино шуны әйтәс килә, уенның темпы бик әйбәт. Җәһәт тиз уйныйлар, тиз югалталар, һәм инде тиз һөҗүмгә күчәләр. Эдуард Данилов ул инде сакта. Данир Сабиров финтлар белән сизелеп тора, әзерлек көчле егетләрнең. Әлегә 11-нчы номер астында Ринас тиз генә үзе генә дриблинг ясарга тырышты, әмма ике сакчыны үткәннән соң үз-үзен алдап калдырды. Буларның Салават җыр театрының тренеры Тоха Сабыр. Легендар Тоха. Әлегә Сабыр тыныч кына тора басып. Хөрмәтле дуслар, әле генә кул шау басагыз да була. Ринас айрым алкышларга ие 1-0 исәбе белән Салават театры алга китте. Арагыз әле нәрсә эшлиләр? Пас белән чыктылар.
Әлеге Салават театр командасының барлық hüjümleri сол фланг бойынша devam ете. Охрана. Фәрит Низамиевны шығарып тұрағыз әлі, Құмашаулы ел. Шулай тұрып, қазір енді hüjümні башлап жібере Салават командасы. Айдар топны тезгіне ойынға кіртті. Әлеге 7-ші номер астында Ого. гармоншылар командасы. Қарағыз әлі нешік? Кім бұл? Фази Ахматов. Ринас активлашты. Әгер де бірінші ойын білен шағыштырғанда, қазір енді айрошы өз-өзіне ұшанып, өз кішілерін шамалап, hüjümге шаба. Риназдан второе дыхание ашылды. Воп! Ого, Данир Сабиров дүмбілтті. Это же тот самый Данир Сабиров, который хромает на правую ногу. Хайруллин молодец, ол қоплады. Айрат Хайруллин қоплап қалды. Өз тәні білен. Гармоншылар командасының сақшысына іш бар. Әлеге майданшықның ортасында кейрінкі ойын бара. Данир Сабиров 8-ші номер осында. Тезгіне Данир алышына. Ифаш шықты. Данир Сабиров әзірек yol итіп ала. Шынан да енді күшілеріні пиккегіне әрәмейтерге ярамай. Қатырлим Адель Жәлиев әлек қопқадайды, қазір өзі ойнай. Эдуард Данилов. Эдуард бек әйбәт еттіріп күні. О, Риназ, но! Ана Булат Хисматов Фадиезға лекті Булат Хисматовна. Эдуардқа ихтибар еткенде 10-ші номер астында Эдуард ұлда болса енді бек әйбәт еттіріп кішілерінің башқа ойыншыларының хаталары білән қолланып, тезгіне hüjümге көше. Эдуард башлап жібері. Ага, бек матур. Яқшы тактика білән ойнай Салават жыр театры. Менә бұл вақытна етке бұла, менә мұнда мен бұлырға тейіш едім deyip. Қызғанышқа қаршы әліге hüjümші болмады ол орында. Есеп әліге 1-0 Салават театр командасы жеңіп бара. Ильфат алға жіберді тек. Тек қаядыр кетті. Ихтибар еткен болсаң, Салават театр командасының бүтін составы аяқ үстінде. Вау! Бек әйбәт. Мұнда Айрат Хайруллин яқшы сақылы. Ринас әзгіне Мари яқларына кетті топ. Кейрінкі ойын бара майданшықтың ортасында. Әліге Данир Сабиров оң аяғын тұтып тұра, демек травма болуы мүмкін. Ғұмын алғанда Салават театры командасының барлық составы да аяқ үстінде. Әліге есеп өзгермеді 1-0. 3 минуттан артық уақыт бар, бірінші тайм дәуам ете. Зульфат Фахриддин соқшыдан Бек Батур. Газинор әлігіне көрдің бі? Волейбол. Ильфат Шайхов Афарин. Ринасқа айталар, зачем ходишь пешком? Закажи такси быстрее, обратно. О, бек әйбәт етіріп сол флангтан hüjüm Эдуард дәуам Данилов. ете. Гол жамағат! 2-0. Бек әйбәт дуэт келіп шықты Данил білен, Эдуард білен ғафетігіз. Риназның хәмеді ортада бош ойыншы қалды әлігіне.
Разил Исмагилов кіртті. Эдуард Тащит. Ойын devam etdi, aydagыз. Яқшы пас болды. Тик. Ильфат Шайықов алды. Һәм яңадан берді, тағын алды. Шама bilan bir весовой kategoriyada bular. Ринас только что начал и обратно закончил. Ayda Ринас. Ринас, айда. Ага. Оу. Эй! Ринасның сол аяғына массаж жасап алды. Достар, айдагыз әлі гармоншылар командасына жанатып алайық әлі. Оларға әзірек ярдәм керек. Оу, міне ненде момент. Әйе, бір мәжілісте гармоншыларсыз бармай, шыңа көрі айдагыз гармоншыларға жанатып тұрайық. Салауат жұрт театры бұлай да жеңе ол. Әліге 25-ші номер астындағы ойыншыға ялғыш топләкті мекен yok mu? Әмәд ләкин комбинация алқышларға байтылырға тиіш. Әліге Айдарның позасы бойынша көріне, кіші ішсіз. Аха, яқшы пас білән Данир Сабиров шықты ойынға. Риназ яқшы берді. Ой, Данилов. Так. Зихар үшін бұл залда сүгінерге ярамай. Кешегіне үшкірді залына. Шындай момент. Ярар, тоқыға яры енді. Меңа қалса, YouTube-ға айырым комментировать етір үшін, міне как раз білерге. Ох, бек әйбәт штанға қазір тейді. Оң яқ штангыны сәлемлеп өтті. Разил Исмагилов яқын штангыны атаковать ете. Разил енді өзін көрсетті. Ого! Қарағыза нәрсе шли. Ого! Разил әзірек психланып алды. Ишат ему? Ага! Бек әйбәт етіріп қазір шықты. Шушы Эх! хәзірге. Вақыт бірінші тайм шуның білән тәмам. Исәп Салават театр командасы білән гармоншылар арасында 2-0. Әлігәгіне. Бұл әлігәгіне, достар, шыңа көрі жан атыптырға керек. Гармоншылар әзірек жиылсалар, бұлдыра олар. Газинур, исәп, ненде исәп білән шушы икенші тайм тәмамланыр деп ойлайсың? Мен ойлайым, 1-1 болашақ. Гармоншылар һәм Әлеге Салават біраз жұрт театры балалар, командалары біздің бірінші таймды жанатарлар, тамамлады. Есеп 2-0. Әйтәсе Булат келе бек Исмәтов, әйбәт етіріп әлеге шындай. команданың капитаны Біздің Булат. енді Нәрсәдә от сезнең қойылған проблема, алда ничек болса, уйлыйсың? Сирен, Біз мини, яңа групп ғана жиылған команда біз әлі компаниясының яшьләр ұштап тырышлығы. бір ғана тренировка болды енді. Біз тырышабыз. Аллаға шүкір, мен егітлер, қанағат дұрысын айтканда, әзірек ойнаған кісілерден сыйырға сұрап ойнамыз деп алсаңыз, айталар бит енді. үстен Бик матур яқшырақ бәйрәм көрінә. шарасы ұйыштырушыларға, Алар спонсорларға сізге зор әзірек рәхмәт көрнәк әйтәсім келе. Һәм көрсәтерләр, енді аңлатырлар, өзімнің кемге команда файда егетләренә басырга кирәк, рәхмәт әйтәсем келе. Барысы да шәп Киңәш- егетләр. киңәшләшеп Біз алыгыз, бір-біріміз җыелышып, әзрәк өчен аралашып алыгыз. җилкәбезне куябыз. Күпмедер сорауларны барыбыз да күмәк рәвештә оештырдык. Сезнең фикерегез буенча бу турнирның фаворитлары кайсы команда? Әлегә әйтү кыен дөресен әйткәндә, ләкин көчле командалар бар. Субханалла, менә без алып баручыларны карадык. Җырчылар командасы Да, егетләр, вакыт. Кадрлар дип атала инде фото-видео. Чыгабыз. Гармончылар командасы. Ну, аңладыгыз инде. Салават жұрт театры шулай ук Көчле әйдәгез. командалар дөресен әйткәндә, чын күңелдән. Әле берәй-бер дә югалмаган була. Инде Сезнең киләсе команда уңышлар уенның теләп калабыз. анонсында Һәм инде кем белә, бәлки киләсе плей-офф уен этабында без алып баручылар кинәт кенә сезнең командада командасы күреп сөенә һәм утырачакбыз. журналистлар Булат командасы. Исмәтов, гармончылар Булат командасының Исматов әлегә капитаны. интервью бирә, ул командасы. Сезгә Булат кирәкме? Кирәк булмаса, дәвам итәбез. Мені әлі генә дөріслеп қойдылар. Кадрлар белән Татар радиосы командасында бар икән әле. Алар иң беренче әзерлек. Исламның әзерләнүе буенча күренә. Татар радиосы командасы әзер. Әлегә игътибар, икенче тайм 10 минут вакыт. башлыйбыз.
Қопқашылар олар шынайымы? Так. Қопқашы ойынға шыға ма? Күтілмеген Онда- хәл болды бұл. Yolғышмасам Илнұр қопқаға басама. Илнұр Ғаниев қопқаға басам, онда олар шындылар. Әнді Салават театр командасында өзгерішлер yok. Данир Сабиров мәйданда пайда болды. Қопқашылар олар шыны ол машинаны тіріп қабындырған көбегенді. Мен қалса егерде гармоншылар командасы өзлерінің вратарларын алыштырсалар, Ого, қарағызар неше көңілар. Айдар мәңгі тұрырға әзір. Нашар түгел, яқшы. Эх, так, Ринас. Ринас! Қызғанышқа қаршы топны юғалтты. Не шмагла. Нормально. Наил Сағдиев, ол аның башын ішретіп, рәхаттанып, әйбәт иттіріп, дұрыс иттіріп қабылай. Шүт, топ Айы. тұрып кетмеді. Все-таки оқытушы кіші, профессор. Зülfat Фахриддинов башлап жібері. Аха. Һәм Разил Камалов әзгіне тиіп алды. Топ Данирда. Данир контрольда тұта һәм юғалта топты. Қызғанышқа қаршы Данир белән Ринас арасындағы пас әлемтесі юғалды. Топ гармончыларда. Ого! Һәм Эдуард! Хәзер барысында йөрәкләре кысылып қойды Эдуардның тибүннән соң. Yok, көрдіңіз ме? Илнұр Ғаниев шығарды. Неше қаплады дұрыс иттіріп. Илнұрға көптен басасы қалған аңа. Бек әйбәт иттереп бұрғалап. Вот. Топны өзінде қалдырды. Эдуард, тағын бір қат, әйді. Аха. Бұл статистика үшін гіне. Нашар түгел. Андай тибілер, қопқа тибілер бұларға тиіш. Гіл типмәсәң бірсі де кірмей. Әлгі гармоншылар командасы топны юғалтты. Былтыр ең әйбәт хüжүмші дейіп саналған Ринас әліге өзін көрсеті алмай. Әмәді ләкин ойын әлі тәмамламады. Мен қалса барысы да алды. Бик әйбәт комбинация көрсетілді әлгіне тиіз гіне. Қойшы алмалығыз достар. Илшат Разудинов! Ол бик әйбәт комбинация. Егітлер вақытны сузмасқа бұлдылар. Вақыт бар есеп 3-0. Һәм енді еске түшіріп алабыз, солда болса бұл ойындар барысы да YouTube'да трансляцияланы. Әлігіне үшінші қолны заявкада болмаған Ишат Разудинов кіртті. Ол ойыншыны тоқы өзі кіртті, шеке өз тоқыны. О-хо-хо-хо! Топ әліге гармончыларда. Адел Залиев башлап жіберді. Ой-ой-ой-ой, алғышырға ярамай. Варута қырында қорақ сәлесі. Ой-ой-ой, но! Сақлағыз, егітлер. Мұнды алғыштық ярамай. Йөрәкләр жойтып қойды, хәзер йөрәкләр барлык гармончылар командасының. Көргәнегезчә, Айдар һаман эшсез. Мұнды алғышлық, міне гармоншылар оңнасын үшін невременная модуляция деп атала. Вообще не нужны. Сызгырып үтте топ хәзер инде оң штанга бойынша. Достар, біздің турнир турдан туры трансляцияда мен өзім қарап алдым. YouTube каналында бар. Ол бүтін команданың группаларында бар, капитандарында бар. Ол капитандар жіберселер. Жәмәғат, әліге
Салават театр командасы рекордқа бара 4 гол кіртілді. Әлі уақыт бар 5 минут ішінде тоған бір 3 голны көрге бұла. Ринас кіртті еме гол. Мұндайында, Ринас кіртті голны. Мұндайында дауам етіп, біздің турдан тур трансляция YouTube'та бара, достар. Айдағыз әлі аның ссылкасын жіберіңіз достарыңызға, түрлі группаларға, шулай Instagram'da белгілесеңіз. Егітлер қазір дұрыстан да комбинацияларының түрлілігін көрсетелер. Мұндайында қазір вратар алдында шәулешіп бірге көз қысырға, сөйлешірге, оралашырға да үлгірділер. Достар, Илнур Ганиевқа беріңіз әлі топны зинқар үшін. Уақыт бара. Баяншылар жоғалттылар. Все, таптылар. Қазір варатар жоқ. Бар. Гармоншылар командасы әліге жеңіліп барса да, олайда көтеріңкі кейіп, оларда сезіліп тұра. Достар, айдағыз әлі жанатырлар тоғышаны балық. Так, сызғырау түт. Илнурға айттыңыз әлі. Систок, нормально ма? Все, баштадылар. Ой-ой-ой. Ух, Булат. Андай ошибка ярамай. Қарағыз әлінчік. Бешінші гол! Эдуард Данилов! Ladies and gentlemen, Эдуард Данилов! 10 номер астында Эдуард енді екінші голына өз есімі астына yazып қойды. Қарағыз әліманды, әйбет пас еді. Тик еді. Есепке қарасаң әліге пасларының Бүтін үсінде 10 номер әлелерінің. Легенда 17 деп етті. Десятка. Булат. Алсаң бұлайды енді ол топны? Мұнда енді Салават театр командасы әлігіне түрліден түрлі художественный гимнастика элементларында көрсете башлады. 7 номер астындағы ойыншыға қарап айта алам. Пас, яқшы. Қам кімге бұйды пас? Данилов Эдуард топны контрольдатта. Хәм енді сол фланг бойынша әліге өтірге тұрыша. Хәм вратар әліге электіріп қалды бұл топны. Хәтті құлағына да әлегіп кетті бұғай. Эдуардның аяғы. Келесі ойын Татар радиосы хәм Вперед, тезіл кадрлар командасы арасында. Ой-ой-ой-ой-ой! Так, нәрсе болды? Нормально? Гол ма? Yazып қойыңыз бұл голны Риназның есімі астына. Риназ Фазли Ахмадов. Риназның хәтті уже. Міне бет, әзгіне шілте білдірген едік, бұлтыр әйбет ойнаған еді деп, енді әзір өз-өзін қолға алып, Риназ хэт-трик ясады. Демек, бұйылда аның бомбардир, ең әйбет бомбардир болырға шанслары ортты. Гармоншылар, әйдәгіз әлі жиылығы зинқар үшін сіз бұлдыр аласыз. Әйдәгіз әлі гармоншыларының исімдерін баяншыларға өзгеріп әлі. Әйбетрек яңғырамас ма екен? Бәлкім 11 голны ұнытырлар. Әйбет. Риназ топны контрольдаттайды. Достар, әлі біздің турнирдің ең яқшы ойыншысы деген. Данир да ойынға қошылды. 8 номер астында. Шуңа көре міне мұнда дұрыс ойнау, дұрыс ойлау, дұрыс паслар біләңіне турнирдің ең яқшы ойыншысы деген бізге нәрсе болады? Кубок берілешек, ема? Кубок, алқышлар и 350. Ой, момент! 42 секунд уақыт қолған еді бойында тегі. Гол престижі сыман болып балалайды. Қызғанышқа қаршы юқ. Адель Залялиев әлге кірт алмады. Айнур Мұратов башлай. Сақ болығыз, жігітлер, сақ болығыз.
Ой-ой-ой, нинди ход. Ой, молодец, Болат Шарипов. Өзінің кең 15 секунд уақыт. Өзінің кең жилкасы білен қоплап қалды. Данир башлап жібере. Данир Сабиров пас білен Но, қарап. ілгіреміз бұтан бір голды көрірге. Азат, давай назад, дейлер мұнда қорағыздар. Уақыт тамам. Уақыт! 6-0 есебі білен Салават театры командасы гармоншылар командасын жеңіп шықты. Әліге командалар бір-бірсін сәлемлей. Көруімізше, шушы ойында ең яқшы ойыншы болып, біздің фикір білен келешесімі yok ма? Эдуард Данилов фикірлейбіз, яқшы ойыншы боларақ. Алқышлап алы келе достар, елес ең яқшы ойыншы бұл ойында Эдуард Данилов. Эдуард, бие! Әйдәгіз әлі гармоншылар командасына құлшауып алқышлап алығалы. Алар шындан да тұрыштылар. Алар енді бұл турнирда бірінші елғын шыңа көре барсы да алды. Келесі командалар әзірлене. Ол да бұса Тотар радиосы шақырылы мейданшыққа һәм кадрлар командасы. Достар, кадрлар командасы білен Тотар радиосы әзірлене. Тизден енді олар үшін жонаттарға керек болашақ. Бір гіне информация командаларға. Біздің YouTube-та бара бит трансляция. Пожалуйста, шуны көбірек рекламаламыз әлі, пожалуйста. Яғни YouTube-та трансляцияны ссылкасын жібердік капитанларға. Капитандар сізге жіберсін. Пожалуйста, YouTube-та трансляция турында Instagram'da айтып кетіңіз әлі. Рахмет. Кадрлар, айдағыз тезгіні. Кадрлар әліге өзлерінің объективларын рәтке кетірелер. Хәмиді қобаттан бүгінгі кеше біздің түп комментаторы Фәнил Әфәнді Вакказов дәуам еті. Һәм Газинур Файзуллин. Командалар әзір. Соңғы әзірліклер вратарны киіндіру процесі дәуам еті. Әйдегіз командалар олға! Әлігіне Тотар радиосынан сәлемдер ешітілді. Кадрлар командасы. Достар, әйдегі составлар білен таныштырып келесіміз келе. Мұнда біздің Тотар радиосы кадрлар командасы. Так, Тотар радиосы командасы составы. Рамиль Шарафиев. Зульфа Зиннуров, Ленар Гилежев, Ильяс Габдылгазизов, Ильнар Хусейнов, Фәннур Фатихов Қояул, Ислам Калимуллин, Ильшат Гарипов, Исур Шарипжанов. Қапқада өсі бүтінней хоккейстан футболшыға айленіп біткені. Екімдер білмей, кадрлар командасы олында фото һәм видео түшірушілерден тұрған команда. Бірінші Зүлфәт Галимзянов, видеограф, Нурсалих Тимиргалиев, фото, Кукмара, Равис Закиров, фото, Зурзум, Балташ, Ильдар Якупов, видео, Ринас Замалиев, фото, Альмир Закиров, видео, Руслан Хайруллин, Орша, видео, Адель Вафин, фото, Ильнар Нургалиев, видео, һәм Алмаз Даминов, видео. Әліге, міне енді ойын башланып қына кетті. Әліге Тотар радиосы ойыншысы Ислам өзінің бек әйбәт моментін қолдан ышқындырды. Бек матур акробатик элементларына көрсеті кадрлар командасы. Алмаз Даминов.
Әлеге командалар бір-бірсіне қарата енді үйрену процесін давам ете. Илнар әйді. Ой-ой-ой, нинди подкат. Бек тізбе бек қотылекті Егер болай. әйдегі жиылығыз әкірінләп, ашық мыйшығына ойлап, фикірләп. Шүнки біздің турнир дусларша бара, шуңа күрә Алмаз Даминовта травмалар була күрмәсен. Травмалар була күрмәсен. Алмазда әзірек фол ясап алдылар. Һәм инде 22-нче номер астында Нұрсәлих. Татар радиосынан бір фол. Ой-ой, шымбылтатты. 22-нче номер астында кім ол? Нұрсәлих 22-нче номер астында. У него быстрая съемка какая-то. Тиз бара, тиз йөри. Әлеге Татар радиосының капитаны Рамил Шарафиев өзінің якын досты һәм инде коллегасы Илнарға пас беруге тырышты. Кызганычка каршы бу атака, һөҗүм уңышка ирешмәде. Мен инде копкачыларга дирәк бер совет бирәсем килә, тупны җибәргәндә Пикачу в бой дип җибәргә кирәк. Алай. Так, ого! Хусаинов нәрсәшли, карагыз әле. Ой-ой-ой! Нәрсә күрсәтә Хусаинов? Менә бит, Хусаиновның уенына карагачны әйтәсе килә. Ты ли это? Бүген Илнар Хусаинов в ударе. Күренеп тора, кичә кызлар янына йөрмәгән. Но это не точно. Әнә ниндидер кыз кычкыра килде ди. Миңа бармадым, ул миңа үзе килде ди. Так, кадрлар командасы, әйдәгез. Кызлар өчен айрым мәгълүмат, кадрлар кара төстәге киемнәрдән, Татар радиосы кызыл футболка, кара шортылардан. Кызыл бит, кара шорты. Кара шара. Ох, Нұрсәлих 22-нче номер. Так. Иптәш Гарипов 17-нче номер астында бер кисәтү ала, һәм инде Татар радиосына 2-нче кисәтү. Бу очракта устное предупреждение. Момент! Ах, Достар, Исур молодец капкада. әйдә Ислам 7-нче номер. Гол! Нинди? Урушайка мертвая позиция, мертвый угол. Бик матур гол. Бик матур. Ислам Калимуллин. Иң матур голлар коллекциясына Ислам. Татар радиосыннан 7-нче номер астында Ислам. Ислам әле матур жырлый да ул. Оха. Китте. Пусть катают диләр. Вот менә. Әйбәт. Татар радиосының хезмәткәрләре уен вакытында ни өчендер һәр вакытта урысча сөйләп куялар. Алмашынабыз, Ислам әле генә бик матур гол кертте. Аның урынына Зөлфәт Зиннуров. ЗЗ. Аның бит футболкасында да ЗЗ дигән. Зөлфәт Зиннуров. Зөлфәт килеп бер әйләнеп инде ул. Зөлфәтне беләм мин. Җибәрми ул. Әлегә Татар радиосы Рамил уенны Шарафиев. контрольдә. Оп. Ой-ой-ой! Момент! Бер ярты метр буй җитмәде Зөлфәткә. Әгәр дә шәше озынрак булган булса, бәлкем кергән булыр иде. Ана. Илнар Хусаинов әзрәк аңын югалтып алды 1 секундка. Газинур, миңа калса, Исламның керткән голын иң әйбәт голлар коллекциясына кертергә була. Әйе, бүген иң яхшы гол дип шутланылып тора. Әлегә безнең Илнар бик матур уен күрсәтә. Техник яктан төрле финтлар белән байтлар. Ой! Нишләтәләр, егетләр, нишләтәләр. Без быел Татар радиосына бәя биргәндә бик киметеп биргәнбез бугай. Ой, Зөлфәт молодец. Монда полный атака бара.
Татар радиосынан. Әлеге Ленар Гилязов статистика үшін бір тибіп көрсетті. Мен де ойнайым деп. Әйбәт. Ну. Так. Ой. Пас керек еді мұнда. Пас керек еді. Өздері біләлердір. Ну, комбинацияны бек әйбәт етір башлап жіберлер. Әлеге шушы комбинацияны давам еттіребіз. Хüжум давам етті. 8-ші номер. Алмаз Даминов. Кадрлар нормальны бұралар, қарағыз әлі. Топқа байттан қайтты. Дальний удар. Рамиль олыршына. Ленар Гилязовтың статистикасы. Ильяс Габдулгазизов шыға ойынға. Капитан әзірек ял етірге тиішінке капитанның көп нәрсе тұры. Исур бұлдыра, қопқада. Міне бейт. Илсур үшін бұл яңа образ, қопқашы образы. Илсур менға өзінің киімін көрсетті, ол бүтін жерін қоплаған, бүтін органдарын, өпкәсінде, бүйірінде. Бүтін шәһәр білән аңа киім жейдік. Ой, Замалиев. Ринас Замалиев. Ты видел, как он замахнулся, Замалиев? Удар с мишарским акцентом. Қара икісі де. Ой, қыса егідлер! Ой! Достар, қазір сіз құшақларға тиіш. 17-ші номер астындағы Гарипов. 17-ші номер астында неше қауплады? Гарипов. Илшат, но сені құшақлайлар онлары ойыннан соң. Илшат қопқашы болып алды әзгіне. Шынанда команданы құтқарды. Есеп 1-1 бола алайды, әгерде Илшат өз орнында буш воротада өзігіне қолмаған болса. Әлігі есеп 1-0. Гарипов шынанда легенда 17 болды. Соқлап қалды. Мен қосы Илшат бик әйбет вратар бола алайды. Бар бит Эмиль Гарипов, әмінда Илшат Гарипов. Пас! Пас берге керек, пас. Саранлық. Бізде мұнда судьялар бар. Нұрсәлих топны контролдатайды. Нихаят. Свисток. Сызғыру. Татар радиосы тағын бір фол. 3-ші фолы. 4-ші деп айталар мені. Жемағат мұнардасың 5 минут ял шей ішіп алу үшін әліге Илнар тынышланмай. Достар, бұл ойыннан соң бір 3-4 минут yol берешек біз судьяларға, олар енді әзірек шей ішіп алырлар. Қамда енді біздің залда жыршылар болса, өздерінің флешкаларын бізге алып келіп берсінер. Музыкаль номер ясарға болады, тілеушілер болса. Тілеушілер бар еді, тілеуші жыршылар бар еді. Шуңа көре біздің янымызға келерсіз, қазір біздің әзірек тәнәпіс болып алашақ. Біздің судьялар әзірек шей ішіп алсынға yol етіп. Әліге, ой, әзгіне, шүт. Әліге хüжім девам ете. Ислам Қобаттан ойынға қошылды. Бірінші фол кадрлар командасынан. Әйдәгіз. Мұнда Бүгінгі кешеді йылдызлардан бірден бір йылдыз, ол да болса Раданель Фалькао. Енді құрметті достар, уақыт. Бұл бірінші тайм. Шының білен біздің түркім арасындағы командалар ойынын девам ете. Жемағат 5-ші фол. Пенальти деп әйтірге бола ма енді мұны? Мұнда сөйлешмейбіз. Біздің ауылда мұндай кішілерге айтар, мужик. Тынышлан. Илсур, сен ең әйбет ойыншы түгіл әліге. Ирте шотланасың. Но алайда
Исте калдырыгыз шушы мезгилләрне. Пенальти алган беренче бердән бер татар вратары, сакчысы, капкачысы. Достар, Достар, қазір ikkinchi тайм 10 минут. 10 минуттан соң біздің болашақ тәнәфіс. Радиф, біздің мұнда жұршылар, артистлар бигерәк көп, шуңа күрә теләүчеләр бар иде. Өзіңіз бірінші тапқыр жырлап қарайсыңыз десе, флешкагызны биреп, яки баянғамы, гармонғамы. Хәзер флешка гына түгел инде. Дисклар кабул ителә. Һәм инде әгәр дә сез мини дисктан алып килсәгез булсагыз, мини дисктан махсус Сирен мини групп командасы оештыра. Монда Атиповның бүтінісі бар, ол бет инде өзің білесің. Илдус Садиков тіләгән иде жырларға дейлер, Илдусны алып барышылар командасынан. Илдус Садиков. Біздің арада жыршылар да бар мынай. Алып барышыларда жыршылар да бар мынай. Илдус Садиков жырлап алам деген, шуңа күрә біздің алып барышылар командасында жыршылар да бар екен. Бу теге жырлап алып барышылар. Минем яраткан конкурентлар деген. Ойынның икенче таймы башланды. Әлеге. Ой-ой-ой! Амин Шарафиев. Бик шәп төштерде аягын. Бір-біріңізді саклап ойнагыз. Илшат әлеге тупны кемдер әйтмешли шыпшыкларга бүләк итте. Кадрлар командасы һөҗүмен башлый. Ике командада да 33-нче номер бар. Зөлфәт Зиннуров кына түгел, кадрлар командасында да 33-нче номер бар. Карагызлар ничек уйныйлар, а? Кирен кекрәш бара, әмма дә ләкин Илнарны туктатып булмый бүген. 2 яшь уенчы Илнар һәм Нурсалих. Онда Гарипов в ударе. Илшат Гарипов бик яхшы саклый. Ой-ой-ой! Гилязов! Үзе генә! Карагыз әле! Гилязов! Кара пас бирде! Гилязов! Пас бирде, бирмәсә дә булайды. Бу теге бер уенчыны алдады, икенчесен, өченчесен һәм үз-үзен. Ну, әйбәт чыкты бу, әйбәт. Юк, Рамил Шарафиев бу пасны укыды. Әлегә Руслан тупны идарә итә, туп белән. Әлегә исәп үзгәрмәде, 8 минут вакыт һәм кадрлар командасы һөҗүм итү. Сул флангтан 20-нче номер үзенең актив хәрәкәтен күрсәтә, әмма ләкин тупны югалтты. Монда иде замена. Кадрлар командасында замена булып алды. 13-нче номер астында Рауис Закиров чыкты. Тагын бер, замена монда. Зөлфәт Галимзанов. Акилар 91-нче номер. Ой-ой-ой-ой! Яхшы удар һәм яхшы сейф. Бик матур иттереп хәзер инде уен күрсәтәләр. Ике команда Татар радиосында һәм инде кадрлар командасында да. Әлегә исәп 1-0 булса да уен бик матур бара. Шуны әйтәс килә. Тигез бара уен, кадрлар командасында да шулай өмет бар, моментлар бар иде. Йөрәк жу итеп куйды хәзер кадрлар командасының җанатарлар арасында. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Руслан! Тупны тиз генә пас рәвешендә җиткермәкче иде, әмма ләкин Ислам Калимуллинның икенче матур голы. Иптәш Калимуллин нәрсә эшли? 2 гол, икесе дә шундый матур. Афәрин, бу икенче Повтор.
Экрандарда карагыз, игътибар. Счет 2-0. Татар радиосы алда бара. Ислам Калимуллин икенче голын күрсәтте. Икесе дә бик матур гол. Әлегә уен туктатылып тора. Эх. 2-0. Әле 6 минутка якын вакыт. Миңа калса исәп 2-2 дә булырга мөмкин. 6 минут кына дип кем җырлый әле? Зарипов. Ой, карагызлар нинди. Нинди хата. Рамил белән Илнар бәрелешеп алдылар. Яңа хисләр. Нинди яңа төркем исеме ул? Яңа хисләр. Ой! Әйдә! Эх, Ильяс. Ильяс Газизов. Әлегә уң якта, уң флангта. Уңагай. 3-нче номер астында. Так. Шмаковой. Татар радиосы әллә ни заменалар, алышунулар ясамый. Алар вакытны әрәм итмиләр. Ой, карагызлар Кистереп кенә алды. Так. Туп 7-нче номер Ислам Калимуллинда. Димәк, хәзер гол булуы мөмкин. Аның һәрбер тупка кагылышы. Карагызлар. Әздән генә хет-трик булмады. Исламнан. Әлегә Исламның 2 гол булса, безнең Риназның аның 3 гол хет-трик кертте. Салават командасында, Салават театр командасы. Зөлфәт Зинуров чыга, Рамил Шәрәфиев урынына. Киләсе уен безнең алып баручылар һәм журналистлар командасы арасында. Болельщики просыпаются. Гол! Yok, заслуженный гол. Вымученный, көтелгән гол. Исәп 2-1. Нурсалих Тимиргалиев. Әлегә шушы матур голның авторы 22-нче номер астында. Нурсалих әле ул бик яшь, өйләнмәгән. 22 яшьтер инде аңа номеры буенча. Шуны әйтәс килә, кадрлар командасының составы бик яшь. Монда яшь уенчылар бик күп. Яхшы гына. Ой. Әгәр дә Татар радиосында Зөлфәт әфәнде Зиннуров булмаса, аларның да составы бик яшь дип саналыр иде. Зөлфәт бөтенесеннән яшьрәк әле ул. Зөлфәт соң ята бик иртә тора торган кеше, шуңа күрә минемчә ул яшь. Ул бит бөтен татар илен уята. Опа, икәү. Карагызлар ничек бу егет. Нурсалих. Әзгенә монда. 4-әү, әйдәгез. Контратака дәвам итә. И гол! Ишат Гарипов! 17-нче номер астында Татар радиосы өчен 3-нче голны кертте. Ишат Гарипов ул инде сакта яхшы тора, шулай ук бүген бер гол кертте. 3-1. 3-1, иә. Илнар Хусейнов уйнаганда сөйләшергә дә, безне тыңларга да Илнар Хусейнов туп тигәннән соң ул шотны югалтты. Дальний бул. Бик әйбәт уйланылган һөҗүм иде бу, әмма ләкин файдасыз. Исәп 3-1. Әле уен дәвам итә, 2 минут тирәсе вакыт бар. Так. Аут. Ислам Калимуллин башлап җибәрә. Кызганычка каршы тупны югалтты, әмма ләкин көрәшеп ята. Яткан җирдән дә уйный. Илнар! Рамил! Юк, бер нәрсә дә юк.
Kızganışka karşı. Oyun devam etti. Судьялар чиста değiller. Pas ham. Oy. Молодец. Шеп. Bilgenibizçe Ramil Şerefiyev'nin en yaratkan komandası Milan komandası hem de onların hücumçusu Zlatan İbrahimovic. Santiago Bernabeu. Oy. Enar, no, Ramil! Yaxşı pas buldu bu. Ramil. Bik maktap jiberdik. Kustiydi. 40 sekund vaqt. 2 gol kirtirge mümkinçilik bar miken yok mu bilmeyim. Ama komandanın ümitini üzesi kelmeyim. Vaqt devam eteyler. Topni oyunga tezrek kirtigiz. Ilsur. Ol. Ilşat. Qaysi Klushkaga bergan ekan deb izlay. Klushka izlay ol, Klushka. Bunda oyoqlar bilan o'ynaylar. Zulfat. Hozir Monchiyo. Zulfat davay. Ham 7 sekund qoldi do'stlar. 3 2 1 Vaqt do'stlar. Mensiz Vaqt do'stlar, bek yaxshi o'yin bo'ldi. Tatar radiosi kadrlar komandasi bilan birga o'ynab 3-1 hisob bilan yengdi. Bu oyunun en aybet oyuncusu deyip Zulfat Zinnurov topilmadi. Ama bir kim de keyifsizlenmeyi. Çünkü ko'tarinki keyif. İyi. En aybet oyuncu deyip kimni belgileymiz? İslam Kalimulli! 2 gol avtori. Bek motor gollar qildi. Eng motor gollarning avtori ikisi de. Biz hozir pauza bo'ladi bizning emas, azroq 5-8 minut vaqt bo'lacak, shunga ko'ra azroq sudyalar ishib olsinlar. Do'stlar, 5 minut yol olib boruvchilar ham jurnalistlar ozgina harakatlanib olsinlar. Olib boruvchilar komandasidan bizning komandaning yangi o'yinchisi Ilduz Sadiqov. Ilduz. Sen qo'ya Ilduz Sadiqov. Instagramda ol Faridovich нижнее подчеркивание music. Ilduzni Nafqat Nigmatullin izli deb сөйлиләр. Chunki ul Nafqat Nigmatullinning qaysidir jirin jirlagan. Nafqat Nigmatullin Ilduzni topsa, näsәдер булырга мөмкин ди. Nafqati torsa short steam xotini Ramziya toba ko'rmasin dilar. Ilduz Sadiqov qo'yasin sen, brat. Ilduz Sadiqov shoqirlar sahnaga. Ilduz o'zing bilan tanishtirib ketali. Qaylardan sen? Kimsen? Xayrli kun barchangizga. Mening ismim Ilduz Sadiqov. Men Nurlat rayonidan olib boruvchi bo'lam. Shulay uq avtor boshqaruvchi, o'zimning jurlarim bor. Mana shul bir jirimni boshqarib o'tasim keladi. Men bu Nurlat rayoni, Nurlat Misharistondan Жырның исеме Qayta min davuluma deb атала. Менә монда килгән кунаклар да бар. Бөтенесе обычно выходнойларда авылларга кайталар. Подальше. Бөтенесе авылларга кайталар. Хәзер менә авылларга кайтып булмады инде. Без монда шуңа күрә хотя бы 8-гә төшереп утырыгыз. Жырның исеме Qayta min davuluma дип атала. Qayta минде. И, конечно же, биеп утырыгыз рәхәтләнеп. Командасының капитаны Рамил Шарафиев менің қаршымда. Рамил, нешенші ел бұл турнирда ойнайсыз? Біздің команда турнир башланғаннан берлі 5-ші ел ойнаймыз. Бұл енді 5-ші турнир. Һәм менің ойлауым бойынша бұл елні біз ең күшлі татар радиосы болып саналабыз. Ойын бойынша біздің енді нәтижелер менен 2 ойыннан соң біз 2 ойында жеңдік. 3-1 есебі белән жеңіл мотор ойын болды. Состав бойынша нәрсе айта аласың бұл елнің өзгәрешләр? Безгә яңа oyuncu келді. Ислам Калимуллин исемле яшь диджей егет. Һәм инде ул ойынны мотор уйный. Безнең дә әзрәк тәҗрибә җыелган. Син кайттың безгә. Zulfat Zinnurov шулай бик яхшы нәтиҗә ясый торган oyuncu.
Һәм состав безнең капкачы белән тулыланды. Илсур Шәрифҗанов ТМТV каналында алып баручы җырчы. Ул бик яхшы үзен күрсәтте ике уенда да. Трибунада синең өчен бүген кемнәр җоната? Трибунага карасаң, анда минем туй буенча сөйләшергә килгән берничә пар утыра. Шуңа күрә инде мин якты, матур уен күрсәтергә тырышам. Алып баручыларда түгел, инде спортчы буларак та әзрәк күрсәтәсе килә үзен. Начар уйнасаң, сине туй алып барырга чакырмаячаклар. Алар минем белән сөйләшеп тормыйча кайтып китергә мөмкин. Менә шулай, уңышлар. Рәхмәт. Авыл кайтуымны көтә, мин шит булмам бер кашанында, туган төбәгемдә, сөю уты яши йөрәгемдә. Кайтам инде, авылыма, кайтам инде, газиз туган якларыма, авылым төшмәк. Фахрудинов, Салават җыр театры артисты, җырчы, бүген футбол уйный Салават җыр театры командасы өчен. Салават җыр театры икенче мәртәбә турнирда катнаша. Зөлфәт, ничек сиңа бүгенге турнир? Быелгы турнир әзерлек буенча да һәм инде оештыру буенча да бик әйбәт күренә. Безнең командада да быел яхшы трансферлар бар. Ринас Фазлахметов, Эдуард дигән малай. Быел уңыш күбрәк, чөнки җиңү бар. Былтыр җиңү булмаган иде. Беренче уен 0-0, икенче уен 6-0. Өметләр зур, команда яхшы. Менә нәрсә белән аерыла беренче уен икенчесеннән аңлашыла. Тегесендә берендә кертмәдегез, монсында алтысында. Нинди сөйләшүләр булды соң сезнең? Беренче уен ул ниндидер команданы карау һәм бер-беребезне аңлау уены буларак булды. Икенче уен инде команданы Рафаил абый безнең опытный безнең мондагы теге хөкемдар дип әйтик, организаторлар. Ул безгә бер-ике Киңәш бирде. Киңәш, яхшы киңәш бирде. Шул киңәш эшли бүгенге көндә 6-0. Иң мөһиме, без сакчылар буларак Данир Сабиров белән әлегә бер гол да керттермәде. Капкачының яхшы булуы сәбәбе белән. Нинди максатлар куясыз турнирда? Ахырга нинди прогноз, кая кадәр барып җитәрсез дип уйлыйсыз? Бәлки җиңү? Сакчы буларак бер гол да керттермәскә исәп, иншалла, Алла бирсә. Уңышлар? Рәхмәт. Менә инде турнирның кубогында мин күрсәтеп китим. Шушындый кубок 2015 елдан бирле күчмә кубок, соңгы тапкыр аны алып баручылар командасы димәк җиңгән. Бу кубок бүген кемгә эләгәчәк? Без беләчәкбез бары тик кич белән генә. Менә шундый хәлләр. Безнең белән калыгыз. Дуслар, кемнең җырлыйсы килә? Рәхим итегез. Вакыт бар тагын әз генә. Тагын бер җыр башкарылык. Димәк, бу уеннан соң алып баручылар белән журналистлар уйнаячак. Алып баручылар белән журналистлар почти һәр ел сайын бер группага эләгәләр инде. Аларның язмышы шундый. Уйнамаучы командаларны обед ашарга чакырабыз. Икенче ташка файдан трибунадан чыгып була.
Sizlarning kuchli alqishlar ostına. Hurmatli tomoshabinlar, jurnalistlar komandasına qarshi olib boruvchilar komandasi matchın ko'zallayashaqmiz. Jurnalistlar komandasında birinchi nomer Almaz G'afiyatov, kapitan, vorotada Javdat Abdullin, Razil Valiyev, Farid Salihov, Ilya Tahirov, Salovat Muhammadullin, Ruzal Ahmadiyev ham Niyaz Rahman chiqish yasalar. Olib boruvchilar komandasında indi Tatar Radiosu'nun legendasi bo'lgan Bulat Bayramov, yaxshi olib boruvchilarning birisi Ilshad Isqaqov, Ilmir Jamal, shulay yo'q bizning olib boruvchilar komandasida Ruzil G'ilfanov, Ilfir Zalayev, Radif Ahmadiyev, Ildus Sadiqov, Rashid Valiullin, Ilshad Vakazov ham Fanil Vakazovlar. Yaxshi o'yin tilab qolamiz. Albatta endi eng muhimi jarohatlarsiz o'yin bo'lsin deb tilaymiz. Ham endi musulmon traditsiyasi bo'yicha Allohga topshirdik. Motor o'yin. Endi bizning komandalar hazır. Hukmdorlarning birinchi sizg'irtularini kutib qolamiz. Top bizning olib boruvchilar komandasida Allohga topshirdik. Ilshad Vakazov topni Almaz G'afiyatov oldi. Top Yangi G'asr teleradio kompaniyasi o'yinchilarida Rozil G'ilfanov topni hozir o'yinga chiqarashaq. Fanil Vakazov, Ilshad Vakazovda top. Әлеге vaqtda komandalar bir-birsin akringina qopshiy boshladilar deb aytsak da bo'lar. Akringina hujumga to'g'ri yo'nalalar. Rozil G'ilfanov, Ilshad Vakazov, Radif Ahmadiyevga top borib yeta olmadi. Endi top maydon chetine ketdi. Ham endi olib boruvchilar komandasi qopqachisi o'yinga to'pni kiritdi. Jurnalistlar komandasi hujumda. Lekin soqchilar o'z ishini ishli. Ilshad Vakazov top bilan. Fanil Vakazov obili inili bek motor hujum barasi edi. Ilya Tahirov topni olib qoldi. Fanil shulay yo'q, hozir hujumni davom etadi. Rozil G'ilfanov top maydon chetine chiqib ketdi. Olib boruvchilar komandasi o'yinga to'pni kiritashak. Ilshad Vakazov top bilan bek motor olim hop. Olib boruvchilar komandasi davom etadi o'zlarining hujumlarini. Olib boruvchilar komandasi Vakazovlar obili inili svязка ishli. Ay. Aha, jurnalistlar komandasi hujumga. Top olib boruvchilar komandasida. Top bilan Vakazovlar. Yaxshi hujum Rozil G'ilfanov. Lekin Almaz G'afiyatov soqda. Shep. Almaz G'afiyatov to'pni oldi. Hujumga to'g'ri yo'nalalar. Fanil Vakazov hujumni to'xtatdi. Shulay yo'q, hujum davom etdi. Yangi G'asr teleradio kompaniyasi emblemasi tushgan formadagi o'yinchilarga hujum bora. Bizning qopqashi bu yarışda üstünlük olib chiqdi. Javdat abi o'rinda ol yiqlamay. Yaxshi Ruzal. Yaxshi Almaz G'afiyatov. Qizg'anish top shitga ketdi.
Фәнил Ваказов. Позицион hücum бара. Командалар үз тактикаларын қолланып hücum итәләр. Яисә инде сакланалар. Бик яхшы. Бергә бер шугу. Жәудәт абый. Молодец. Алкышлар капкачыга. Былтыргы турнирның безнең иң яхшы капкачысы дип танылган Жәудәт абый бүген капкада. Шулай ук. Хөрмәтле дуслар, 1-0 алып баручылар командасы файдасына топ авторы ул да булса Фәнил Ваказов. Журналистлар командасы ойынны мәйдан ортасынан башлап жибәрде. Илья Тахиров, Алмаз Гафиятов. Рәдиф топны талап алды, һәм дә булса hücum. Ләкин уңышсыз hücum. Ойын дәвам итә. 5 минут ярым вакыт калып бара беренче таймда. Бик күңелле футбол матчын күз аллый алабыз. Әлеге вакытта заменалар күренми. Бик яхшы hücumга әзерлек. Төп мәйданнан чыгып китте. Алып баручылар командасы hücumда Рәдиф Ахмадиев. Яхшы. Илья Тахиров топны алды. Топны алып баручылар командасы алып китә. Илья Тахиров. Фәнил Ваказов. Алып баручылар командасы hücumга күчеп бара. Әлбәттә, позицион атакага күчү күренә. Шут кенә ялгышлык топ Алмаз Гафиятовта. Һәм инде журналистлар командасы әкрен генә позицион hücum башларга җыена. Бик әйбәт әлегә килеп чыга. Оп! Яхшы! Яхшы hücum. Бу минималь булса да шанс иде. Әлегә алып баручылар файдасына 1-0 белән бу уен дәвам итә. Фәнил Ваказов топ белән. Яхшы пас. Уен дәвам итә. Читкә топ китмәде. Журналистлар командасы Алмаз Гафиятов уң як флангтан hücum. Яхшы капкачыга алкышлар. Илшат Ваказовка топ килде. Фәнил Ваказов топ белән. 5-нче номер Булат Байрамов. Безнең алып баручылар командасында замена. Булат Байрамов hücumга юнәлде. Ләкин әлегә журналистлар командасы топны алырга өлгерделәр. Топ Жәудәт абыйга. Киттек алга таба Илья Тахиров. Топны Фәнил Ваказов талап алды. Позицион атака. Яхшы сакчылар үз эшен бик яхшы эшләр. Илья Тахиров. Ваказовлар связкасы эшли. Яңа гасыр телерадио компаниясы эмблемасы төшерелгән формадан булучы уенчыларның замена 9-нчы номер урынына 4-нче номер урын астында чыгыш ясаучы уенчы мәйданга чыкты. Hücumда Фәнил Ваказов. Алып баручылар командасы кызганыч топ мәйдан шигенә чыгып китте. Журналистлар командасы hücumга бара. Яхшы. Ләкин сакчылар йокламый. Жәудәт абый урысча әйткәндә на высоте. Счет 2-0. Топ авторы
İlşat Vakazov. Alып barışlar komandasının 7 номер астында oyuncu. Devam etemiz. Minut yarım vakit kalıp bara. Birinci taymda top meydan şigine çıkıp gitti. Hem kapkaşçı anı hazır oyunga çıkaracak. Alып barışlar komandası pozisyon üzerinin hücumuna koştular. Fanil Vakazov, İlşat Vakazov. Миңа қалса ең матур ойынларының бірсі. Çünkü keskin yarış бара. Угловой журналистлар командасы файдасына. Топ журналистлар командасында. Рүзәл Ахмадиев. Оп. Яқшы. İlşat Vakazov topunu talab aldı. Hücum alıp barışlar komandasında. Lakin Niyaz Rahman top alıp barışlar komandasında deyik hükümdar. Fanil Vakazov. Hazır topunu Javdet Abdullin oyunga kirtecek. Vakit birinci time tamam. Hali alırga vakit. Şimdi tabloga qaragach shot 2-0 ekeni ko'rinadi, lekin o'yindagi keskin nindidir hücumlarını көз аллагач, командаларның тигез екенін көрерге була. Командалар күш буенча тигез. Ләкин әлегә алып баручылар командасы журналистлар командасын 2-0 исәбе белән җиңеп баралар. İki komandanın da kapitanları özlerinin komandaları bilen nindidir söyleşu uyuşturalar. Nindidir әйберләрне килешеп бетерү üstünde эшлиләр. Кайсыларыдыр телефон белән әлбәттә үзләренең Instagram шелтәре өчен репортаж алып баралар. Ул да булса Илшат Ваказов күрсәтәчләре килә аның матур голларын. Илшат Исхаков bütün komandаны Instagram şilterinde күрсәтәм дип тырыша. İkinci tayımga әзерлек, Аллага тапшырдык. Киттек. Топ безнең журналистлар командасында Алмаз Гафиятов 13 номер. Позицион hücum Илья Тахиров. Хоккей комментаторы Илья Тахиров. 2-1. İkinci tayım başında süper ataka. 9 номер. Алып барышылар командасына кішкенегіне бір укол болды деп санайық. Бәлки бұл уколдан соң алып барышылар командасы уянып кетірілер. Бик жеңілгене деп ойлағаннар еді. Журналистлар командасына енді шушы оңғышларын дәвам етірге керек. Алып барышылар командасы hücumda. İlşat Vakazov top meydandan шығып кетті. Jurnalistlar komandası hücumga yönele. Алмаз Гафиятов, Радиф Ахмадиев, Дурзел Ахмадиев Гафу. 10 номер
13 номер Алмаз Ғафиятов, Фәнил Ваказов топны талап алды. Алып барушылар командасы hüjümdeydi. Инде хәзер журналистлар командасы hüjümгә. Свисток. Безнең аңлавымча штрафной кагыйдәләрне бузу алып баручылар командасында. Журналистлар командасы hüjüm оештырырга җыеналар. Яхшы, Илья Тахиров. Кай! Нинди момент, 9 номер, кызганыч. Яхшы. Журналистлар командасының перерыв вакытында сөйләшүләре уңышлы булган дигән нәтиҗәгә киләбез. Чөнки уеннары яхшырды. Алып баручылар командасы да үзләренең көчләре бар икәнен белеп, hüjümгә юнәләләр. Рүзәл Әхмәдиев топ белән Алмаз Ғафиятов. Ой, монда бик яхшы перехват. 10 номер. Топ тышкы ягыннан воротага килеп юнәлде. Фәнил Ваказов hüjümдә. Угловой. 5 метр сырый Фәнил Ваказов. Топ журналистлар командасында 6 минут ярым вакыт калып бара. Бу уен азагына хәтле. Чөнки бу групповой этап. Монда уеннар ничия булса да тәмамланачак. Hüjümдә журналистлар командасы дип әйтергә өлгермәдем. Топны Фәнил Ваказов талап алды. Илшат Ваказов, позицион атака. Ай, кешкенә генә ялгышлык. Яхшы, Илья Тахиров. Әз генә. Яхшы, hüjümгә алып баручылар командасы күчә. Фәнил Ваказов. Ихтибар итсәгез, Рәдиф bir командада, Рүзәл икенче командада. Ваказовлар bir команда өчен чыгыш ясыйлар. Монда әле 2-1 туганнарның көчен сынап карый торган уен. Әхмәдиевлар. Яхшы. Алып баручылар командасы капкачыларын сүгәләр. Ник тидең тупка дип. Журналистлар командасы hüjüm оештырганда ялгышлык китте. Алып баручылар командасы hüjümгә бара. Журналистлар командасы финтлар күрсәтә, ләкин уңышсыз. Журналистлар командасында замена. Тагын 4 номерны мәйданда күрәбез. Кагыйдә бузу. Алып баручылар командасы топны уенга кертәчәк. Топ белән Фәнил Ваказов. Бик күңелле уен карыйбыз, хөрмәтле дуслар. Кагыйдә бузулар буенча 1-1. Кагыйдә бузу Нияз Рахман Илшат Ваказовны аяктан йыкты. Жәүдә табы йыкламый. Яхшы. Топ журналистлар командасында 3 минут ярым вакыт калып килә бу уенда.
Jurnalistlar komandasına hücum gerek. Bu oyunga geri qaytarış için kol bilen oynaw dip sanıylar. Bizning hükümdarlar. Time out soruy bizning jurnalistlar komandası. Berilmey mi? Oyun devam ete. Hükümdarlar ayta oyun devam ete dip. Yaxşı hücum. Jevdet abi topqa kirerge mümkünçilik bermey. Ol bugün de en yaxşı qapqaşı ismi üçün kirişi. Mana oyun tamamlanırga 2 minut yarım vaqt qalıp kile. Fadil Vakazov o'zining kisesine tağın bir motor golunu salıp koydu. Bek motor gol. Yaxşı. Albarışlar komandası hücumda. 2 minut vaqt. Aha, Ruzil motor alım ko'rsatgan edi. Jurnalistlar hücumda. Yaxşı. Alib borishlar hüjumga ko'sha. Yaxshi hüjum. İxtibar. Fanil Vakazov top bilan şutkina atakı sönüp kaldı. 5 metre usturuyorlar. Jurnalistlar komandası minut yarım vaqt sizni şutkina jinguden ayırıp tura. Ay Штанга. Ol vratarning do'sti. Штанга ol albatta yaxshi do'st. Jurnalistlar komandası hücum Gatava barga jiyinganda Ruzil topni olib qoldi. Ilshad Vakazov Jevdet abi topni oldi. Ham endi 1 minut vaqt qolib keldi Ilya Tahirov top bilan. Ataka bizning jurnalistlar komandasına hücum. Hamda bo'lsa o'yinchi qopqashiga qumash ovladi. Fanil Biruzi Ilshad Brat Fanil yaxshi gol. Yigirma sekund vaqt. O'yinning so'nggi sekundlari jurnalistlar komandasining so'nggi hücumu. Ham endi hurmatli do'stlar, olib borishlar komandasi 4-1 hisobi bilan jurnalistlar komandasini jengdi. Rahmat motor o'yin uchun. Ham endi komandalar bir-birisin salamlar, rahmatlar aytirlar. Bek yaxshi motor o'yin qarab o'tdik. Durustende, motor o'yin, bu o'yinni olib bordi Zulfat Faxriddinov. Rahmat e'tiboringiz uchun. Kommentator Zulfat Faxriddinov, Salovat jir teatri. Rahmat. Rahmat Zulfat. İptaşlar, Şiratdagi o'yin boshlanirga tura. Jirchilar olar shamaha tusdagi futbolka bilan ham shig'ish yasay, ularga qarshi Tinchurin teatri artistlari. Sostav bilan biroz so'ngroq tanishtiram. Ay mamá, te veo atacado y bien sofocado, escribiendo cositas desesperado, inventa una cosa nueva, alabao. Tacata pro, dale mamacita con tu tacata, dale mamacita, tacata, dale mamacita con tu tacata, dale mamacita, tacata, dale mamacita con tu tacata, dale mamacita, tacata, dale mamacita con tu tacata, dale mamacita, tacata. Mira como dice mi tacata, que empiece la
Иптәшләр, әлеге уенга кадәр җырчылар командасы җиңгән иде. Кадрлар дип аталган команданы 3-1 исәбе белән. Командасы җиңелде. Миңа да алып барырга рөхсәт бирделәр. Бүгенге уенны, Алла бирсә, ставкалар куелгандыр. Җырчылар Тинчурин театрына каршы уйнаячаклар. Әйдә, Ильяс, дустым, таныштыра башла. Җырчыларны монда списоксыз да әйтеп чыгарга буладыр. Филүс Кахиров 10 номер, Фарид Низамиев 7, Инсаф Бадриддинов 6, Илнар Ялалов 5, Раяз Фасихов 4, Игорь Дмитриев 9, Динар Шаймарданов 11, Әгерже егетте наконец-то. Раян Садриев 8, һәм Радик Шарафиев нәрсә бу? Воротада диелгән. Әйе, рәхмәт. Булат Байрамов килеп кушылды безгә. Комментарий позициясенә. Һәм Тинчурин командасы. Ул команда сезгә таныш, ул инде бер уен шулай үткәргән иде. Аның капитаны Салават Хабибуллин 10 номер. Ул Карим Тинчурин театрының артисты. Харис Хөснетдинов команданың капитаны, уйный торган тренеры дип әйтсәк тә була. Ул 2 номер астында чыгыш ясый. Алга таба таныштыру 7 номер Айнур Хөснетдинов, 8 номер Алмаз Фатхуллин, Илфак Хафизов. Ул бүген күренде әле 9 номер астында. Ә менә ул Илфак. Илфак, күрәм сине. Зульфат Закиров 12 номер астында чыгыш ясый. Илнур Байназаров 3 номер, 4 номер Айдар Фатхрахманов, 5 номер Руслан Илматов, Алмаз Шамсиев 6, Илназ Гарифуллин 11 һәм Тинчурин командасының капкачысы Денис Ахметшин. Бу вакытта безнең җырчыларның һөҗүме башланды. Ничек дип әйтәләр әле? Позицион һөҗүм, ягъни атака. Нәрсә дисәң дә, җырчылар тәҗрибәле команда. Аларның уеннары комбинацион, шундый матур уен, алар һәр вакыт күрсәтергә тырышалар. Һәм әле әйтергә кирәк, алар действующий чемпион статусында уйныйлар. Шулай бит? Менә бит. Әлегә Тинчурин театрының кискен һөҗүмен хәзер без күрсәтәбез. Кабатларга мөмкинлек бар, ләкин шуның белән әлегә тәмамланды. Монда барлык кабатлауларда туп керткәннән соң гына була дип саныйм Ильяс. Шуңа күрә әлегә уен белән хозурланабыз. Раян Садриев әлегенә һөҗүмгә китмәкче, ләкин туп аутка китте. Җырчылар исәбенә. Айнур Хөснетдинов Тинчурин театры сүртенеп җыгылды. Раян Садриев белән күрешкәннән соң. Әйдә, Салават Хабибуллин башлый хәзер уенны. Һәм капкадан бераз өстәрәк. Ничә метр өстәрәк дип уйлыйсың? Метр, 1 метр шамасы. Яисә 80 сантиметр өстәрәк. Салават икенче булса да, вакыт 8 сантиметр булса да, бераз аскарак тибәргә тырыш. Капкага керергә тиеш дип саныйм мин. Салават тагын өскә тибә. Монсы тагы да югарырак. Салават, әйдә инде, аскарак тип. Салават яңа алым өйрәнгән парашют дип атала. Кайда? Кайсы бер командаларның тактикасы шундый бит. Главный тибәргә. Кая типсә дә тибә, главный тибәргә. Әлегә 18 минут вакытыбыз бар, күрербез нинди тактика сайлаганнар. Тинчурин театры һәм җырчылар командасы. Аздан гына калды Салаватның пасыннан соң. Чүт кенә алмыйча калды. 7 номерлы Айнур Хөснетдинов. Так. Ул инде Харис Хөснетдиновның улы. Кемнәр белми? Илнар Ялалов әлегә тупны алып чыга алмый үзенең кырыннан дип әйтәбез. Монда рус сүзләре кыстырырга ярыймы? Ярый. Фарид Низамиев аздан гына. Дәвам итә һөҗүм штанга. Туп кирде, ләкин капкага түгел. Туп кирде кырыйдан. Һәм контр һөҗүм монсы. Момент шәп. Командалар икесе дә ачык уен күрсәтә башладылар. Фарид Низамиев һәм уенда нәкъ бизмәндә кебек, я бер якка, я бер Садриев якка. коткарды тупны. Инсаф Бадриддинов туп белән. Инсаф сакчы һәм һөҗүмче Ләкин позициясында. югалтылар. Әлегә үзенең кырында шис тартып бара тупларны. Салават Хабибуллин тупны уенга кертә. Салаватка монда әйтеп торалар, бик зак уйлыйсың Салават дип. Ләкин һәр уенчының үз алымы.
Мында тренер айтып тұра екен. Мында тренер бар бит. Ойнай тұрған тренер. Тинчурин командасының Харис абый. Аның тавышын ишетергә була. Әйдә, астаңына. 8-нче номерлы Алмаз. Тинчурин Алмаз шүттән генә 1-1 чыгып капкачыны алдамыйча калды. Ну момент, әйбәт бара ойын. Момент тише. Тамашачыларга да ошыйдыр шулай бит. Салават, әйді. Тупны ойынға кірт, жыршылар шундук хыжымға күштер. Фарид Низамиев, Үшкә бер Филус шығалар Кахиров, қазір. Инсаф Бадретдинов. Момент! Әзден генә жетіп Филус Кахировка юлланган иде бу пас. Ләкин ничектер уңайсызрак Филуска барып җитте кебек. Әйе. Бик яхшы хыжым башланган иде, ләкин Менә сиңа кызганыч- момент. Капкачыны Ай-ай. сынап карадылар. Капкачы безнең җырчылар командасында Радик. Менә сиңа момент. Менә Вот бу момент. Әлеге уен яхшы моментлардан гына тора. Әле теге, әле бу командага. Әйтәм бит, бу ойын бик тигез бара. Монда ике командада исәпне ачырга мөмкин. Әле теге команда я бу команда бик яхшы уйный дип әйтеп булмый, берсе-берсеннән яхшы дип. Ике команда тигез. Миңа калса Инсаф Бадретдинов әлегә, Фарид Низамиев хыжымны дәвам итәләр. Игорь Дмитриев, Игорь әйдә, Петряш егете. Петряшның йөзе кашы, опасный момент. Иде. Ләкин Эх, дип куясы килә. Аздан гына бит. Дәвам итә. Хыжым. Шулай капкачы. Киннәт кенә монда Фарид кертеп Низамиев. җибәрәселәре булып чыкмады. Филус Кахиров әйдә. Узган елның иң яхшы капитаны статусына ия җегет бит ул. Бүген 10-нчы номерлар. Филусны хәтерлибез, әле ул артистлар командасы белән Мәскәүгә барып уйнап җирде шулай ук. Филус Кахиров. Филус булдыра ул, молодец. Әле Опера алар безгә сәхнәсендә- Арчага да кайтканнар иде, туплы тамаша дип аталучы шундый концертлы, футболлы тамашага. Мин әле Филус турында истәргә әйттем. Филус быелны Алтын Казан дигән мюзиклда катнашты. Хәзер Филуска алтын туп кына кирәк. Филус бик күп сөйләгәннән соң без, ул чыгып торыйм әле мин диде. Филусны алыштырды. Әле генә Раяз Фасихов 4-нче номер уенга керде. Раяз Фасихов уенга инде үзенең өлешен кертте. Тупны аутка җибәреп. Рәхмәт, Раяз. Дмитриев, Туп Раяз кабаттан Фасиховка. Раязда. Кемгә бирер пас? Пас әлегә. Пас көндәшләргә эләкте, кызганыч. Илнар Ялов, Фарид Низамиев хыжымда. Әйдә Фарид. Бер фин күрсәтте. Фарид инде голлар керткән иде бүген. Әйдә. Раяз Фасихов бәлкем тупны кертер иде, ләкин капкачы. Денис молодец. Денис Ахметшин аларның капкачысы. Денис исемле таныш булыгыз. Карим Тинчурин театрының капкачысы. Дениска бик яхшы рифма туры килә. Денис молодец. Әгәр дә туп керттерсәң, Денис, сиңа башка рифма табарга туры киләчәк. Шуңа күрә керттермә. Угловой. Пышмактан бәрү. Һәм менә шулай әйләнеп Илнар Ялалов иде бу, 5-нче номер. Әлегә замена сырылар. Игорь Дмитриевка заменага чыгара кушалар. Ял итсен бераз, аның урынына Раян Садриев керде. Карале, уенчыларны белгәч комментарий ясарга җиңел икән, әме? Фарид Низамиев әлегә хыжымда уң якта, уң флангта Раяз Фасихов ярдәм итә. Менә сәме Фәрид бәреп тә карады. Ләкин капка белән янәшә. Рядом со штангой дип әйтәләр инде монда. Салават Хабибуллин башты әлегә хыжымда Карим Тинчурин театр командасында дәвам итә. Кискен ойын бара. Әлегә Илнас шис тартып тора битен анда. Тупны Раяз Фасиховка пас бирде. Раяз куып җитсә, Раяз әз генә калды, шак кына куып җитәргә. Тизлек әз генә җитмәде. Әллә Инсаф катарак типте шунда. Әллә Раяз уен көчә кабат җырчылар. Командасына Фарид Низамиев кабатта. Хыжымы башлана һәм капка белән
Üstündən kitті мұнда. 1 metr üstte. Фәрит, сен қорқыттың қазір. Bir qopqadan ikinci qopqaga ham туп out qaçtı. Tinçurin teatr komandası hesabına. Туп комментаторлар позициясына үшті. Шмена Шаштавов. Tinçurin teatrı hücum. İte keskin moment вратарь Радик молодец. Сиш тартты әлеге. Әйе, мұнда әзірек баннерға да иқтибар юнәлтіп алайық. Чөнки туп қазір нәқ мына баннерға юнәлді. Біздің спонсорлар yazылған баннер. Әлеге hücumni Out. башлаған иде. Илнур ауттан тупны шығарыға әзірләнә. Салават кебек зақ ойламай Илнур шондуq тибе. Чөнки белә вакыт бара. Әлеге таймның 50 секунд вакыты калды җегетләр. 50 секунд. Беренче тайм исәп әлегә 0-0. Фәрит Низамиев кабаттан hüjumni башлый. Үзенең командасына җырчылар командасы алга бара хәзер. Әйдә, Фәрит. 2 финт, ләкин тупны югалтты. Менә бит инде 2-ге 2 чыгалар. Җегетләр 20 секунд вакыт калып бара. Туп белән Чинчурин театры башлаячак. Вакыт бик аз, 10 секунд. Әле бер hüjumга, бер атакага вакытыгыз бар. Фәрит, әйдә. 5 секунд. Тип. 2-1. Фәрит Низамиевның тибеуе белән беренче тайм төгәлләнде. Исәп 0-0. Командаларга 1-2 минут вакыт ял бирелә. Дуслар, иптәшләр, бу уеннан соң булачак чираттагы уен журналистлар һәм гармончылар командалары арасында. Журналистлар шундук уйный, әле бит алар алып баручылар белән уйнадылар гына. Ә инде хәзер гармончыларга каршы чыгыш ясарга, димәк, әзерләнәләр. Бу ике командада да безнең Татар радиосының группасындагы командалар. Әле бар әле тагын бу группада кадрлар дип аталучы команда. Ә менә җырчыларның чираттагы уеннары булачак нәкъ менә Татар радиосына командасына каршы. Икенче тайм башланырга әзерләнә. Al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby. Фанил Ваказовка тагын бер тәкъдим ясарга кирәк. Нишәптер безнең бу уенда бик күп кешеләрдә алга командасының брендлары, нишәп алар спонсор түгел. Реклама ясап җирисез, спонсорлык алмаганнар. Ярар, икенче тайм башланып китте. Узын сүзнең кыскасы җырчылар Tinchurин театры командасына каршы исәп әлегә 0-0. Игорь Дмитриев Инсаф Бадретдиновка пас биреп, җырчылар үзләренең атакаларын башладылар үзләренең кырыннан. Һәм Игорь Дмитриев шапты алга. Игорь Дмитриев дигәннән, Булат, мин синнән сорыйсым килә. Игорьне бит мин как раз синең аркылы беләм. Ул бит син мәҗлесләр алып барган вакытта җырчы буларак йөри иде. Игорь, бу вакытта Игорьга бераздан соңра кайтырбыз. Әлегә Tinchurин театры hüjum итә. Hüjумы дәвам итә, аздан гына. Кискен момент, әлегә капкачы коткара, тибү булачак. Салават! Салават. Салават. Вәт Салават. Мин сиңа әйттем бит, азгарак тип. Капка буш иде. Игорь Дмитриевны чынлап та мин әле суен вакытында күреп алып банкетларга җертеп кеше иткән идем заманында дип әйткән булыйм әле. Игорь молодец. Игорь Дмитриевны мин баскетбол матчларында да күрәм мин аны. Ул шулай Уникс баскетбол командасы өчен җаната. Ну, булай бүген футбол уйный. Сазви, әлегә җырчылар. Эх, Фәрит пасны 3-1 чыгалар бит. Шулай бит. Алгарак кирәк иде. Шуңа без һәрвакыт әйтәбез, Игорь тизрәк монда йөгер дип. Ну, Игорь инде. Әлегә Tinchurин театры hüjum итәргә әзерләнгән, ләкин җырчыларның сакчылары әлегә моментны инде булдырмыйча калдырдылар. Tinchurин театр командасының ничектер аның икенче сулышы хәзер ачылды.
Ул әле моның кадәр кискен һөҗүмнәр ясамады моңарчы. Ләкин хәзер күреп торам, инде җырчыларга каршы шундый достойный чыгыш ясый. Икенче уенгалар бөтенләй икенче булып чыктылар. Икенче команда. Момент иши Коткардылар Игорь. монда. Фәрит контратака. Юк, Тинчурин театры молодцы чистарттылар. Әфәрин әлегә җырчыларның капкачысын да без билгеләп үтик. Сакта да егетләр әйбәт уйный. Так, кабаттан 7-нче номер. Опасный момент. Я капкачыга алкышлар. Айнур Хыснетдинов бик кискен һөҗүм итә. Айнур үзенең Соңгы моментларда, кайтып та тормый. соңгы моментларда зур гына Чөнки бөтен пас уен Айнурга күрсәтә табашы. капкачы Радик. Аңа алкышлар бер ясап алсак буладыр тамашачылар белән. Ага. Безнең әлегә Тинчурин театрында командасында замена. Илнур урына Алмаз. Алмаз абый дип дәшергә инде кирәк күпнәрдер өчен. Әйе. Фол Фәритнең әлегә. аягына кабаттан типтеләр. Аның бер тапкыр типкәннәр инде аягына. Ләкин ул аннан соң бер гол керткән ие. Монсы бераз җайсызрак булды ахырсы. Иптәшләр, җырчылар командасының җанатарлары мондамы? Фәрит Низамиевны поддержим. Алмаз Фатхуллинга кисәтү ясадылар. Юк, монда киресенчә Тинчурин театрында калды топ. Айнур бик кискен һөҗүм итә. Әлегә һөҗүм итә җырчылар. Филус Кахиров, Фәрит Низамиев. Әз генә җитмичә калды. Раян 1 метр алгарак киткән иде. Исәп һаманда 0-0, 6 минут вакыт калды әлеге уенның. Исегезгә төшерәбез, бу групповой уен. Групповой уенда исәп 0-0 да булырга мөмкин. Әлегә һөҗүм итә Тинчурин театры. Алмаз Фатхуллин. Тагын бер фол. Карагыз, Фәритне чыкканнар иде, хәзер Алмазны йыктылар. Һәм шуңа күрә Тинчурин театрының җанатарлары Алмазга бер алкышлап алыйк әле. Хәзер менә монда бик опасный момент булырга мөмкин. Момент! Эх! Монда бошны гына тотарга кала хәзер. Әйе. Шәмсиев Алмазга бераз гына уңыш җитмәде. Булат, мин синең исеңә төшерәм, бер матч инде 0-0 исәбе белән бүген төгәлләнде. Ильяс, мин барыбер уйлыйм, бу уенда әле бер туп күрәчәкбез дип. Бер туп точно булачак. Ләкин кемнәр кертәчәк аны? Монсы инде билгесез әлегә. Шулай да иң яхшы уенчыларны билгеләгәндә, оештыручылар капкачыларга да игътибар итегез әле. Менә бүген әлеге уенда как раз капкачылар беренче планга чыга кебек. Әлбәттә. Чөнки бу елны бөтен командаларда тигез миңа калса, ләкин минем уйлавымча барыбер иң музыкальный команда ул гармончылар. Гармончылар, баянчылар, минем симпатия бүген аларга. Син бит үзеңдә баянчы, Булат. Син бит гитарист. Мин алай зурлап үземне баянчы дип әйтмим, һәр хәлдә ул баянга 12 ел укыган булсам да. Иптәшләр, минем белән алып баручы Булат шулай ук баянда уйный. Ләкин ул командада уйный алам. Бүген алып баручылар командасына уйнарга булган. Менә бит капкачыга кабаттан алкышлар. Радик кире уенга җибәрә. Салават перехват. Һәм шуның белән әлегә төгәлләнде. Угловой. 4 минут вакыт калды. Бара 4 минут ярымда командалар инде хит бер туп кертсеннәр иде. Безгә җанатарларга инде бу күпкә кызыграк булыр иде карарга. Һәр хәлдә уен үзе дә кызык булса. Кискен һөҗүм. Туп керү! Опасный момент. Фәрит Низамиев, әлегә команда һөҗүмдә Раян Садриев, җырчылар командасы, ләкин туп я бер командага Тинчурин театрының сакчылары бик яхшы эшлиләр. Салават Хабибуллин, Алмаз Фатхуллин. Сез сизәсезме, Фәритнең башта аягына тибәләр, аннары ул тагында әйбәтрәк уйный башлый. Инде икенче уеннан шулай ира. Мин аны күзәтәм. Өченче тапкыр аягына типсәләр, Алла сакласын, астагфирулла. Бөтенләй яхшы уйный башлаячак. Ләкин бер туп кирәк. Илнар Ялалов. Капкачы уенга кирип китә. Денис, молодец. Һәм шуттан гына капкачыга бирмәде. Сизәсеңме, монда җанатарлар да хәзер кыздылар. Момент! Әйдә. Филус Кахиров аздан гына.
Сабызғы 3 минут 3 20 минут секунд. вақыт, жігіттер, 3 минут вақыт. Кисәту бирелә. Командалардың хәлі бітті, хәлі бітіп келе. Ләкин жеңу Аларның төләгі зор. икесенең дә бар заменалары, аңлыйсыңмы? Ике командада шундай тулы комплектация белән килгәннәр. Ике командаға да жеңу керек. Салават Хабибуллин. Турыдан туры қапқаға тепкен еді, ләкин әзгіне ярты метр. Салават та хәзер асқа тибә башлады. Ләкин Асқа ул тибә аңа башладымы? әлегә ярдәм итми. Әлегә хыжым қабаттан жыршылар командасында. Әмрәсендә Ай, капкачы кискен. алкышлар. Раян молодец. Сейв. Но Раяннан да молодецрәк булды Денис. Денис молодец. Инсаф Хабибуллин, бәлкем хәзер. Но! Әфәрин, капкачыны билгелибез. Баш белән уйнагаш, бәлкем туп керер дигән ният бар иде. Айнур Хыснетдинов та, Вратарь половина команды диләр инде. Инсаф Хабибуллин. Юк, монда әлегә нарушение юк. Үзе жығылды. Капкачы Радик тотты тупны, китте, хыжым шундук башланды. Раяз Фасихов кирде уйынга һәм кирде дә туп чыгып та китте аутка. Шундук Тинчурин театры командасы хыжымны башлый. Менә монда иретә башладылар. Ачылырга кирәк ди Рамил Шәрәфиев. Кемгә иретә уланы? Раязгамы, әллә Филискә, әллә Илнарга? Рамил Шәрәфиев, сине кемгә тренер итеп алдылар? Әлегә Салават Хабибуллин. Аларга янаган хыжымны электреп алды, инициативаны һәм туп ничек кенә кирмәй. Сава. Ай. Берәсе момент. Иптәшләр, капкачы кабаттан. Ике яктан да әйбәт шул капкачылар. Нишләтергә дә белмәссең менә. Капкачы монда урысча әйткәндә рулит әлеге уенда. Капкачылар молодцы. Һәм сакчылары да яхшы уйныйлар. Бүген чист тартып баралар үзләренең капкырында. Каян таптыгыз сез монда капкачылар? Рифат Зарипов килде, тамашачылар. Тамашачылар командасынамы, әллә Салават абый командасынамы? Рифат, син кайсы командада? Салават абый. Рифат һәрберсендә уйнап чыга. Я человек мира дип әйтте. Мин бүтән командада уйныйм бүген дип. Аутка җибәрмәделәр. Атака башлана. Җегетләр, 40 секунд вакыт калды, 40 секунд. Әйдәгез, бер гол кирәк. 30 секунд вакыт. Ну, җегетләр. Башладык. Инсаф, Хабибуллин, Алмаз Фатхуллин, Игорь Дмитриев, Инсафны туктаттылар, Инсаф бара алга. Алда көтә Фәрит Низамиев, пас сорый, Раян, Фәрит көтә. Но, Юк. Юк. 10 секунд. Айнур Хыснетдинов һәм Ахыргы секундлар. 5 секунд калды. 4 секунд. 3, 2, 1. Пус. Тамам. Бүген туп күрмәдек. Әлеге комментаторлар Ильяс Газизов, Булат Бәйрәмов. Рәхмәт командалар һәм тамашачылар да. Молодцы. Жан биреп торучылар, жан атаручыларга аерым респект. Бик каты көч бирделәр. Икенче матч инде төгәлләнде 0-0 исәбе белән. Комментаторлар Булат Байрамов белән Ильяс Габдылгазизов үз урыннарын бушатып тора һәм комментатор эшенә Илсур Шәрипҗанов һәм Рамил Шәрәфиевне каршы алабыз. Хәерле көннәр, хөрмәтле дуслар. Футбол турнирыннан татар иҗат командалары арасында 5-нче, дусларса мини футбол турниры кызганнан-кыза бара. Һәм инде безнең алдагы командалар гармунчылар командасына каршы журналистлар һәм гармунчылар яшел форма һәм зәңгәрле каралы форма. Гармунчылар өчен инде бу турнир Беренче турнир әйтеп китәргә кирәк, алар өчен әзрәк кенә инде алар каушап та торалар. Беренче тапкыр катнашалар турнирда. Һәм инде мин шәхсән аларга каршы уйнаган команда, ике команда арасында гармунчылар өчен җан атам. Но гармунчылар могут выдать матч жизни хәзер, Алла бирса. Без алар өчен дә, без журналистлар өчен дә, без матур уен өчен. Гармунчыларның капитаны Булат Хисматов 13-нче сан астында команданы
meydanğa alıp çıkara. Şulay komandalarını karşılav hem selamlav bara. Selam! Yigitlerge endi albatta bu endi do'stlarcha turnir, shuni unutmasqa kerak. Jarohatlar sizgina bizni tomoshachilar kuta, bizni sahna kuta, shunga ko'ra motorgina aytirib bu o'yinni ishlab chiqarga, o'ynab chiqarga nasib bo'lsin hammangizga. Garmonchilar komandasining sostavi bilan tanishtirib ketamiz. 7-sanasida Ilnaz Dudkin, 10-sanasida Adil Jalaliyev, 17-san Aynur Muratov, 9-san Ilnur Ganiyev, 86-sanasında Ayrat Xayrullin, 22-sanasında Razil Kamalov, 23-sanasında Nail Sagdiyev, 8-sanasında İlnar Safin, 18-sanasında Bulat Sharipov, 13-sanasında Bulat Xismatov, ham komandanın qapqaşısı İlşat Xisamuddinov. Biz jurnalistlar komandası bilan tanışıp alayıq. Almaz Gafiyatov kapitan 13 nomer, Jevdet Abdullin qapqaşçı, Razil Valiyev 10 nomer, Farid Salihov 4, İlya Tagirov 5 nomer, Salavat Muhammadullin 9, Ruzal Ahmadiyev 92, Niyaz Rahman 3 nomer. Yigitlarga bizning futbolchilarga alqishlar, o'yin boshlanib ketdi. Garmonchilar o'zlarining taktiklari bilan hozir jurnalistlar komandasining qopqalarına gol kiritib qarayı. Qabatlab ketik, әлегә garmonchilar bu turnirda bir gol da kirite olmadılar. Men shuni eskartib ketesem kela, lekin garmonchilar komandasi o'yin bargan sayin o'yin oldagi o'yinlarga tomon ustara baralar, ham endi o'yinning ta'min tatib qaray boshladılar. Birinchi o'yinda 5 gina gol, ikinchisinde 6 gina gol kirittirdilar. Hammana bit. Azangina qoldi, lekin endi top qopqadan üstkarak uchib ketdi. Shunga ko'ra azangina jurnalistlar komandasi Razil Valiyev hücum yasadı. Lekin pritsel üstkarak yönetilgan edi. Topni garmonchilar komandasi hozir o'yinga kiritashak. Ilshat Xisamuddinov. Bunda yigitlar oshilirga kerak. Mana endi taktika bilan shunday olg'a to'pni irg'itdi, lekin barib yetolmadi bizning adresatga top. Jurnalistlar komandasi hüjumda. Tezgina ular to'pni o'yinga kiritilar. Hammaning endi keskin hüjum. Top shakdangina qopqaga kirmay qoldi. Qopqaning tashqi yog'idan. Qabatdan jurnalistlar komandasi to'pni tushirdi. 4 nomerli Farid Salihov. Ham endi bunda bizning Ilshot Xisamuddinov qopqacha shulay o'yinga aktiv qatnasha. Farid 5 metrda Razil udar. Aferin. Salavat Muhammadullin varotaga taba. Bizning Ilnaz Dudkin 7-sanasida irik bermadi, qopqaga to'g'ri tibirgan. Almaz Gafiyatov boshlab jiberdi o'yinni, lekin shundoq yo'qoltdilar ular. Ilya Tagirov, jurnalistlar komandasi Farid Salihov mana bunda azir turga kerak. Har bir sekundda, birgina sekundada ixtiborni chetga jo'naltirga yaramay. Ham endi har vaqt o'yinda bo'larga kerak. Mana bunda yaxshigina hujum bor. Ilya Tagirov Azangina qoldi, chiqara olmadi. Biz endi ko'rib turamiz, jurnalistlar komandasi soxta big niq ham yaxshi turalar. Ham endi jurnalistlar komandasi uchun halitkish o'yinlarning birisi shulay. Biz endi aytib ketdik, garmonchilar komandasi qizg'anishga qarshi 2 o'yinda o'ttirdilar, lekin endi 3-o'yinda ular yaxshi ham motor o'yin ko'rsatirlar degan umidda qolamiz. Ruscha aytmishli, garmonchilarga necheva terять. Shunga ko'ra ular әлеге matchni 150% qa berilib o'ynaylar. Ham endi men ularning сөйләшүләре arasında тыңлап та тордым. Алар уйлап торалар, киләсе елга инде менә бүген турнир тәмамланганнан соң әзерләнә башлаячакбыз дип әйттеләр. 1 ел алдан. Гармонда әзрәк уйнап, футболны күбрәк уйнарга дип әйттеләр. Гармончылар командасына әлеге мәйданның шул ягында hüjum бара. Lekin bunda endi saqta bek yaxshi o'yin ko'rsatadilar garmonchilar komandasi. Ham endi bir o'yinchiga 3 o'yinchi уже qoplamaylar. Bunda endi har bir o'yinchilarini da olib bitirganlar. Dudkin. Davay Xazagina qoldi. Shtanga tirasidan sapirib top shtangini uvib ketdi deb esadi ular. Dudkin krasavo deylar bunda.
Endi mında bizning janatarlarda qo'shilib, hamindagi garmonchilar komandasining kapitani Ulda bo'lsa, Bulat Xismatov o'zining o'yinchilarini, o'zining yigitlarini ko'chirib berib turadilar. Jurnalistlar komandasi bizning olishini 92-sanasida chiqish yasashisi bizning Ahmadiyev parketga chiqdi. Jurnalistlar komandasi Ilya Tagirov jiberdi. Ay, motor Прострел! Azdangina. Bunda endi bosh bilan so'g'ib bo'la turgan edi. Shutgina. Azdangina qoldi. Lekin shuni aytirga kerak, garmonchilar komandasi Bakovoy birga Sri bizning hukmdarimiz. Aydagiz, o'zingizga olib kelmangiz. Xatar o'yinni. Yiroqtaroq o'ynarga kerak. Ilshad Qosimetdinov 2ga 1. Ayda. Samil Nazdutkin. Dip. Azdangina qoldi. Bizning endi parketdingiz, top tugarak. Aqlli kishilar aytmish. Aqlli kishilar shulay deb aytadilar. Aydagiz, Ilnazga bir qo'l shavig'ali 7-nomerga. Menimcha аңа бәхеткенә yilmaymaymi? Mana şanslari var. Adil Zariyev! 9-nchi pishmoqqa mana ishadiriyi әлеге to'p. Bulat Sharipov yaxshig'ini aytirib o'yinga qo'shilib ketdi. Bulat Sharipov ham blok G'aniyev blok qo'ydi. Bakovoyda ham 9-nomer. Tag'i bir uglavoy. Garmonchilar komandasi to'li sostav bilan soqta. 4 minut vaqt qolib bora. Bizning birinchi taymdan shigar. Azdangina qolib keladi bizning bunda jurnalistlar komandasi hujumda keskin hujum etadilar. Ham olg'a to'pni sirada jiberadilar. Dotkin yura. Shakdangina qoldi. Ozgina qoldi. Menimcha Ilnaz shunday proxoddan so'ng gol kiritirga majburdir endi bugun. To'p bizning maydondan chiqib ketdi. U bizning garmonchilar foydasini. Olg'agina sirada jiberadigan yigitlar. Bizning zamena garmonchilar komandasida 6-nomer chiqdi yolishmasak, 8-nomer chiqqan. Ilnar Safin chiqqan. Ilnar Safin parketda. Aliga anda bizning angama bora Bulat Sharipovni alishtirdi u. Shulay biz hurmatli do'stlar, sponsorlarga da rahmat aytib ketirga kerak. Vamin kompaniyasina, VM Stroy, Tatar radiosi, TNV kanali, Minsk Zorzum adım komandalarına Zorbayan, Siren, Mini Group yigitlerine, kompaniyalarına bek zo'r rahmat aytamiz. Shu to'yni uyushtiruvda o'zining yordamlarini ko'rsatganlari uchun. Shulay o'q Brasseri restorani, Privilegiya kompaniyasi ham VM Stroy. Eng yaxshi yurtlar VM Stroy, eng tamli rizq, eng tamli restoran Brasseri restoranda. Turnir mikrofon Instagram akkauntida shulay o'q o'yin turida ma'lumotlar bor. Hem YouTube kanalında online translyatsiya bor bizning. Shulay shuni aytib ki, Igor Dotkin menda bek yaxshi chista podkast yasadi. Top jurnalistlar foydasini shuni da aytib ketirga kerak. Turnir mikrofon Instagram bitin atmechayt etib, o'zingizga storiesga Instagramga qo'ysangiz biz sizga bek zo'r rahmat aytishamiz. Ham endi shulay artistlar bilan Adil fotoga tushib, shulay ularni atmechayt etib qo'ysangiz bo'ladi. Bizning birinchi taymning 2 minuti qolib bora. Aliga esa 0-0. 0-0. Aytam bit garmonchilar komandasilar o'yinni to'yib oldilar ular hozir. Ularga tag'in bir necha o'yingina kerak, yaxshi o'yin ko'rsatish uchun. Lekin jurnalistlar komandasi bizning hujumda afarin. Ilshad Qosimetdinov qopqachi saqlab qoldi bizning qopqani. Sizning kuchli alqishlar yigitlarga. Ilshad Qosimetdinov bayonni keng tortib o'ynagach, qo'llar yiroqqa suzila. Allohga shukr, qopqada bek yaxshi o'tiralar. Jurnalistlar komandasi mana qopqaga tegib qaradi. Yo'q. Bunda tag'i bir uglavoy. Menga qolsa jurnalistlardan ketgani yo'qmi? Shunday aytim bor. Ish uglavoy bir gol deb aytalar edi. Diris bo'larmi ekan hozir? Bu endi professionallar tayyormani shunga ko'ra agar aybat moment. Ilnaz mana olg'a shundoq olg'a mana aybat. Ozg'ina qotib olgan edi. Ilnaz
Jurnalistlar komandası Rüzelni qışaqlap öbürge mecburdur hazır. Şipşista topunu alıp kaldı. Garmonchilar komandasining bu turnirdagi birinchi to'pi kirayozdi, azdangina qoldi. Это спасение турнира пока. Anda tozalik beradilar mali yaxshi sayfga. Menimcha bu Ilnaz Dutkinga big zo'r psixologik udar bo'lacak. Hozir anga shunduq o'yinga qaytirga kerak. Yo'q, kirisincha ol o'yinda o'yinni ta'mindan olib qoldi. Garmonchilar komandasining taktikasini endi biz anglab oldik. Ular yaxshigina ittirib, soqta turalarda ham kiskingina hujumlar yasab olalar kontratakada. Ilnaz endi bizning shulay yangi ataka yasarga, yangi hujum asarga hozir. Ilshad Hisametdinov big usta kirta topni. Mana bunda Ilnaz Dutkin tamam. Ilnaz Dutkinni tag'im Uglovoy. Mana bu sening 3-chi Uglovoy. Tiz Ilnaz. Vaqt bizning birinchi taym jurnalistlar ham garmonchilar komandasi esa 0-0. Tabloning bir yog'ida 1-0. Ay kichkinagina tanafus, ondan so'ng davom ettiramiz. Biz angarcha tekshirib olaylik bizning tomoshachilar ko'paygandan ko'payar, shulay bet. Kayflar nechik tomoshachilar? Bir qo'sildab qo'qisi bo'ladi. Aydagiz valna jiberamiz. Valna mana bu yoqdan boshlaymiz qo'llar bilan. Ras bu yoqqa ketdi. Aydagiz bu yoqdan boshlaymiz. Ras bu yoqqa ketdi. Vo mana. Aferin, bizni tomoshachilar, bizni janotarlar ko'paygandan ko'payar mana. Biz endi ana shunda ostobod qildab turamiz, ko'rmaymiz-da. Menda endi aferin, final o'yinlarına tag'ida ko'proq kelirlar. Do'stlaringizni chaqirig'iz, Instagramga aytmish aytingiz, kelsinlar mana shunday motor bayram. Hammangizga da salom. Bek zo'r rahmat bizni bilan bo'lganingiz uchun. Almaz Latipov bizga motor jirlar qo'yib tura. Ega direkt bir bag'irga sirkinib olirlar. Bek zo'r rahmat. Tagirov. Hozir akana anglab bitirmediler. Mana tezgina yigitlar. Garmonchilar komandasi maydonning jurnalistlar komandasi yog'ida hozir o'zlarining hujumlarini, bunda endi pozitsion hujumga ko'chmoqchi bo'ldi. Aynur Muratov o'zi. Aynur Muratov. Bunda endi bu big g'adi olim. Jurnalistlar hücumda 10 nomer İlya Tagirov full pas izli. Ilshad Hisametdinov barmoq ishlari bilan gina boyonga bosgan kibik to'pni iska jiberdi. Variatsiya. Sanab ketdi. To'pning barliq ustunlarin Azdangina qoldi. Shulay jurnalistlar komandasi bizning ikkinchi taymni bir kuchli boshlab jiberdilar. Ham endi ular ümitleri ikinci taymga Ilnaz Dutkin! Batırak indi. Ilnaz. Cevdet Abdullin. Vat qapqashi. Vat keskin o'yin ham no moment. Ilshad Hisametdinov. Qapqa qirinan sizg'irib qira ketdi to'p. Hatta qapqaga qaytirganda ulgurmagan edi. So'nggi 1 minut ichida 2 qaynar hujum. Rüzel Ahmadiyev top bilan. İlya Tagirov ham. Bolat Hisametdinov o'zining gavdasi bilan, ambira zo'rosi bilan to'pni qoplay, o'zining qopqasini ham komandani aliga quri isatda qoldiradi. 0-0. Jurnalistlar komandasi Uglovoyni big ko'paytib bera. Lekin bizning soqqa garmonchilar komandasi big sarshil qilanalar. Olga yigitlar, tezgina. Flankda kishi bo'lsa, mana bunda boshlig'ini ko'tarib ulgurga kerak, azrak ko'zlarini ko'tarib. To'pqa tiymagiz dema yigitlar. Oxirgacha chiqib ketsin, ondan so'ng olarsiz to'plarni. Haliga jurnalistlar komandasi hujumda azdangina
Безнең Шүт хөкемдәрләр обрез булмады. Һәм әйбәт пас Яхшы. чыкты. Һәм Булат Ишат Хисамиддинов калкышлары капкачы. Афәрин. Рүзәл Әхмәдиев. Баш белән Рүзәл Әхмәдиев һәм Илнас кагыйдәне бозды Рүзәлгә каршы. Рүзәлнең хәтта түбәтәе салынды башыннан. Аде! Гармунчылар командасының шулай ук моментлары безнең арткандан арта бара. Афәрин егетләргә. Ләкин Җәүдәт абыйны булай гына тишеп булмый. Кабатлыйбыз, ул безнең 1-2 турнирда иң яхшы капкачы исемен алган иде. Һәм әлеге исемне ул исбатлый, үзен бик тыныч тота. Аның йөзендә дулкынлану юк. Һәм Әздән генә кала. Безнең моментлар күбәйгәннән күбәй. Икенче таймда безнең командалар бик яхшы гына кушылдылар уенга. Була шундый матчлар менә бер 5 гол керергә мөмкин. Һәм матч күңелсез. Була шундый матч, карыйсың таблода 0-0, ләкин уен матур. Менә бу шундый уеннарның берсе. Командаларга бик зур рәхмәт. Илназ Дуткин, ләкин аның тубын алып калдылар. Илназ инде үзе монда сакка кайтырга мәҗбүр. Әлегә туп искәрә китте. Илья Тагиров кире үз ягына кайта. Журналистлар салатлар белән уйнадылар Айнурган. Без уенның Гармунчылар командасы инде бу турнирда соңгы уеннары. Соңгы Соңгы 6 минутны егетләр Илназ бигрәк тә син яхшы иттереп үткәрергә кирәк. Илназ, тамашачылар синнән гол көтә. Рональдо, гармунчылар командасының Рональдосы. 7-нче номерларга килсәк, бөтен дөньяда оста футболчылар бар. 7-нче номер астында, мәсәлән, заманында шундук искә төшә Андрей Шевченко 7-нче номер астында чыгыш ясый. Тагын кем? Фәрит Низамиев 7-нче номер астында чыгыш ясый. Шулай ук легендар футболчы. Һәм инде безнең шулай 10-нчы саны. Илназның тагын бер момент әздән генә калды монда инде. Әзрәк кенә скорость җитеп бетмәде. Илья Тагиров китте әле монда алга таба һәм бер уенчыны алды. Бер фин бәреп карый, ерактан бәрү. Һәм инде капкадан бик еракка. Һәм Гарам Тәзәрәлиев кушыла. Аделгә әзрәк кенә урын җитеп бетмәде. Җәүдәт Абдуллин бөтен команданы алга куа. Һәм капкачы Ишат Хисамиддиновны әйтеп китәргә кирәк. Мини футболда бигрәк тә капкачы бик зур роль уйный. Һөҗүмне башлап җибәргәндә һәм инде һөҗүмне каршы көндәш команда тамамлаганда шулай бит. Менә нинди матур алымнар, финлар кулланып уйный башладылар безнең. Менә шундый алга җибәрә. Алга җибәрә, ләкин безнең монда журналистлар командасы 10-нчы санасында чыгыш ясаучы безнең һәрвакыт сакта. Илназ Дуткин шундук прессинг ярдәмендә тупны бәреп чыгара. Ул инде алгы рәтләрдә гел командага кумашаулап тора. Ул инде безнең контратака өчен җавап бирүче егет. Гармунчыларның нәкъ менә тактикалары шундыйрак. Адель Залялиев белән икесе алар бүгенге команданың голлары өчен җавап бирә. Һәм шулай ук алга ыргыту Ишат Хисамиддинов тарафыннан менә Хаталын Залялиевка топ барып җитәлде. Кискен генә монда чыгару кирәк. Адель күрер микән? Адель! Әзрәк кенә тизрәк кирәк иде. Һәм тагын бер момент бар. Безнең журналистлар командасы арасында алышыну 4-нче номер безнең паркетка чыкты. Һәм Илназның 3 моментында Җәүдәт Абдуллин 0-га калдырды. Шуңа күрә таблода бик оста капкачы. Бик тәҗрибәле дип әйтергә кирәк. Тагын бер тапкыр ассызлыклап үтәм. Йөзенә карасагыз, Җәүдәт Абдуллин бер нәрсә булмаган кебек басып тора. Это опыт. Это һәм инде безнең журналистлар командасының моменты. Журналистлар
Һәм шуны әйтеп китәргә кирәк, быел команда 5-нче дуслар шамили футбол турниры командалары бик яхшы әзерләгәннәр һәм командаларның көчләре бик тигез дип әйтергә кирәк. Яңа гына уйнаган Кәрим Тинчурин командасы белән Җырчылар командасы узган ел чемпион калсалар да, менә быел 0-0 исәбе белән уйнадылар. Кубок ел буе Филус Кахировның квартирасында ятты. Менә без Филус белән бер домда торабыз, бер өйдә торабыз. Кубокны 17-нче этажга мендерергә миндә бер тәкъдим бар. Гол! Безнең журналистлар командасы исәпне 1-0 итеп үзгәртте. Алкышлар журналистлар командасына, ләкин гармунчы Һәм голның авторы Алмаз Гафиятов. Мында Фирдүстемаев сандугач дигән җиренең отбывкасы гына җитми. Нәкъ бар суеннарында кебек булыр иде. Ләкин әле гармунчылар командасының кулга тиде. Кул белән уйналды. Командасының көче. Вакыт бар. Минут ярым вакыт бар гармунчылар командасының бу турнирда бер топ булса да кертергә. Карарга. Гармунчыларга Ничек авыр булса да бу сүзләрне әйтергә туры килә, алар үпкәләмәсләр, ләкин мин алар өчен җан атам. Әйдәгез егетләр, алга 1 минут вакыт бар. Хайруллин икенче тапкыр кул. Гол! Журналистлар икенче голны кертте. 9-нчы номер. Һәм голның авторы Салават Мөхәммәдулли. Менә безнең соңгы 2 минутта 2 алка кертеп куйдылар журналистлар уен буе. Хәзән генә калды, хөрмәтле дуслар. Безнең 30 секунд вакыт калып бара. Журналистлар командасы 2-0 исәме белән гармунчылар командасыннан алда. Журналистлар командасы тагыда ашап китте. Айнур Муратов супер блок койды әлегенә. Яхшы. 11 секунд матч тәмамланырга. Матчның соңгы секундлары. Әйдә гармунчылар командасына берничә киңәш биреп кит әле сен, Рамил. Минемчә комментатор киңәш бирергә тиеш түгелдер инде, ул аларга бары тик рәхмәт кенә әйтергә тиештер. Әйдәгез, исәп гармунчылар командасына турнирда катнашучылар өчен бик зур рәхмәт һәм журналистлар командасын җиңүләр белән котлыйбыз. 2-0 Алмаз Гафиятов һәм Салават Мөхәммәдуллин гол авторлары. Гармунчылар командасында бик зур рәхмәт әйтәбез. Чираттагы уен Кәрим Тинчурин театры һәм кадрлар командасы. Алдагы уенны әйтеп китәбез. Кәрим Тинчурин театры Җырчылар командасына каршы тигез исәп белән уйнаган иде. Оештыручылар сүзенә караганда, быел иң оригинал турнирларның берсе. Мәйданда уенчылар әзерләнә, кадрлар һәм Кәрим Тинчурин театры. Кәрим Тинчурин театры узган матчта Мин башта кадрлар командасы исемен күргәч, мен әйтәм, бу нинди берәр инде шаян кешеләр микән дип уйлаган идем. Алар безнең видеографлар, фотооператорлар, концертлар, туйлар, банкетлар, юбилейлар төшерүчеләр. Кирәк булса, игътибар итәсез, ярыймы? Шулай ук монда җырчылар да, алып баручылар да бар бик хисап. Алмаз, рәхмәт. Хөрмәтле катнашучылар һәм хөрмәтле тамашачылар. Безнең татар гармунчылары командасы үзенең уеннарын тәмамлады.
Алар быелгы турнирда беренче тапкыр катнашалар. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Бер кул чабыйк әле гармончыларга. Булар барысы да бүгенге көндә татар дөньясының иң востребованный һәм иң затлы гармончылары. Рәхмәт егетләр, җыелып килүегезгә. Без сезне хәзер тамашачылар залына сатабыз, яме? Килегез шунда рәхәтләнеп турнирны карагыз. Чираттагы уенны башлап җибәрәбез, әйдәгез. Вакыт бара. Кадрлар командасы белән Тинчурин командасы чакырыла мәйданга. Рәхим итегез. Составларга килгәндә Тинчурин командасы составы: Салават Хабибуллин, капитан 10 номер, Хыснетдинов Харис 2 номер, Хыснетдинов Айнур 7 номер, Алмаз Фатхуллин 8, Илфак Хафизов 9, Зөлфәт Закиров 12, Илнур Байназаров 3 номер, Айдар Фатрахманов 4, Руслан Илматов 5, Алмаз Шәмсиев 6, Гарифуллин Илнас 11 һәм Ахметшин Денис капкачы. Кадрлар командасы: Зөлфәт Галимҗанов, капитан 91 номер, Нурсалих Тимиргалиев 22 номер, Рауиз Закиров 13, Илдар Якупов капкачы иде. Башка уеннарда хәзер капкада Алмаз Даминов. Ринат Замалиев 79, Альмир Закиров 33, Руслан Хайруллин 11 номер, Адель Вафин 20 номер һәм Илнар Нургалиев 5 номер. Дуслар, бер игълан бар уенчыларга. Менә безнең бу уйный торган туп бар. Безнең нәкъ шушындый тагын бер туп бар иде. Аны белмисезме кай икәнен? Без аны бүләккә дип алган идек. Бүләккә алган идек без аны. Юк, ул түгел. Тагын бар. Бүләккә алган идек без аны гармончылар. Алып килсәң топы бар. Тиз генә. Без аны гармончылар командасына бүләйтәсебез килә. Ул топны гармончылар командасы тренироваться итеп алардан алганнар булган инде. Дуслар, һәрбер группада хәлиткеч уеннар башланып китте. Хәзер инде группаларда әкрен генә безнең билгеле булачак, кайсы команда нинди урынны алганны, кайсы командалар финалга үтер икән. Нурсалих шундук. Группа этабында Әлегә Тинчурин командасы безнең һөҗүмдә һәм момент. Рауиз Закиров топ белән чыга. Нурсалих Тимиргалиев флангка ул пас биргә көтә. Илдар Якупов безнең хәзер капкачы иде. Хәзер инде мәйданда. Мин бераз гына алга китеп әйтим әле. Менә бу уеннан соң безнең тагын группа этабында 2 уен калды. Һәм шулай килеп чыкты. Ул 2 уенда группадагы беренче опа. Менә бит топны таптылар. Рәхмәт бик зур. Ринат Замалиев штрафной бирә хәзер. Ләкин ул безнең хөкемдәргә юлланган булды ахырсы. Форсаттан файдаланып тагын бер тапкыр безнең турнирыбызга ярдәм күрсәткән спонсорларыбызны атап үтәсем килә. Быелгы турнирның генераль спонсоры, бик саллы спонсоры Вамин Татарстан компаниясе. Рәхмәт аларга. Шулай ук безнең даими спонсорлар да бар. Ул Брассерия рестораны. Елдан ел инде безгә ярдәм итеп килә. Зурзум иҗат берләшмәсе һәм Сирень мини-групп техник группасы. Елдагы безнең мәгълүмати партнерлар Татар радиосы һәм ТНВ телеканалы. Быел безгә 2 яңа партнер өстәлде. ВМ Строй һәм Привилегий компаниялары. Шулай ук быел һәрбер ачыклыйбыз һәрбер уенның иң яхшы уенчысын һәм иң яхшы уенчыга Салават абый, Салават Фатхетдинов махсус бүләкләр әзерләде. Һәрбер уенның иң яхшы уенчысына. Шулай ук иң өлкән һәм иң яшь уенчыга Салават абыйдан бүләкләр булачак. Иң матур голевой паска Азат Абитовтан бүләкләр булачак. Иң матур сейфка точка компаниясыннан бүләкләр булачак. Шулай ук безнең партнерыбыз ВМ Строй компаниясе үзенең номинантларын карап, аларга сертификатлар бүләк итәчәк. Менә шундый
Әйінді Брассери рестораны ең яқшы ойыншыларға, ең яқшы соқшы, ең яқшы қопқашы, ең яқшы хыжумшы, ең яқшы капитан һәм ең яқшы комментатор номинацияларында 5 меңлек 5 сертификат бүләк итәчәк. Менә шундый саллы бүләкләр көтелә. Сезнең командагыз плей-оффка чыга алмаса да, бер үк уеннан китмәгез. Чөнки һәр кешенең бүләк оту мөмкинлеге бар. Рәхмәт игътибарыгызга. Мен берничә матч тыңлап тордым, Фәнил, син комментарийләгән вакытта исәп үзгәрми бер кашанда. Синең шундый магия бар ахрысы, әйме? Командалар гол кертми вообще. Спонсорларны әйткәндә, бер командада гол кертергә җөрьәт итмәде әле. Уенны ничек дип әйтергә, уенны кыздырып җибәрергә кыенсыналар ахрысы. Шулайрак ахрысы. Әлегә бер-берсен өйрәнәләр. Әлеге ике команда, Илнар Нургалиев, Нурсалих Тимиргалиев Илнарга пас чыгарды һәм әздән генә җитеп бетмичә калды. Илнур Байназаров адрессыз пас юнәлтте безнең була торган хәлендә. Чөнки күреп бетермәскә мөмкин Нурсалих Тимиргалиев Салават белән бергә бер уйнап маташты. Нурсалих әлеге команданың диспетчеры ролен үзе алдына куймакчы була, ләкин берники моментта аңлап бетерә алмыйлар. Илнар Нургалиев артка пас сырый менә монда. Дөресрәге күп очракта Салават Хабибуллин аңа комачаулый диспетчер булырга. Салават бүтән җиргә дә өлгерә. Аның буе да бар, ул өстәге топларында ала. Һәм әнә буе да озын булгач, шундук Альмирга юлланган пасны туктатты да Риназ Амалиев. Ох, финт! Салават Хабибуллин әле тагын да озынрак булып күренергә тели. Шуңа күрә чәчен өскә күтәртеп куйган. Быел прическалар номинациясында үткәргә булган икән. Чөнки Филюс Кахиров бик матур чәчен алдырып килгән. Кичә Инстаграмдан күргән булсагыз, турнирда катнашучылар бөтенсе парикмахерга барып кайттылар. Чөнки алар иҗат кешеләре, алар гел матур булырга тиеш. Илнур Байназаров һәм юк. Ой-ой-ой, үзе керә язды. Әз генә. Монда чистайды. Чистайы. Менә прическага килгәндә, Салаватныкы кебек прическа дөньяда ике кеше дә бар иде. Берсе Криштиану Роналду да, берсе Салаватта. Ох, момент! Эх, монда инде Айнур Хөснетдинов гроссмейстерский пауза ясап, Нурсалих китте. Илфак Хафизовка пасны бирде, ләкин Илфак бу күчтәнәчне сатты. Алмаз Даминов капкада үзенең осталыкларын күрсәтә. Адрессыз пас Риназ Самалиев, Нурсалих Тимиргалиев хәзер карыйбыз кемгә пас бирергә тели. Бер уенчыны алдалады. Һәм үз төбенә үзе үк абынып йыгылды. Монда комментарийлар килә шундый кызык. Нурсалихка бүген кызы смайликсыз язган ахрысы диләр. Шуңа әзрәк аңлап бетереп булмый уенны. Әйбәт момент, так. Нурсалих бүген пенальтида кертә алмады. Шуңа бәлки психологик яктан аңа перезагрузка кирәктер. Мәсәлән, менә шанс. Әлегә Тинчурин командасы менә бит. Кагыйдә буенча топ уенга кертелергә тиеш. Сез бер аяк белән мәйданның икенче ягында мәҗбүри басып торырга. Әлегә безнең замена Руслан Хайруллин чыкты, аның орнына Илдар Якупов. Hücumчы, 17-нче номер һәм ул әйбәт пас алды. Ләкин без Рамил белән инде әкрен генә комментарий бирергә тырышабыз, чөнки мин үзем өскә менеп тыңлап утырган идем, анда каты кычкырсаң бик каты баш авырта. Шуңа күрә без инде Рамил белән шундый тактиканы сайладык, тыныч кына. Урта тонда гына. Урта тонда гына, чөнки тамашачылар турында да без уйлыйбыз. Һәм бер нәрсә булмады. Мануэль Нойер уртага чыгып бара.
Адел Вафин, Нурсали һәм пас Позицион. кирәк. Эх, Мындай hücumlarını инде позицион hücum дип атыйлар. Кадрлар бик матур позицион hücumга чыктылар. кемнәрнең инде үткән уеннарны карыйсы килә? Мәсәлән, YouTube каналында сез онлайн трансляцияга керәсез дә, һәм теге төймәне арткарак сыпырсагыз, алдагы матчларны карап була. Һәм әйтергә кирәк, ул бу турнирның видеосы YouTube'та сакланып калачак. Сез Зур Баян аккаунтында шушы матчны тагын күзәтә алачаксыз. Менә мин өйгә кайткач үзем карарга җыенам. Момент. Ах, Илфа Хафизовның икенче моменты тормышка ашмый калды. Илфа әле ул беренче уеннарга килмәгән иде. Менә хәзер килеп җитте репетициясын бетереп. Һәм дөрестән Әйбәт пас, әйбәт. Һәм Илфа Хафизов дөрестән дә күрсәтә, ул очраклы килмәде. Ул команданы көчләндереп җибәрде. Әйбәт прием. Адел Вафин. Мәсәлән, кадрлар командасы капитаны Зөлфәт Галимзянов. Табиблар аңа инде футбол уйнамаска кушканнар, ләкин инде ул бүген командасын ташлап калдырмыйча, соңгы уен дип безгә әйтте. Һәм инде ул тырыша, күрәбез, авыртулар аша уйный. Димәк, әйтәсең килә, Зөлфәт Галимзянов шушы уеннан соң карьерасын тәмамлый. Белмим, әлегә без официаль информация алмадык, ләкин аның команда вәкилләре шундый имеш-мимеш тараткан. Бәлки бу Әлегә Фабрицио Романи андый информация бирмәде. Ләкин ышансаң була. Салават. Пас әйбәт чыкты һәм әйбәт пас чыкты. Салават Хабибуллин бигрәк интеллигентлы футболчы икәнен күрсәтте. Илдар Якупов ерактан тикшереп карады безнең капкачыны. Салават Хабибуллин шулай ук турнирны Әйбәт, Нурсали, хайда синең шәп момент. Аның алдына икешәр футболчы җыела. Адель Вафин уң як флангка күчте. Беренче тайм тамам. Әлегә берәр минут пауза һәм уен шундук дәвам итәчәк. Егетләр, сез сөйләшеп сулар ишеп алыгыз. Һәм якларны алышынабыз. Әлеге уеннан соң ике хәлиткеч уен булачак. Беренче уен алып баручылар белән Салават җыр театры командасы арасында. Һәм шуннан соң инде безнең группа этабын тәмамлый торган уен ул Татар радиосы белән җырчылар арасында. Ике уенда хәлиткеч команданың группадагы командаларның турнир таблицасын инде төгәлләп куячак. Шул ике уеннан соң кайсы командаларның финалга үтүе, кайсы командаларның 3-4 урын өчен уйнаячагы билгеле була. Ләкин плей-офф уеннары башланып киткәнче, быел беренче тапкыр турнирның җыелма командасы министрлар кабинеты командасына каршы гала матч уздырачак. Видеограф командасыннан бер уенчы менә минем бүген съемка ди, һәм кайтып китте. Монда бер кеше дә тик тормый, кемдер мәҗлескә китә, кемдер мәҗлестән килә. Һәм инде командаларны чакырабыз. Әйе. Икенче тайм башланырга тора хәзер. Командалар, әйдәгез, вакыт бара, тамашачылар көтә. Мин икенче елга Фәнил тәкъдим итәм, берәр татарча букмекерлык командасын ачып җибәрергә, шулай бит. Берәр Татарбет. Татарбет. Шундыйрак. Момент, Нурсалих, әйбәт момент. Тагын бер момент. Һәм 5-нче номер шут үз капкасына кисмәде тупны. Кадрлар командасы кертә алмагач, аларга Тинчурин үзләре булышалар. Әйе, монда hücum ясалды, капкачыга шуңа күрә топ аларда калды. Капкада әзрәк урыннан күчкән, барысын да рәтләделәр һәм уен дәвам итә.
Салават Хабибуллин пас берге кіші ізли, һәм үстен жибәрә топны. Алмаз Даминов. Руслан Хайруллин. Альмир Закиров, Көкмара егеті һәм пас кирәк иде, пас. Ай, әзгенә қалды. Нур Салихқа шығып жетмеді. Риназ Замалиев бик ұстайтып ала топларны. Шығып үлгірді топ. Біз енді озған елғы турнирлар білән аналогиялар кетірге яратабыз бүгінгі турнирда. Тағын бір есігізге түшіріп өтірем. Озған елні Кәрим Теншеурен театры турнирында 3-ші орынны яулаған еді. Ан тобы түгерек бұғай. Тәгәри. 8-ші номер. Шындай қысқа бойлы, ләкин бик өткен һәм қызу, резки ойыншы. Нұрсалих бүтін топқа да үлгіріге тырыша. Әйімінде аяққа типтілер. Аның жан досты Салават Хабибуллин аны қаршаларға қар вақыт шат. Мұнда тегі шәхси опека бара. Ой, Риназ Замалиев. Нинди пасны аяқ астынан өткәріп жіберді. Менә мұнда егетлер яңа яқтан ашылалар. Менә мен мәселен Риназ Замалиевның шулай деп футбол яқшы ойнағанын білмәгән идем. Талантты татар егетлеріне сәлесіне талантты футбол, фотоға түшіру һәм башқалар. Альмир Закиров, айбәт пас. Нұрсалих һәм пас керек мұнда, пас. Кім аның досты Салават Хабибуллин күтіп кенә тора? Илнар Нұрғалиев пас. Һәм мұнда 2 ойыншы, 3 ойыншыға 1 ойыншы. Һәм момент! 8-ші номер. Нинди моментны қызғанышқа қаршы юғалтты һәм контрхұжум Илнар Нұрғалиев. Салават Хабибуллин пас бере һәм қапқашы. 10 сантиметр, 10 сантиметр. Риназ Замалиев пас алды һәм күтті кімге беріп қарарға. Алмаз Даминов кері алып қайтты. Рауиз Закиров. Көріп тұрабыз аның техника білен барда яқшы. Бір ойыншыны шықты һәм күтәбіз. Бұлама бізнің. Момент. Контрхұжум Илнур Байназаров. 3-ші номер пас. Ләкин пас шықмады. Ойын қызды. Тамашашыларға ұшайдыр мұндай ойын. Жетінші номер һәм хұжум ясап қарай. Әліге бірде келіп шықмады. Алмаз Даминов пас берге кіші ізли. Ләкин 7-ші номер шындық топны алды үстен. Рауиз Закиров. Зүлфәт Ғалимжанов. Айбәт, айбәт. Пас күтілі, ләкин Біздің бұл ойында бір гол көрес келе мотор. Ләкин әліге ол тұрмыш қаш. Алар бір-бірсін үйреніп біттілер қазір. Илфақ Шахяпов. Міне қазір шын футбол кетті. Шынки командалар енді орып та кеттілер. Мұнда ойнаудан бігірек күтіп орасың. Міне қазір енді шын матчлар болашақ. Бар командаларда бір тек шорттарда. Нұр Хұснединов мотор финтлар көрсеті. Ләкин ол әліге нәтиже кетірмей. Илфақ Хафизов. Илфақның бик көп гол кіртесі келейінді аның. Эпизодны өзін шақар етті. Айбәт момент. Қол, дұрыс. Мұнда хөкімдерінің сыбызғысы бар нәрсені халита егітлер. Алар көрелер, алар икеу, ике яқтан да. Зүлфәт біздің ұртада Руш айтмышри опорный полузащитник ролін өті. Булама момент. Ой-ой-ой, шәп момент еді. Зүлфәт, Алмаз Даминов. Алмаз Даминов ол фотографтан бігірек спортсменға шап тұра.
Бәлки маңа шушы өлкәдә күбрәк эшли башларгадыр. Ах, момент! Менә әле генә Салават Хабибуллинның бу пасы турнирның иң матур голевой пасы була аладыр бит. Казылык Тинчуринга таба китәдер инде безнең, ләкин тукталып калды. Бәлки Алмаз Шәмсиев аның алай булуын теләмәгәндер. Oyun tamamlanırga 3 minutta 40 sekund kalıp bara. Bizim bit komandalar tollana. Mesela Albarışlar komandasında min Gazinur Fayzulin'in kiyinip çıkkanın gördüm. Ol Gazinur Fayzulin'in kiyinip çıkkanın gördüm değil mi? Demek ol da oynayacak hazır. Соңғы maçta. Ol kıyafeti bilen Gatuz'ga şap gite. 8. номер как раз. Шундай кичкенә генә, нык гәүдәле. Алмаз Даминов топны алды һәм пас бирергә кеше эзли, үзе китте. Ләкин юк. Зөлфәт Галимҗанов. Момент шәбиде. Равиз Закиров. Аның Нурсалих әйбәт итеп артка кайтты, ләкин Ринат Замалиев хәзер көтә. Монда инде кагыйда буздылар. Миңа шундый мәгълүмат килеп ишетелә. Менә кадрлар командасының уенчысы менә әле генә топны биргән Равиз Закиров заманында Альберт Нурминский белән Балташ җыелма командасы өчен уйнаганнар икән бергә. Мен сиңа тагын өстәп әйтәм. Менә ул командада 11 номер Руслан Хайруллин, Нурминскийның шәхси видеооператоры, ул аңа миллионнаган караулар җыйган оператор, видеограф егет, бик оста. Ә инде кемнәр белми, Нурминский ул яшьләр арасында популяр рэпер. Бигрәк тә 8-9 яшьлекләр арасында. Моргенштерн конкуренты. Нурминскийның кем икәнен белер өчен берәр бала ясап карарга кирәк башта. Берәр бала ясасагыз, аңа бер 7-8 яшь тулса, Нурминскийның кем икәнен беләсез. Һәм Моргенштерн Әйбәт момент. Нурсалих. Нурсалих, сине бер кайчанда Альфа Vision командасына чакырмаячаклар. Әгәр дә пас жәлләсәң, Капка шусы чыкты. Капкаларын калдырды. Салават Хабибуллин моның белән файдалана алырмы, юкмы? Ләкин файдалана алмады. Салаватның сул аягы аңа хыянәт итте. Адель Вафин әйбәт пас. Нинди пас? Нурсалих! Бәлки Нурсалих бу эпизодны. Нурсалих. Турнирның иң невезучий игрогы дигән исем игълан итсәк, аны Нурсалихка бирергә кирәк. Нурсалихка Азат Абитов бераз гына бозылган казылык бүләк итәм ди. Хәләл булмаган. Хәләл булмаган казылык иң невезучий уенчыга китә. Нурсалихның 30 секунд вакыты калды. Бүтән критикларның да авызларын ябырга. Әйе. Әйдә Нурсалих. Менә бит ул. Башлады Нурсалих һәм төгәлләп куйды Риназмы. Риназ Замалиев кертте голны. 1-0. 5 секунд кала. Һәм шуның белән матч тәмам. Соңгы секундларда кергән гол ярдәме белән кадрлар командасы җиңү яулады. Командаларны сәламләү. Рәхим итегез. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What's love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What's love? Рәхмәт егетләр. Егетләр турнирдагы уеннарын тәмамладылар. Ләкин турнирдан китмәгез.
Biz hozir o'yinning eng yaxshi o'yinchisini aniqlaymiz. Menga qolsa bu o'yinning eng yaxshi o'yinchisi komandaga jing'u keltirgan golni kiritgan Rinas Zamaliyev. Agarda u shunda borib bosmagan bo'lsa, ol gol kirmas edi. Shiratdagi match Salovat Jir teatri komandasi ham olib boruvchilar komandasi. Kommentatorlar olishina kimning o'zini sanab qaraysi kelsa kela, rahim etingiz mikrofonga. Kim o'zini sanab qararga tili? Aydagiz. В темпе yigitlar. Ayda raz va 3 1-2-3 mikrofonni qabzganlar, hurmatli do'stlar, bizning Karim Tinchir teatri ham kadrlar komandasi orasida match tamam. Aylantirib qo'yamiz, ham bizga kerak Salovat Kajir komandasi. Bu gruppada bizning olib boruvchilar komandasining Salovat Kajir teatri komandasining bir necha ham bir jing'u 4 ochko, ham olib boruvchilar komandasining 2 jing'u. Mana bunda bilasizmi, birinchi o'rin uchun kurash borashaq gruppada. Gruppadan chiqib, ayya. Agarda Salovat Jir teatri jingsa bizni sразу finalga chiqa, shulay olib boruvchilar komandasi shulay finalga chiqa. Komandalarni salamlov. Shulay tomoshachilardan da bizning komandalarga kuchli olqishlar. Aydagiz sostavlar bo'yicha yurib chiqik. Salovat Jir teatri Razil Ismag'ilov 25-nomer, Fanil G'aliullin 1, Ilfat Shayxov 9, Oydar G'ayazov qopqoshchi, Danir Sabirov 8-nomer, Rinas Fazli Ahmetov 11-nomer, Eduard Danilov 10-nomer, Zulfat Faxriddinov 12 ham Ilshad Razudinov 7-nomer. Olib boruvchilar komandasindagi o'yinchilar bilan tanishtirib o'tiramiz. Bulat Bayramov 5-nomer, Ilshad Ishaqov 10-nomer, Elmir Jamal 3-nomer, Razil G'ilfanov 4-nomer, Radif Ahmadiyev 2-nomer, Eldos Sadiqov 9-nomer, Rashid Valiullin 10-nomer, Ilshad Vakkazov 7-nomer, komandaning kapitani 6-nomer ostida Fanil Vakkazov. Shulay qopqashi Elfir Zalayev. Tilash rayoni yigiti, xokkeyist yigit. Qabatlaymiz. Bu match turkumda birinchi o'rin uchun qizil kiyimdan olib boruvchilar oq maykalardan Salovat Jir teatri. Salovat teatri. Bizning sразу to'pqa tibib berib qarovni olib boruvchilar komandasi boshqarib chiqaradi. Manda bizning trenercha azrakkina kengashlarda bera boshlar. Fanil bilan ayirib o'ynarga kerak, chunki endi bizning Fanil ijod komandalari arasida master sporti, mini futbol bo'yicha uning oyoqlarigina neytura ko'rganing bormi? Razil G'ilfanov bu turnirda eng birinchi gol avtori ol bizning. Shulay birinchi o'yinda eng yaxshi o'yinchi deb topilgan edi. Ha, shulaymi? Aliga to'p bilan bizning olib boruvchilar komandasi ko'proq hakimligida. Radif Ahmadiyev ikkinchi sanasida. Fanil Vakkazov berib tibib qari, yo'q. Bunda turli odamlar fintlar qo'llana, bunda ko'rinib turaydi. Kishining professionallar shug'ullangani. Hamida Radif Ahmadiyev chiqarib qaradi, lekin Radif azrakkina bunda oyoq g'ayibli. Oyoq g'ayibli, bir narsa ishlatib bo'lmaydi. Hey, andi olib boruvchilarga простительно. Ularning eng muhimi bosh ham til ishlasin. Ham mikrofon tuturga, oy, Moment. Yo'q, bunda bizning birningda qoida buzib bo'lmadi. Yo'q. Hukmdor barasida qoidalar bo'yicha deb aytdi, demak, shulay bo'lashaqda. Bizning Uglovoy Razil G'ilfanov professional hukmdorlar bugun hukmdor eta bizning bo'yinlarimizni, ularga bek zo'r rahmat. Do'stliklari uchun ham endi o'yin ratdan ular birini deya olsa. Razil G'ilfanov pas kiti. Zulfat Faxriddinov, Eduard Danilov hozir to'p bilan 10-nomer. Salovat Jir teatri birinchi topqir bizni hujumga chiqib qaray. Manda endi 7-sanasida chiqish yasovchi Ilshad Vakkazov. Salovat Jir teatri to'pni hozir o'yinga kiritishak.
11 sanasında Salajır Teatrının bombardiri Rişat Fazli Ahmetov Tatishkinin bir tegan bratishkisi Rinas Fazli Ahmetov. Tamaşaçılar şundoq janlanıp gitti. Sırası anladılar. Tanıdılar. Bek tanılgan şahıslar. Oңышlar tilep kalabız. Öt ahir. Eduard Danilov. Şulayıq Salavajır Teatrının treneri bilen de yakından tanıştırıp gitesi bu da jan atıp tıra, özünün ustanovkalarını bilip tıra. Salavajır Teatrının alıştırgısı artisti, Tataristan'ın ot kazanğanından medeniyet hizmetkari Tahir Gaynulli. Lakin anı kabul etip alalıqışlarını. Anı trenerlar toxu dip bilir, şulay bit. Özleri arasında komanda bilen bit. Əzdən günə qaldılar. Fənil Vakaz topunu çıxara. Alğa tabaq hücumga bara bizim Alıb Barışçılar komandası. Lakin top meydandan çıxıb getdi. Şolay bizning Salavajır Teatrının 4 ochko Alıb Barışçılar komandası qag'ida biz 9 sanasında bizning chiqish yasovchi Ildiz Sadiqov azrak qag'idani biz ochib berdi. Bizning bu finalga çıkı oyunları Alıb Barışçılar komandasının 6 ochko. Eğer de Salavajır Teatrı bu oyunda jеңе olsa, to'g'ri finalga çıqa. Mında bizning Jarahat Eduard Danilov Jarahat aldı. Hem haliga bu komandada alışını bulaşaqmı? Aydigiz yigitlar zamena. Mında 7 sanasında bizning Aydigiz yo'q. Eduard kiri chiqdi, barda yaxshi. Mındalar tizgene Rinaz bilen topunu alıştırıp Rozil Rozil aldap urlap alıp gitti. Rinaz Fazli Ahmetov kiriden kolga taba küşire. Karşı Fənil Vakkazov şuluk mında Radif Ahmadiyev da yardımga kelip qarı. Lakin Elşad topunu alıp qala olmadı. Meydandan çıkıp gidiyor top. Bir neçe edip bulmayı. Tügerek. Meydan şiksiz tügül. Danir Sabirov bizning maydanda. Top bilen bek usta. Haliga işite. Rinaz Fazli Ahmetov şulay mında bir güçlüğüne pressing 25 sanasında bizim Salavajır Teatr artisti Razil İsmagilov ikisi güçlüğüne pressing yasab aldılar. Şulay bizim Alıb Barışçılar komandasına Bulat Bayramov da kelip çıkıldı. Aferin. Aydar Gayazov. Aydar qapqaşçılar üçün xas bulmagan nomer bilen qapqada basa 8. nomer. Şonda alqanı deb etdim dey hakidagi topni alğa jibere. Haliga bizning ko'rganimiz ise 0-0, lakin mana bunda tezgina Alıb Barışçılar komandasi keskin lakin Zulfat Faxriddinov bizning topni eng g'oddiy usul bilan Elsur, sen bilasizmi bizning qonaqda kimlar bor bugun? Yo'q, kelganlarmi? UFC soğuş türlerinde birinci Tatar yigiti Rinat Faxriddinov foydaga alqışlayıq, o bizning tribunada o'tira. Bek zo'r rahmat. Bizning turnirda bo'lganligi uchun, bizim bilan bo'lganligi uchun. Hamda bizni Salavajır Teatri azdangina topni qopqaga kiritmay qoldi. Hozir sırov tuva Rinat o'ynarmi ekansan? Rinat qayda albatta endi bu professional yarışlarında o'zining kurashlarida o'ng'ishlarga tilab qoladi. Mana bu Salavajır Teatri finalga chiqish uchun birinchi to'pni kiritib qo'ydi. Endi bizni Tahir Gaynulli sini. Gol attira. Eduard. Aferin. Alıb Barışçılar komandası. Bizim tezgina o'yinni qarshi yoqqa ko'ndashlar yog'ina kuchirib qaradi, lakin bunda hali saqta bek yaxshi o'ynaganlar yigitlar. Alıb Barışçılar komandasining bizim bunda zamenaga turuvchi yigitlari da birisidan birisi tanish yigitlar. Bulat Bayramov, G'azinur Fayzulin, Radif Ahmadiyev ihtibor bilan kuzatalar o'yin borganin, hamda ular shundoq birarsi olib ketsa, ularni alishtirib qo'yirga azirlar. Shakir hakkini azdangina mundaqla bitirmadilar bir-birisin. Haliga topni bir yoqdan ikkinchi yoqqa shortamiz.
Oyun tınışlanıp gitti azrak. Менә монда трибунадан Мында уенны киптерергә дигән киңәшләр дә килә башлады. Коротырга кирәк, киптерәбез. киптерегез, топны тотыгыз диделәр. Ләкин әле монда безнең уенны киптерерлек беренчедән бер генә топ кергән. Вакыт әле бик күп. Хәйрам, беренче таймның икенче 2 минут ярымы бар. Шуңа күрә бу киңәш бик урынлы микән? Алып баручылар командасы үзләренең өйдә өйрәнеп килгән берничә күнегүләрне эшләп карадылар, ләкин инде монда килеп чыкмады. 10 санасында безнең егетебез топны тотып калды һәм Фәнил Вакказов бәреп карый. Фәнил шундук Гафу итенә үзенең иптәшләреннән. Егетләр арасында гафу итенде. Утырып алып барыйм әле, яме? Аяклар Утырып алып барып кара, безнең хәзер алдагы уен безнең миңа да утырсаң ярый. Алдагы уен безнең шулай ук хәлиткеч уен. Хәлиткеч уеннарның берсе. Һәм менә монда Салажыр театры алга чыгып карый, һәм инде капка чыгага монда бик зур Эльфир Заляев. Үзенең капкасына топ кертергә каршы алдагы уенга күчәбез. Шулай ук Татар радиос һәм җырчылар арасында хәлиткеч уен булачак. Шулай ук финалга чыгу буенча. Шиста алынды топ. 3-2 чыгалар хәзер. Әзрәк кенә монда чыгарып карыйк. Тиз генә Фәнил әзрәк кенә. Афәрин. Тизлек һәм бәхет җитеп китмәде монда. Салават җыр театры әлегә 1-0 исәбе белән Афәрин. Афәрин. Әйбәт монда уен Зөлфәт. Монда уен бик яхшы бара. Әлегә хөкемдар барысы да кагыйдәләр кысаларында эшләнде ди. Шуңа күрә Илшат Ваказов кызганыч сиңа Топсыз кала. Топсыз кала. Фолсыз калды. Эрнәс Фазли Әхмәтов топ белән. Илшат Ваказов менә бит топ үзенекен. Монда аңлап бетермәделәр. Әзгәнә егетләр бер-берселәрен. Бу турнирда бер фамилиялы команда белән шушы гына. Юк, Тинчурин театрында бар әле безнең бер фамилиялы уенчылар һәм менә алып баручылар арасында бар Ваказовлар. Шулай ук турнирда бер туган Әхмәдиевлар уйный. Берсе менә әлеге алып баручылар командасында Рәдиф, журналистлар командасында Рүзәл һәм Данир Сабиров монда үзенең кайсы ягы белән алып калды топны. 5-нче ноктасы белән. Беренче тайм тамам. Исәп 1-0. Тахир Гайнуллин үзенең командасын монда үзенең янына җыя. Үзенең установкаларына бир Тахир. Икенче таймны да бик матур гына итеп үткәрсеннәр. Тахир инде безнең профессиональ хоккейчы. Шулай ук алып баручылар командасының әле мондый хәлдә калганы булды микән, юк микән, Рамил? Җиңелеп баралар. Бу турнирда беренче тапкыр. Айдар сиңа әйтәләр. Трамвай куйсаң да юк. Безнең инде монда турнир микрофонның кискенләшкәнен киңәшләрдән дә белеп барабыз. Уенда катнашучылар да һәм инде безнең мәйдан читеннән дә монда бик күп киңәшләр килә. Икенче тайм. Салажыр театры уенны башлап җибәрә үзенең мәйданында. Капкачыга җибәреп карыйлар. Капкачы шундук алда һәм 7-нче санасында әздән генә топны эләктермичә калды. Беренче минутлардан ук уен кискен бара. Фәнил кемгә пас биргәзли. Беренче уенчыны ул үтеп китте һәм шундук стеночка һәм удар. Юк. Булар моны шулай ук өйдә әзерләп килгәннәр. Хәерле кич, хөрмәт. Безнең монда комментаторлар янына турыдан тур эфирга Филус Кахиров килеп кушыла. Филус берничә сүз шушы турнир турында һәм инде сезнең команда хәзер Татар радиосына каршы чыгыш ясаячак. Татар радиосы әлегә 6 очко туплап группада беренче бара. Сүзне дөрес башламадың. Хәзер безнең команда Татар радиосын җиңәчәк. Шуны карап торыгыз дир. Филус миңа әйтте, ничек итеп уйнарга кирәген.
Һәм инде кубок 5-нче этаждан 17-нче этажга көчеп утырачак. Дип уйлый күрмәгез. Рәхмәт Фирис Кахиров өзенең Әйбәт пас шықты Рәдифтән һәм әзрәк кенә тизрәк кирәк иде бу пас, турырак. Безнең инде монда киңәшләр буенча уенны корыта башладылар. 7-нче санасында Әйбер топ өстенә баса күрмәгез егетләр, бу хәтәр. топ бит ул түгәрәк дип әйтер иде Илшат Фазли Ахметов булса. Әлегә флангта кискен көрәш бара монда. Ринас Фазли Ахметов һәм Рашид Валиуллин. Фәнил пас эзли Илшатка бирде. Илшат Ваказов үзе керә һәм Монда без әзрәк кенә кагыйдә бузу булды. Штрафной. Топка кем килер иде икән? Минем уйлавым буенча Фәнил әлегә топ янына килә. Шулай Илшатның без яхшы төс удар бар икән беләбез, ләкин юк. Без уйлаган барып чыкты. Безнең алып баручылар командасында замена алып алды тиз генә. Һәм Фәнил монда үзе бәреп карады. Стенкага бәрде һәм тагын бер удар. Айдар Гаязов. Айдар Гаязов әздән генә. 5 метр калдырга кирәк егетләр, әзрәк кагыйдәләрне белергә. Безнең хөкемдар аңлату алып бара. Әйбәт. Рәдиф Ахмадиев һәм бар момент. 2010 елдагы Луис Суаресның моментын искә төшерик. Ул Пенальти. шулай. Алып баручылар командасы Салават Жыр театры командасына пенальти һәм инде безнең топта. Һәм кызыл карта. Данир Сабиров кызыл карта алды. Димәк, мәйданнан ул чыгып китәчәк. Һәм 4 кенә уенчы калды, ләкин Алайда буламыни? Алайда була һәм гол! Фәнил Ваказов үзенең сүзен әйтә. 1-1. Һәм безнең Салават Жыр театры. Рамил бишәү уйныйлар бит, бишәү. Рамил. Данир бу матчны кызганычка каршы пропускает, чөнки кызыл карта алды. Безнең уенчылар саны 8 мәйданда, шулай була? Әйе. Аның урынына башка кеше чыга ала, ләкин зур футболда башкача. Анда инде удаление алса, димәк, матч ахырына хәтле алар бер уенчыга кимрәк уйнарга тиеш. Без инде монда күрәбез, Данир Сабиров бик борчыла, ләкин инде бу спорт берничә итеп булмый. Әйбәт момент, Ринас Фазли Әхмәтов топ белән һәм юк, бу Эльфир өчен бу симәнке чиертү генә. Илшат Ваказов, нинди момент! Алып баручылар команда безнең уенның тәмен тотып алдылар һәм Гол Илшат Ваказов. Илшат Ваказов. Менә бит, шундук момент һәм 2-2. Салават Жыр театры. Шундук җавап бирделәр. Ерак санда калып куярга булмадылар һәм инде афәрин дип әйтәсе килә. Алар тиз генә итеп җавап бирделәр. Илдус Садыков урынына Рузил Гыйльфанов чыкты. Газинур Файзуллин, Илшат Ваказов. Газинур белән Илшат радиода кичләрен эфирда алып бара, аларның тандым яхшы. Әлегә пас көтелә кемгә дә булса һәм Монда аларга Нияз Рахман гына җитми дип әйтергә кирәк. Тренердан командага үтемле сүзләр ишетелә монда. Бик үтеп керә торган. Тахир андый сүзләрне инде мәйтмешли кисәгә зәп тормый шул. Рәдиф.
Уртага алып карый. Ләкин монда Ринас Фазли Әхмәт отын алып китә һәм сарада 3 уенчыга икесе. Кире чыгар һәм әздән генә калды. Ринас бик шәп моментны әздән генә калды, кертә алайды. Әлеге алып баручылар безнең һөҗүмдә. Пас Илшатка, Илшат кире кайтара Фәнилгә, Фәнил пасны кире Илшатка кайтарды. Илшат пас биргә изли урын. Радиф Әхмәдиев, Фәнил Ваказов, Рузил Гыйльфанов һәм капкага таба тизәмәкче иде, ләкин юк. Әлеге топны алып калдылар. Топ алып баручыларда 3 минут калды матч тәмамланырга. Тамашачылар игътибар белән карап тора. Бик матур пас. Һәм юк. Чиста һәм топ Салават җыр театрында калачак. Юк. Бу алып баручыларга күчте. Хөкемдарлар үз карарларын үзгәртте. Әлегә таблода 2-гә 2. Һәм пас дөрес бирмәде Газинур. Әйбәт пас. Хөкемдәрне тыңлыйбыз. Салават җыр театры топны хәзер уенга кертәчәк. Гол авторын Айбәт Зөлфәт ерактан тикшереп карады капкачыны. Нәрсә булыр дип, ләкин топ бик еракка китте. Уенга Илмир Ямалов кирергә тора. Шушы алып баручылар командасын көчәйтеп җибәрергә дигән уены бар. Ул разминка ясый әлеге моментта. Зөлфәт Фәхретдинов топны уенга кертергә әзерләнә. Уен тәмамланырга минутта 45 секунд калды. Һәм ворот артында без Данир Сабировны күрәбез. Ул бик борчыла. Һәм Зрузил! Әгәр дә безнең уен нәкъ менә шу исәп белән 2-гә 2 исәп белән тамамлана икән, алып баручылар командасы безнең туры финалга чыгачак. Данир гына түгел, монда Тахир Гайнуллин да бик каты борчыла. Илфир барысында контроль астында тотты, ләкин туп чыгып китте. Үзе дә әзрәк шатанланып китте. Ярар, әйдә. Фәнил Ваказов пас бирергә кеше эзли һәм һөҗүмне башлап җибәрә. 3 уенчыны алып калды. Илшат Ваказов. Хәзер инде алып баручыларга 100% сакта торырга кирәк. Хәлиткеч секундлар калып бара безнең. Әйбәт момент һәм Булып чыгыр микән, гол юк микән, хәзер инде беләбез. Һәм Зөлфәт Фәхретдин алдап китте һәм Радиф Әхмәдиев аздан гына калды. Егетләр 27 секунд вакыт калды. Әлбәттә инде бу Хәлиткеч Салават җыр театрына волейдольный конец. Волейдоллы Очко матч күбрәк кирәк. ахыры бу. Әйбәт һәм соңгы угловой. 10 секунд вакыт. 10 секунд вакыт. Егетләр тизрәк. 8, 6 һәм нәрсә булыр? Шәп момент иде. Шәп, ләкин юк. 2-гә 2. Алып баручылар финалда. Living like a lover with a red iPhone. Looking like a tramp, like a video bam. Demolition woman, can I be your man? Wrestling and dancing and flashing little light. Television lover, baby, coordinate. Sometime, anytime, sugar me sweet. Little Miss Innocent, sugar me, yeah. Yeah.
алып барушылар һәм Салават жыр театры командасының ойынында ең яхшы ойыншы деп танылды Илшат Вакасов. Группа этабының соңғы ойыны. Бірінші орын үшін группада жыршылар командасы һәм Тота радиосы. Алқышлар белән озатабыз сезне мәйданга. Мәйдандағы кішілер таныштыруға мұқтаж түгел. Бұлар барысы да енді заятлы футболистлар. Деп әйтик, біз барбызда футболисты любители. Бәләкәй шақта барбызда футбол ойнарға қиялланған едік. Футболист болуға қиялланған едік, ләкин футболист болу ол бек жеңіліне түгел. Шаңа күрә менә шушы любительский уровеньда егетләр барысы да футбол уйныйлар. Күрәсезме, артистлар, иҗат кешеләр арасында футболны яратучылар, аны уйный белүчеләр шактый. Менә хәзер Б группасында беренче урынны алу өчен уен бара. Тота радиосының кесәсендә 2 җиңү бар. Жырчыларның кесәсендә 1 җиңү һәм 1 тигез исәпкә уйнау. Димәк, жырчыларны каушатсам да, шуны әйтим, бу уенда аларны бары тик җиңү генә канәгатьләндерә. Әйе. Тота радиосына инде бу уенда любой счет белән, теләсә кайсы счет белән ничья да җитә. Илшат Гарипов, Тота радиосының якын дусты, әйткәнемчә, турнирда бердән-бер җырчы булмаган кеше, ләкин инде ул турнирның башыннан бирле Тота радиосы командасы өчен чыгыш ясый. Башта Тота радиосында егетләр бик күп түгел. Соңгы вакытта гына алар күбәйеп киттеләр. Тота радиосы егетләр радиосына әйләнде. Быел безнең турнирда Болгар радиосы катнашмый. Болгар радиосының кайбер уенчылары авыртып киткән. Алар шуңа күрә русча әйтеп әйткәндә не рискнули турнирда катнашырга. Һәм инде бераздан тик ул уенчылар авыртып китү сәбәпле командалары тулмады. Шуңа күрә быел Болгар радиосы турнирда катнашмый. Шулай ук узган елны безнең спонсорлардан төзелгән команда бар иде. Быел ул командада катнашмый. Алар урынына яңа 2 команда керде. Кадрлар һәм җырчылар, гармончылар командасы. Менә командалар инде шактый гына алдылар әйе. Бу Илнар Яловның фирменный почергі. Әйе, ул яхшы кеше. Футбол кырына чыккач ул бик принципиаль әйләнә. Мәйданның бер генә метрында көндәшләргә биргә теләми. Чын сакчы. Рамил күптәнге дусты Иса Бадретдиновка бирде. Һәм ай-ай-ай, Филюс Кахиров. Узган елны Филюс Кахиров Ринас Фазли Ахматов белән бергә икесе иң яхшы бомбардир исеме өчен көрәшкәннәр иде. 9 гол кертеп, Ринас җиңү яулады. Филюс узган турнирда
5 gol kiritdi, 5 gol. İnsan Badretdinov o'zgan yilgi turnirning eng yaxshi o'yinchisi. Mana flank bo'yicha bora. Ha, Filus, ikkinchi moment. O'zgan yil Filus Kahirov. O'zgan yil turnirda Ijrochilar komandasi jingani, ularning kapitani Filus Kahirov turnirning eng yaxshi kapitani deb topilgan edi. Ko'pgina nominatsiyalarni o'zgan yil ijrochilar olib bitirdilar. Shulay bo'lgan tishda endi jinggan komanda butun don shuhratni o'zine ola. Biz trenirovkalarga yurgan vaqtda Insaf Badretdinov ol ko'proq hujumchi bo'lib o'ynaydi. Ammo endi ikkinchi yil turnirda uni komanda soqqa qo'ya. Ham ol pozitsiyasini olishtirgach, eng yaxshi o'yinchi deb topildi. Bu yilda bir soqta o'zini ko'rsatgan nomina bu yilgi turnirning oshishi deb aytaylik biz Totar Radiosi komandasi. Ular bu oshishga endi ko'pdan keldilar. Abi shunday aytira kerak. Totar Radiosining sostavi o'zgarmagan. Totar Radiosining sostavi o'zgarmagan ularning. Ularga bir bor tek Islom Kalimulling nastaldi. Qolgani naq 2 yilni o'ynagan yigitlar. Tigi yilni yo'lda bo'lish sababli Totar Radiosi komandasida Zulfat Nurov o'ynamagan edi. Ayol, maxsus turnir bo'lasin bilib yo'l o'tirga ketdi. Bu yil keta olmadi. Shunga ko'ra ol turnirda qatnasha. Bu yil xotini jibermadi. Xotining aytdi, "Nindi yo'l, nanasi turnir." Shunga ko'ra biz Gulnosga rahmatlarimizni aytamiz, Filus demeydi, Zulfatni bizning saflarda bo'ldirgan uchun. Filusning xotini Ilmira ismli. Farid Nizamiyevning xotinining haliga ismi yo'q. Chunki uning xotinida yo'q. Ilsur Sharifjanov ikkinchi oyog'i bilan to'xtatib qoldi to'pni. Ijrochilarning kombinatsion o'yin kelib chiqa. Farid Nizamiyev, maydon tamomlandi. Poli bitdi. Menga qolsa, Totar Radiosining qopqasida Ilsur Sharifjanov ularning tobishi. Men aytmayman, Boybulat tabiiy turadir, lekin Boybulat bu yil CSKA strukturasına ko'chdi. Ol armiyaga ketdi. Ilnar Husaynov o'zining jon do'sti Farid Nizamiyevni qopshab qaradi. Ular bizning trenirovkalarda X1 komandada o'ynaylar. Ilnar Husaynov ko'p siylashmagiz. Ilnar Elovning Firmin udari, ona hamda duel. Inson Badretdinov to'pni qo'yib jetdi. Ramil Azgina ona nishik deb aytdik endi. To'lab keta olmay ishi qoldi. Totar so'zlari to'g'ri bitirgan shetinroq. Rayan Sadriyev, Mamadish rayonining otqazgan artisti. Rayan Sadriyevni kimlar bilib bitirmay, ol zamanında Salovat jir teatrında akrobatik biyular yasay turgan yigit edi. Shundan so'ng ol o'zining stolni karyerasini boshladi. Rayan bugungi kunda Mamadishda yashab ijod etdi. Ol Mamadishda bolalarni gimnastikaga o'rgatdi, ham big motor yumornoy kliplar tushirdi. Kechagina ol O'zbekistondan qaytib tushdi.
Өзбекстанда ол кеше мәжіліске барған екен. Районның инстаграмына кірсәгіз, қарай аласыз. Илнар Ялалов, все в пределах правил. Фәритнің 3 доли секунд уақыты бар еді, тибір үшін. Чөнки анда бик қаты аңа қаршы келедір Илшат Гарипов. Фәрит ортадашыла, Илнар Ялалов өзінің ударына бик қаты шанды. Илсур Шарипжанов турында біраз айтып кетейік. Илсур хоккей білән қызықсына. Ай-ай-ай, Фәрит нәнишәптір гіл шол пішмаққа тарта. Не үшін Фәритні шол пішмаққа тарта? Чөнки Фәрит яши Сибирский трактта. А Сибирский трактына тәрсәден қарасаң, ол шол тирәләрдә. Исаб Бадриддинов тіш тырнағы білән ябыша. Меңа қалса, Исаб Бадриддинов, Илнар Ялалов турнирның иң яхшы 2 сақшы пары деп ойлаймын мен. Мындай һәм шуңа исбат итеп әле меңа қалса, меңа хәтерем ялганламыйдыр. Жырчылар командасына әле 1 гол кергән икән. Жырчылар командасына. Айык. Жырчылар командасына. Егетләр, беренче тайм тамам. Ойынның житті екені көрініп тұра. Егетлер, ол бетіне гол кіре тұрған Руки болмағандар. Бартыға барады реміне? Мен көрмәдім. Спорный момент болған екен бұл эпизодта. Қызаншы қаршы. Бәлки экранда повтор қарап болар. Достар, экраннарда біздің турниріміздің партнерларының ішлерін көре аласыз. Міне ВМ-строй компаниясы, шәһәр шетінде мотор илертсі. Алар біздің бүгінгі турниріміздің партнерлары. Туры трансляциялар ұйыштыру. Міне бүгін біздің оқиғаны уже түсіріп интернетта көрсетелер. Адам сотворение прекрасного жәмғияты. Нинди момент! Ай-ай, Раян Садриев нинди ұстапас шығарды Фәрит Низамиевқа. Достар, мен тағын бір тапқыр номинациялар турында әйтіп ұзайым. Біз әр уақытта ғашат өзіміздің турнирда 6 номинацияда жеңушілерін ашықлайбыз. Ең яқшы қапқашыдан башлап, ең яқшы комментаторға қадар. Шулай ук быйыл һәрбер уенның да иң яхшы уенчысын ашыклыйбыз. Аларга без ул исемлекне язып барабыз. Аларга Салават Абый Фатхетдиновтан айрым бүләк булачак. Нинди момент! Ох, Илнар Ялалов үзе кертә язды. Капкага. Әйткәнемчә, бу матчта жырчыларга җиңү комачауламас иде. Миңа калса, бу уенның язмышын 1 гол хәл итәчәк. Һәм менә ул әле генә керә аладыр. Дуслар, менә турнирда тагын бер яңа исем. Казан егетләре коллективының солисты Радик Шәрәфиев. Инде Казан егетләрендә ничә состав алышынганын бер кеше дә белми бугай. Менә хәзер яңа состав аларның, шуларның берсе Радик Шәрәфиев. Казан егетләрендә шулай Айдар Әгълямов калды.
Жыршылар командасының қопқасында башта Айдар Әғлямов тұрға тиіс еді. Ләкин Айдар Әғлямов ниндей сәбәпләр арқасында тұрмаған. Илшат Филис Кагиров, ай-ай-ай. Достар, тағын бір ескізге түсірейін. Бұл ойын біткеннен соң біздің күргәзмә ойыны болашақ. Турнирымыздың ең матур мезгілләре якынлаша. Бізге қонаққа келділер министрлар кабинеті командасы. Біз оларға қаршы хәзер турнирның жиылма командасы белән ойнayacakбыз. Һәрбер командадан икешәр ойынчы, командалар әзерли торыгыз делегатларыгызны. Һәрбер команда 2 ойынчыны тәкъдим итә. Үзегезгә карагыз. Плей-оффка чыккан командалардан ойынчылар күбрәк булса да ярый. Ешрак алышырсыз. Фәрит Низамиев, прострел, Филис Кахиров мындай пасны көтмәде. Момент әйбәт иде. Мин сезгә хәзер турнирның 4 ел дәвамында үткән турнирның бүтән җиңүчеләрен әйтеп чыгалам. Турнир беренче тапкыр 2016 елда үткәрелде. Анда җиңүче булып калды алып баручылар командасы. Икенче елны турнирда җиңде тамашачылар командасы. Өченче елны турнирда җиңде татар музыкантлары, татар диджейлары, татар блогерларыннан төзелгән җыелма команда. Без шаккаттык аларга. 4нче турнирда җиңде татар җырчылары командасы. Һәм менә бүген 5нче турнир. Тагын бер 2 сәгатьтән турнирның җиңүчесе мәгълүм булачак. Без әле Алла бирсә бу турнир белән генә тукталып калмасбыз дип уйлыйбыз, чөнки бик матур пандемияга хәтле бик матур турнир туплы тамаша дигән проектны башлап җибәргән идек. Ул проект кысаларында менә шушы артистлар, иҗат әһелләре районнарга килеп, районның я администрациясе, я ниндидер башка командаларына каршы дусларча уен үткәреп, шуннан соң районның үзәгендә концерт куйган идек. Ай-ай-ай, алар күп итеп. Ай-ай-ай, нинди момент Иса Бадретдиновның тибуен Илсур Шәрипҗанов. Илсур Шәрипҗанов каплады. Токтап торыгыз әле вакытны. Бу бик хәл иткеч уен. Замена кирәк, замена егетләр. Илшатның да аяғы ауырткач инде, димәк, удары мышцыга эләккән. Мышцы ул бик озак төзәлә инде. Ул бик авыртулы җәрәхәт. Әгәр дә мышцыларың булмаса, ул бер нәрсә булмас иде. Но Илшатның бит мышцылары бар. Шуңа күрә аңа авыррак. Илшат майданнан китми, ул үзенең команда өчен бик мөһим икәнен аңлый. Пас кирәк. Ай-ай-ай. Игорь Дмитриев, Инар Ялалов. Үзенең стилендә киреңне Илнар Хусайновны борчылма, третий гына әле, яме, син бик каты борчыласың, брат. Нарушение численного состава. Сіз Алтау бит татар радиосы. Судьяға әйтергә кирәк, судьяға. Ничә бала әйтәсез?
Егетлер тіш тырнақлары белән ябышалар. Монда буларның джокерлары Раяз Фасихов бар. Но Иса Бадретдиевның ұзын аяклары. Ох! Пас керек! Ай! Достар, турнирыбызның қонақларын сәлемлейбіз. Біздің алып барушы командасының қапқашысы болған Рамил Шәрәпов. Шәрәфиев деп айтасы келді. Халықта ол енді пандемия уақытында Шәрәпжан болып танылды. Пандемия бітті, ләкин Шәрәпжан хаман яши. Фәрин Замиев. Тегінде алдан нападающий жетмей. Бірнәсе olmadı Рамил. Рамил бірнәсе болмады. Қызаншы қаршы бірнәсе болмады. Ой, Исур Шәрипжанов нишлие. Бұл турнирның ең яқшы қапқашысы болырға шәп заявка. Мына бет нендей шәп кішіні аштық турнирда. Жыршы Исур Шәрипжанов. Неше кетіп, шәп етіп, қапқада тұра екен бет. Искеткеш. Ай-яй-яй. Опа! Штрафной. Желтая карточка. Эй. Тидең Исав. Бітің кіші көрді. Алай іштәмәгі сігітлер. Сізді тамақшашлар қарап отыра. Сәңгәт кішілер ол эталон болырға тиіш, эталон. Бірнәсе yok топқа ойнадылар. Опа, бұтар астына шып етті Инсафның. Кискен ойын, жігіттер финалға шығу үшін тартша. Егіттер, біз чисто уақыт ойнамайбыз, біз грязный время играем. Уақыт тамам, есеп 0-0. Демек. Hürmetli konaklar, demek bu oyunda тигіз есеп Татар радиосын қанағатландырды, һәм алар шул рәвешле финалга үттеләр. Хәзер ихтибар, сезнең уникаль мөмкинлек бар. Бер кешене күрергә. Безгә бүген конакка килде. UFC да сугыша торган беренче татар егете. Ринат Фахридинов, Ринат. Первый боец UFC, татарин. Ринат Фахридинов. Ринат, сен безнең бик дәрәҗәле кунак. Бір-ике сүз безгә турнирга тамашачыларга какие впечатления
можешь на русском, можешь на татарском, как тебе комфортно? Хайрлы кен, исәнмесез? Дальше продолжу на русском. В первую очередь, спасибо за приглашение. Столько народу, столько болельщиков свой выходной день пришли посмотреть. Молодцы, что ведете здоровый образ жизни. Такие турниры, они очень сильно сплачивают. И как говорится у нас в Татары, только алга. Рахмет. UFC-ni нәрсә икәнен беләсездер инде. Шундагы беренче татар егете Ринат Фахретдинов. Ринат, ты не откажешь в автографе и фотографиях нашим спортсменам и нашим зрителям? Нет, конечно, не откажу. А так, если на замену надо выйти, я тоже могу выскочить. Хорошо, ты можешь спокойно играть за команду Кабинета министров. Потому что спасибо команде Кабинета министров, они пригласили тебя, я знаю. Да, спасибо Насибуллину Назилю за приглашение. Но я думаю, если на ворот стану, бить-то сильно не будут. Не будут. Топ синен куркачак. Мына инде егетләр безнең турнирга килгәннәр, карагыз әле. Демәк, турнир дөрес юнәлештә бара. Хәзер дуслар, бик кызыклы уен көтелә. Безгә кунакка килде министрлар кабинеты командасы. Бу уенны комментировать итәр өчен без профессиональный комментатор чакырдык. Акбарс уеннарын татар телендә алып баручы ТНВ каналы комментаторы Ильяс Газизовка сүзне бирәм. Кабаттан хәерле көн бөтен футбол сөючеләргә. Фәнил мине тәкъдим итте, ләкин әле ул үзе дә хәзер комментарий позициясенә әйләнеп китәчәк. Димәк, көтелгән уен бүгенге турнирның кунаклары чыгыш ясаячак. Турнирда уйнаган җыелма командага каршы Капмин дип кенә без аны кыскача гына атыйк. Алар хәзер күнегүләр ясый, алар әзерләнә. Алар даими чыгыш ясап тора дәүләт хезмәткәрләре спартакиадасында. Бу команда футболчылар гына түгел, алар бөтен спорт төрләрендә түгел яхшы башкаралар, ләкин бүген алар турнир микрофонда уйнаячаклар футбол. Сәламлик аларны. Раз. Мин Фәнил карап торам, хәзер җыелма команда киячәк сары манежкалар. Да. Җыелма команда составына журналистлардан 2 уенчы тәкъдим ителде. Салават Мөхәммәдуллин белән Илья Тагиров. Егетләр, кемнәрне уйныйсылар килә? Монда ирекле һәрбер командадан, менә мин мәсәлән чакырыр идем Җәүдәт абый Абдуллинны воротага. Исаф уйныймы? Кемнәр уйныйсылар? Данир Сабиров чакырыла җыелма командага. Первую пятерку формируем. Данир китмәдеме, киттеме? Филюс Кахиров чакырыла. Менә безнең заслуженныйлар чыксын әле. Безнең заслуженный уенчылар бар. Мин уйнамыйм пока, мин комментировать итәм синең белән бергә. Заслуженный игроклар бар бит безнең, заслуженный җырчылар бар. Кая соң алар? Иптәшләр, командалар, Рамил, Шарафиев, кил менә монда. Бөтенегез уйнап чыгасыз, яни борчылмагыз. Уенчыларның әлегә травма, шуңа күрә алар әзерләнә хәзер финал уеннарына. Шуның өчен генә кайсы берсе махсус баш тарталар уйнаудан. Булай хәзер һәр командадан икешәр, бәлки кайсы бер командадан 3-шәр уенчы уйнаячак җыелма командалар составында. Җыелма командада уйнарга теләүчеләр юк. Давай, Илшат, инекә чык. Илшат Ваккасов чакырыла. Дмитрий, Тёма. Әйдәсекләр, әйдә. Көттөрмик кунакларны. Тагын бер уенчы кирәк. Беренче пятеркага. Әзрәк топ белән дус булган.
Егетлер, біздің бірінші пятерка формулашты. Кімдер ойнамай, егетлер, скамеяларға отырыңыз әлі, пожалуйста. Скамейкаларға отырыңыз. Есіңізге түсірем, матч YouTube телеканалында трансляциялана. Аның ссылкасын сіз сұрай аласыз командалардан. Ол кәр команданың WhatsApp түркімлерінде орнаштырылды. Адем деп аталған түркім түшіру білән шүғылана бүгін. Һәм нәқ міне аларға біз шушы трансляциялар үшін зур рәхмәтебізні жеткірге тиеш. Сіз көресіз һәм сизесіз бұл турнирның дәрежесі юғары, ойыштыру ішлері юғары дәрежеде башқарылған. Мұнда спонсорлар, мұнда трансляция, мұнда шақырылған командалар, мұнда командаларның танылу дәрежесі шулай ук юғары. Шуңа күрә тамашачыларға мындай турнир минем уйлавымча күңелле. 5-нче мәртәбә дусларча иҗат командалары арасында турнир микрофон. Яңадан бер көчле итеп алкышлап алсырга кирәк. Әйдәгез башлыйк. Командалар. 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 Анда килегез. Димәк, Кабмин командасы белән турнирның җыелма командасы арасында матч башланып китә. Командалар, рәхим итегез мәйданга. Һәм көчле алкышлар тамашачылардан. Кабмин командасы Qorаңғы зәңгәр формадан җыелма командаға берілді махсус накидкалар. Татарча әйткәндә кишер сары төсендә. Командаларның капитаны, җыелма команданың капитаны Фәнил Вакказов, Кабмин командасының капитаны Назил Насибуллин. 7-нче номер. Шулай ук таныштырып китим состав белән Кабмин командасыннан башлыйк. Капкачы 1-нче номер Айрат Саляев. 2-нче номер Азат Ягудин. 5-нче номер Әнвәр Оразов. 6-нчы номер Разил Насибуллин. 7-нче номер мин инде әйттем капитан команды Назил Насибуллин. Демәк, бер туганнар уйнаячак Кабмин командасы составында. 8-нче номер Раушан Зарипов. 10-нчы номер Алмаз Хабибуллин. 14-нчы номер Айдар Исмагилов. 12-нчы номер Данис Багавиев. Һәм аларның иң яшь уенчылары 11-нчы номер Нияз Хабибуллин. Шулай ук сәламлибез Рамил Шарафиевны, ул бүген шулай ук комментарий ролен башкара. Әлегә Кабмин командасы топ белән иде, ләкин юк, Фәнил шундук топны үз аягына төшерде. Рамил, тамашачыларның игътибарына, исләренә төшереп китәм. Без соңгы тапкыр Кабмин командасына каршы уйнаган идек Арчада итекле хоккей турнирында, итекле хоккей. Бүген алар махсус футбол уйнарга килделәр. Инде аларның уен дәрәҗәсен хәзер күзәтәбез һәм минем уйлавымча бүген хәзерге уен бик кызыклы булырга тора. Туп белән әлегә алып баручылар дип әйтәсе килә. Җыелма команда.
Жиылма Монда команда. безнең җырчылар һәм алып баручылар командалар вәкилләре. Әлегә шундыйрак состав Рафай. Әйбәт пас чыкты дисәк була. Хәзер күзәр көрәшәләр, демәк. Назил бире Раушан Зариповка. Раушан Зарипов үзе. Пас һәм беренче гол инде кертелде. Иптәшләр, әлеге минутларда Капмин командасы исәпне ачып җибәрде һәм тупны кертте. 10-нчы номер Алмаз Хабибуллин. Ләкин шунсын искә төшерик. Кабаттан һәм 2-0. 2-0 иптәшләр. Әле беренче уеннарын үткәрүче Капмин командасы. Алар инде свежийрак күренәләр. Алар менә шулай бик җиңел генә икенче тупларында кертеп куйдылар. Тупны кертте. 2-нче номер Азат Ягудин. Туп белән Данис Багавиев. Алмаз Хабибуллинга, Раушан Зарипов. Комбинацион әлегә бара. Һөҗүм. Раушан үзе һәм монда пас. Назил бәрә алырмы? Юк, сакладылар. Сакладылар җыелма команда һәм алар башлап җибәрә хәзер һөҗүмне. Игорь Дмитриев туп белән Илшат Вакказовка. Вакказов Фәнил аша уртадан. Фәнил кабаттан үзенең энекәшенә пас. Илшат җигерә һәм момент тудыралар. Капкачыга алкышлык. Исегезгә төшерәм, Айрат Саляев капкада. Ой-ой-ой. Монда мен қарап тұрам да, Капмин егетлері ол тігі убойный футбол бар бит. Хатırlайсың ол киноны? Шул егетлер Қытай кебек. фильмы ме? Монстрлар. Газинур Файзуллин сәлемлик. Ул бүген ярдәм итәчәк шулай. Ильяс бик зор рахмәт. Карап торыйк хәзер сарылар һөҗүмдә. Ләкин менә Капмин командасын күрәм, сакта ничек шулай ук матур башкара уеннарын. Иң мөһиме онытмагыз. Назил Насибуллин Раушанга, Раушан Зарипов һәм гол! Икенче гол. 3-0. Тупны кертте. 8-нче номер. Раушан Зарипов. Әтнә районна җигете. Yok, берсе сөендірі Капмин командасы йықысын тойдырып келділер. Чираттагы һөҗүм. Алар обид тағына уяндылар. Данис Багавиев башкарды бу һөҗүмне. Ләкин әлегә җитеп торадыр дип уйлыйлар. 3-0 исәбе. Фәнил туп белән. Яхшы гына хәзер финт башкарды. Фәнил бирә пас. Илшатка һәм монда перехват. Қарағыздар мишилер. Капмин командасында яшь җегет пәйда булган. Җәүдәт абый. Җәүдәт абыйга алкышлыйк. Шулай ук әлеге һөҗүмне ул туктатты. 11-нче номер Капмин командасында яшь уенчы Нияз Хабибуллин. Ул әлеге составка чыкты. Раушан Зарипов туп белән пас чыгара. Яздан гына калды монда. Егетләр борчылмагыз. Капмин командасына җиңелсәң лучшырак җиңүгә карый. Шуңа карый. Сиңа монсын кем әйтте? Мин әйтәм. Илья Тагиров шулай ук журналистлар командасының һөҗүмчесе. Җыелма командага эләккән 5-нче номер. Ул уйный яшел формадан. Капмин командасында заменалар еш булып тора. Аларның составлары шактый, монда шактый уенчы. Аздан гына калды. Ильяс, нәрсә әйтәсем килә? Капмин командасы алар бик яхшы волейбол уйныйлар. Футбол аларның Алар футболны бик сирәк уйный, тик волейболда алар көчлерәк.
Әлі мен сен көбірек айтам. Алар ойны тағын баскетбол, алар шаңғыда шуа, алар шығыш ясый. Менә біз Арчага шақырған итекле хоккей турнирына. Һәм башқасы. Әлі араларында хоккейшылар да бар. Бір генә сорау. Эшлиләр микән алар? Алар эшлиләр. Рәхмәт. Эштән тыш аларның төп шөгыльләре спорт. Һәм менә уеннары белән алар монда хәзер шуны исбатлый. Тамашачыларга ничек уен? Матур барамы? Әлеге тамашачылар шулай теге шок хәлендә утыра минем уйлавымча. Ничек инде шулай уйнап була микән дип. Көткәннәр иде бит үзләренең монда карарга килгән, яраткан уенчыларыннан, командаларыннан яхшы уен. Юк, шуннан да сборная команда әзрәк арылганнар. Алар күп уйнадылар бүген. Әле мин шуны әйтәсем килә, Газинур. Безнең мәсәлән, хәзер Татар радиосы командасы чыкты финалга, ләкин менә сер итеп әйтәм, инде кайсы бер бармаклар, кемнеңдер аягы инде әзрәк җәрәхәтләнгән. Шуңа күрә безгә хәзер максат финалга состав җыеп бетерергә, беләсеңме? Шуңа күрә бик теләп, рәхәтләнеп хәзер кертергә күбрәк уенчы. Ләкин алар кадерле. Алар хәзер финалга кирәк дип әйтәсе килә. Ильяс, сезнең бармаклар бар, сөенегез. Безнең хәтта бармаклар да юк, калмады. Шуңа күрә уңышлар телибез сезнең командага, безнең командага. Безнең команда алып барышчылар, сезнең команда Татар радиосы. Ой. Ильшат Ваказов нинди пас беріп алды. Ой, нишлиләр. Безнең тагын 40 минут вакыт бар. Иптәшләр, вакыт беренче таймда ул аны алып бара судья экранда күренә. 15 минут безнең. Без уйныйбыз беренче таймда 15 минут. 15 минут чыгыш ясаячак. Ильшат Ваказов аздан гына калды. Яхшы һөҗүмгә. Заменага кешеләр бармы соң җыелма команда дип. Заменага күп. Булат Байрамов бер үзе. Бердән-бер замена Булат Байрамов хәзер басып тора. Заменада күп. Монда Булатлар һәм Байрамовлар. Алар бик күп. Һөҗүм башлана хәзер җыелма команданың. Рафаиловый нормально пас берде һәм Булырга тора һәм Рафаиловый. Эх, аздан гына. Точка компаниясының әйдәп баручысы. Рафаэль Алькаев. Таныш булыгыз. Матур уен китте. Азат Ягудин туп белән Нәзил Насыйбуллинга, кабаттан Ягудин. Карагыз әле нишли ул? Өйләнмәгән егет кебек уйный. Матур тибу. Карагыз әле. Кабмин командасы 10 егет уйнаган кебек уйныйлар. Алар бары 5 генә. Аларда замена. Әлбит, үстәмә көч биреп тора Кабмин командасына аларның бүгенге төп җанатарлары Ринат Фәхретдинов. Шуңа күрә безнең сборная җанатарлары бер сүз әйтмиләр. Тыныч кына торалар. Рәхмәт дөрестән дә Ринатка бу турнирга килгән өчен рәхмәт аны чакыручыларга. Һәм рәхмәт шулай ук менә матур шундый күренекле шәхесләр белән бүген бер мәйданда уйнарга. Син чамаладың, име хәзер менә Кабмин уеныннан дәүләт хезмәткәрләренең спартакиадасының дәрәҗәсен шулай бит. Уеннары анда менә шулай кискен бара. Схеманы 1 ел әзерләгәннәр. Әле Газинур, мин сиңа хәзер тәкъдим итәм Кабмин командасының баш тренерын. Ул да булса Владимир Григорьевич Ряузов. Бүген алар тренер белән бергә. Әйдә, кул шауып алыйк әле. Бик зур рәхмәт. Тренер сильный, мощный, чувствуется. Такое ощущение, что он их бьет. Бер туган Насыйбуллиннар хәзер уйнап алдылар һөҗүмдә, ләкин һөҗүм команда дәвам итә. Кабмин командасының. Самое главное, если команда Кабмина выиграет,
они получат 6 соток земли в Лаишево. Это нормально. Иптәшләр, моны Газинур хәзер уйлап чыгарды. Дәвам итәбез, димәк. Капмин командасы пышмактан уенга кертәчәк. Угловой. Комбинацион футбол. Так, Рафаэль Высоклой. Что они творят? Менә монда өстә бәрәһәм. Җәүдәт абый молодец. Җәүдәт әфәнде хәзер капканы саклап калды. Ближе, егетләр. Илшат әйтә, ближе ди. 2 минут Иптәшләр, вакытлары. беренче тайм төгәлләнүгә кадәр 3 минут вакыт калып бара. Нәзил Исмәгыйль туп белән һәм исәп шулай итеп 4-0. Тупны кертте команданың капитаны Нәзил Насибуллин. Разил шыннан да бик спортив яктан бик әзерләнгән егет. Бик спортивный егет ул. Дәвам итә һөҗүм. Җыелма Ой-ой-ой. команда һөҗүме. Разил туп белән. Алмаз куып кына җитмәде менә хәзер. 10-нчы номер. Месси бу. Әз генә җитмәде. Әйе. Хаман менә минем уйлавымча, бу турнир микрофонда да шулай. Кайсы командада 10-нчы номер юк икән? Минем уйлавымча, бөтен командада 10-нчы номерлар бар. Әлбәттә. Кайбер командада 3-әр 10-нчы номерлы бар. Алай да булырга мөмкин. Җыелма команда туп белән Булат Байрамов уенга кергән. Бик матур уйныйлар. Ой-ой-ой. Менә сиңа 5-0. Егетләр, борчылмагыз. Иң мөһиме, YouTube'ның трансляциясыннан бу уенны удалить итеп була. Команда Рубин, раздевайтесь, мы узнали вас. Әлеге тупны кертте 12-нчы номер Данис Баковиев. Мин аңладым, башта Ринат Фәхретдинов төшеп, бөтенесен куркытты безнең командаларны. Оннары әйтте. Инде вакытта хәзер әзизләп Аха. тәмамлана. Кызганыч без күрмибез генә. Секундомерны. Ләкин минем уйлавымча бераз ял итеп алырга кирәктер. Ну, Раушан Зарипов. Алмаз Хайруллин. Алмаз Хабибуллин тәмамлады бу атаканы. Достар, шәй ішеп килә торган вакыт хәзер. Шәй ішеп килегез. Шәйгә кадәр әле ерак. Менә хәзер шәй ишсәләр була. Беренче тайм шуның белән тәмамланды. Исәп экраннарда. Әгәр дә залда берәр молла булса, эшкереп алыйк әле команданы. Consuming everything, lifeless. Without you, I can't feel your body starts to make this. Before shivers fade, your body starts to make this. Минемчә, сборная командага хәзер мөмкинлек бар. Ворота буш, кертегез. Владимир Григорьевич, ну, все, расслабьтесь уже. Все нормально. Можно пропустить один гол? Спасибо большое. Все. Да-да. На самом деле, это же праздник. Праздник футбола. Турнир микрофон. Иптәшләр, дәвам итә. Икенче тайм башланып китә. Илья Такиров туп белән. Сакчылар аша уйнарга булдылар.
уважаемые кабминовцы, мы обычные артисты. Артисты. Мы год не работали. Дайте хотя бы забить 1 гол, пожалуйста. Міне қазір болашақ біраз заменалар біздің жиылма командада. Енді қорап-қорап тұрдылар да ойынны қазір тілек білдірушілер ортты. Қазір шығып алашақлар. Міне бейт, ненге құшым Илья Тагиров башқаруында қобатлап бәрбірге керек еді. Ләкин біз білеміз, нешік сақта ойны Капминлылар. Мен оңнадым. Кабминнің командасының қопқашысы Иннополистан шақыртылған робот. Равшан Зарипов аздан ғына һәм нәрсе соқта ойнау құрметіне бір құлша болсақ болаттыры. Ну! Илья Тагиров! Болды. Құрметті достар, жиылма командадан бірінші топны кіртті Ақбарыс хоккей командасының комментаторы Илья Тагиров! Ladies and gentlemen! Шоның білән ойын тәмам, сау болыңыз. Давам етеміз, иптештер, міне қазір қызығырақ барыбір. Жон кіріп кетті менің ойлауымша жиылма командаға. Ох, нешік ойны Рафаэль Алькаев соқта. Әбет башлаған еді ол ойынны хүжімнен. Қарағызалы нәрсе шейлер. Кабмин командасы қазір хүжімде. Ой, Рафаэль абы молодец. Қарағызалы четко. Үйреті, яшілер, оңнағыз, қарағыз. Яқшы қазір соқта ойнау ұсыллары көрсеті. Командашылық Рафаэль Алькаев. Кетті голға хүжімге. Яңа ойшылар һәм бәрі болашақ ма? Штанга ма? Яйсе девятка ма? Туғызлы. Аңлашылды. Молодцы егітлер. Міне бет, оңнадылар. Үміт бар, шылай бет, үміт бар. Әлігі ойында. Әлігі ойынның бәлкі есепні тигізлерге де үміт бардыр. Егудин тут білән. Раушан Зариповқа һәм аздан ғына. Момент яқшы болып алды. Эх, Ферит Низамиев ойлап тұрды. Мен анда болған болсам, кірткен болыр ем деп. Қоясың біздің Ферит, кстати. Әне бастыра. Ферит, айда шық. Ферит Низамиев ол финалға әзірләне. А финалда ол бит. Үшінші орын үшін, е. Үшінші орын үшін финал. Матч за 3-е место. Міне. Алмаз Даминов топ білән ойынға кірті Аликаевқа. Һәм яқтан бәрі. Күтілмеген қазір удар. Потому что точка-точка. Нұқта һәм нұқта компаниясы. Бик Ирақ дальный заброс болды. Тик. Тик-тик. Ойнағызы қаразы. Даминов шилка білән қазір ойны. Ие. Ойна! Аздан ғына қалды. Даминов ол кадрлар командасының ойыншысы. Әлі яңа ол заменаға әйленіп қайтты мұнда. Қазір жиылма командасы үшін шығыш ясый. Яқшы соқлану. Раушан Зарипов ту білән. Шот олтыға біргін әлі. Әфәрин соқта ойнау үрнәклерін қазір біздің жиылма команда көрсеті. Ту білән Данис Багавиев. Насибуллинға, қабаттан Багавиев. Һәм Насибуллин тимешек. Әфәрин, яқшы момент.
Біздің енді 9 минут ярым қалып бара. Кім біріншірек, екіншірек, қарағыз. Жоқ, Капмин барбір біріншірек қазір. Һәм олар қазір башлай. Достар, замена. Замена сұрайлар мұнда. Замена 20 тезген команда. әйді. Илья Тагиров топ белән. Қапқашы яңадан башлап жібере. Һәм қапқашыдан қапқашыға. Нұқта. Шулай. Точка. Нормально. Әйбәт, қазір контрхұжум бізнеке. Ой, әзгіне қалды. Угловой ма? Пұшмақтан бізнекелер қазір башлай жиылма команда деп айтуым. Енді Илья Тагиров тұтып қаласыйды, әзгіне жетмәді. шулайда матур момент, шулай бет. Матур момент болды, ие. Ойын екінші таймда тигізләшті. Қазір екі команда бір тигіз хұжум ете. Не үшін? Чөнки егетлер сборный командалар, алар бик сирәк ойнайлар бір-бірсі белән. Алар түрлі командадан шуңа күрә бір-бірсін аңна бітірмейлер. Қазір инде ияләштілер. Капмин командасы алар даими күнегүләр үткәрә. Тренер белән, шулай бит. Шуны син әйтәсе килде. Аларның тренеры әйтә, алар инде 30 ел тренироваться итәләр. Даминов топ белән монда кырыйдан уйныйлар, яхшы гына. Ой. Угловой. Пышмактан бәрү. Пышмаковой. Шулай күтәреп, Илья Тагировка һәм удар дип әйтик. Илья Тагиров гафу үтенә. Юк, булып чыкмады миннән дигән сыман. Яхшы без сине гафу итәбез. Ой, молодцы, пас! Матур уен, кабаттан, бәрү. Үскә җибәрелде әлеге. У меня такое ощущение, что капминовцы, они с собой мяч привезли, с собой свой мяч специальный, который не забивается к ним. Шундай тувыл. Ұшып кете тұрған. Яңадан угловой. Қазір Даминов яңадан башқара. Аха. Мына бетінде финт бар, мұнда күшілер. Шыңылтат! Тип қышқыралар. Қышқыра тип. Ләкин жоқ. Илья Тагиров тупны кіртәшек. Бәру бар. Аздан ғына. Момент хороший. Раушан Зарипов топ белән. Үзе бара алға һәм монда біраз очраштылар. Зарипов белән Аликаев. Тағын біздің 5 минут ярым қалып бара. Тулы 5 минут. Үміт бар. Ой. Туп қапқада. Екінші тубын кірді Капмин командасы үшін Раушан Зарипов. 7-1. Номер 8. Абатан Раушан Данис һәм менә сиңа комбинация. 8-1. Әгер де Капмин 20 гол кіртмәсі, шутланмай. Қара, 8-1 ме? 18 ме? 8-1. Меңа қалса 18. Так, свисток. Ту белән Нәзил. Азат, Егудин. Артқа бәрі. Фәрид Низамиев та бит пәйда болған мәйданда. Біз шақырған едік Фәридні. Һәм ол қайтып жетті. Зинқар үшін жостқа ойнама. Бүтін дәулет
мәжіліслерін Кабмин решайтты. От сиңа момент Азат Ягудин башқаруында. Аздан ғана. Даминов аша ойнарға бұлдылар. Даминов ойынға кірті. Фәрит Низамиев туп білен. Кіміні күрешек? Илья Тагировқа барып жетмеді. Егітлер нешік ойнылар, қарағыз әлі. Қабатан Низамиев. Тагиров аша. Илья Тагиров, аға, Яқшы қазір связка біз көреміз. Эферин! Ой, молодец! İpteşler tupni kırttı. Olmaz Daminov. Kadrlar komandasından. İyi. Dostlar, 2'ge 8 нашар түгел, 2'ge 8 әйбәт кенә. Вақыт инде әкренләп кимидер, мин шуңа өметләнәм. Бирмә. Һәм менә яшь уенчы Нияз иде бу. Нияз Хабибуллин. 3 минут достар калып бара. 3 минут. 3 минут кына дип Рифат жырларга тиешкә. Рифат Хаясин, 2 минут калгач жырларсың әле. 3 минут. 3. Әлегә 3 минут. 3 минут. Димәк, тагын 1 минуттан соң Рифат жырларга тиеш. Иптәшләр, кызыклы уен дәвам итә минем уйлавымча. Матур футбол үрнәкләре күрсәтәләр хәзер. Мәйданда Чыгып китте, чыгып. Исегезгә төшерәм, трансляция бара YouTube'та. Ой, карагыздан инде уен бара. Бит Җәүдәт әфәнде ничек хәзер капкада чыгыш ясый. О, момент тудыра ясыйлар хәзер. Бик тә теге Человек-паукка шаган егет, ул кертергә тиеш. Молодец егет. Син Нияз турында әйтәсеңме? Нияз Хабибуллин. Әйе, күзлекле малай. Даминов туп белән, ул инде бүген бер туп кертте. Әзгәнә Хәзер калды. икенчесе. Ой, Фәрит Низамиев. Фәрит, ничисең син? Ничисең? Фәрит Низамиев тартып алды, ләкин кертмәде. Фәрит әле үз сүзен әйтмәде бу Фәрит матчта. Яңа җыры турында уйлап йөри, яңа альбомы турында. Пока вакыты юк. Кабмин көчле уйный, сүз юк. Егетләр анда инде professional. Димәк, пушмактан Фәрит әкрен, Фәрит. Фәрит әкрен связкаларыңны буза күрмә. Так. Вакыт безнең калды минуттан күбрәк. Тиздән башланачак 3нче урын өчен уен. Анда әзерләнеп тора җырчылар командасы белән кадрлар командасы. Әйбәт. Һәм вакыт. Шуның белән шул. Иптәшләр, турнир микрофон җыелма командасы Кабмин 2-8. Зур рәхмәт.
матур футбол ойыны үшін. Шыннан да Фәрин егетләргә кул шауып алыйк әле, молодцы. Дөрестән дә Фәрин. Молодцы, килдегез. Матур ойын күрсәттегез. Һәм сезне Кабмин командасы без фотога төшергә чакырабыз. Фотога төшергә мождымы? Әйдәгез. Әйдәгез. Хәзер әйдә, алып бергә. баручылар тоже фотога төшергә тиеш. Әйдә, бергә төшәбез фотога. Давай, нормальный футbolchilar белән фотога төшик әле. Молодцы, молодцы. Лично күрдем. Ready or not, here I come, you can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come, you can't hide. Gonna find you and Bir fotoga. make you want me. And anywhere you go, Bizim bugün I'll cruise in the north. Tamaşaçılar arasında ijat şəxsləri də күренә. Узган еллар безгә үзләренең җырларын бүләк иткәннәре. Быел инде без аларга шундый мөрәҗәгать белән чыккан идек. Рифат турнирга килгәндә 1-2 җырын эләктереп киләле дип. Сине чакырсак ярыймы? Турнирыбызның дусты Рифат Зариповны чакырабыз сәхнәгә. Командалар әзерләнгән арада ул безгә үзенең матур җырын бүләк итер. Без инде сезне чакырган вакытта шулай дип әйттек. Концерт номерларда була дип. Siz bitini alın da kütəsiz. Менә bu oyundan soң Филюс Кахиров та bir җыр башкарман дип тора әле. Азат Абитов косылыкларын тапшырган вакытта бәлки bir җыр җырлап җибәрер. Ready or not, here I Күрдегез, Кабмин командасында спортсменнар эшли икән. Шәп егетләр. Аларның үзләренең муниципаль хезмәткәр арасындагы ярышлары була. Алар күреп тора инде спорт белән бик дуслар. Рифат әзер булган чакырам аны дуслар. Әйдәгез әле. Уникс кебек итеп, кат итеп кул чабып каршы алыгыз әле. Рифат Зарипов бездә кунакта. Bir. Hayırlı günler. Barşаңызга да барлык жанатарларга сәламнар. Молодцылар келгәнегез өчен, булганыгыз өчен, футболчыларга, артистларга барсында 2 минутны сораганыгыз. Әйдә, 2 минут вакыт бар, әйме. Шуңа 2 минутны җырлыйк әле. Узган елда нәкъ шул 2 минутны шушында җырлаган идек. Кеттек әйдә. Сез дип утырыгыз, иш биреп. Әйдә килегез монда, бибез. Вакыт җиткән инде, кайтам дип әйтәсең. Килмеш шул бер генә, сине җибәрәсем. Берничә минутка, тукта, әле тукта. Ялгызлык утында, кайтырга ашыкма. 2 минутка калып тор кычакта. 2 минутка яратып кычакла. 2 минутка иң бәхетле мизгел. 2 минутка тик бер гомер түгел. 2 минутка калып тор кычакта. 2 минутка яратып кычакла. 2 минутка иң бәхетле мизгел. 2 минутка тик бер гомер түгел. Әйдә монда килегез. Раян, әйдә, что-нибудь. Үтмәсәләр иде, ихтатлы минутлар, ушысалар иде, мәңгегә язмышлар. Булмас инде булмас, кирегә юллары, тик сиңа Раян! Кушлар!
2 minut kalıp bir kışıkta 2 minut kına yaratıp kışıkla 2 minut kına inbekette mizgil 2 minut kına tik bir gımır tügel 2 minut kına kalıp bir kışıkta 2 minut kına yaratıp kışıkla 2 minut kına inbekette mizgil 2 minut kına tik bir tügel Aydanız futbolçularga bir koşav alkışlap alayık. Alar bit balası. Bizge bugün beyram bölek etkenler için. Hop, Ryan Bayev. Vakit jetkeninde baytam deb aytating. Dilimiz şul birgine seni jiberesim. Bir neçe minutqa to'xta, el to'xta. Yalg'izlik o'tinda baytirga oshiqma. 2 minut kına kalıp bir kışakta 2 minut kına yaratıp kışakla 2 minut kına inbekette mizgil 2 minut kına tik bir gımır tügel 2 minut kına kalıp bir kışakta 2 minut kına yaratıp kışakla 2 minut kına inbekette mizgil 2 minut kına tik bir gımır tügel 2 minut kına inbekette mizgil 2 minut kına tik bir gımır tügel 2 minut kına tik bir gımır tügel Rahmet Palasif sportsmenler futbolcular artistler varsınlar Rahmet Rifat Zaripov! Rahmet Bek zo'r rahmat Rifat. Meyli sudyalarni bir shina yaqina şey ishib ketsinlar deb. Ular bet yolsiz ishlaylar. Shunga ko'ra tag'in chiqish jasarga tilovchilar bo'lsa, rahim etingiz. Igor Dmitriev Jırlayım dey, ayda Igor. Igor ol midlaklar jırlarga yaratayında. Medlenli kompozisiya bo'lur ekan, narsa bo'lur ekan. Mesut bayramlar bilan do'stlar Xatfaga turindi keng egeni qirlari Irkali ko'ngilni turg'aylar jırlari Yaşidir uni qirlar Gülsizni sog'inib Kütedir yaz sayın Yeşil şel yabanıp Turgaylar, turgaylar Siz yalgış gitmegiz Tuğan yap kırların Kaldırıp gitmegiz Turgaylar, turgaylar Siz yalgış gitmegiz Tuğan yap kırların Kaldırıp gitmegiz Keng kırlar üstünde Turgaylar kağına Köngülüm havanda Şulardı sağına Bilgiz kadirin Tuğan yak dirgine Yakını gadis Tik tuğan jirgine Turgaylar, turgaylar Siz yalgış gitmegiz Tuğan yak kırların Kaldırıp gitmegiz Turgaylar, turgaylar Siz yalgış gitmegiz Tuğan yak kırların Kaldırıp gitmegiz
Siz yalgış itmegiz Tuğan yak kırların kaldırıp gitmegiz Turgaylar, turgaylar Siz yalgış itmegiz Tuğan yak kırların kaldırıp gitmegiz Tuğan yak kırların kaldırıp gitmegiz. Rahmat Igor Dmitriyev. Dostlar, işinci oyun için, işinci orun için oyun başlanıp bide. Işıraşalar, Jırşılar komandası hem Salavat Jır Teatr komandası. Bu bir epичный oyun. Kızganış, Salavat abi kelip jete almadı. Kızganış, Salavat Fathidinov kelip jete almadı. Filiz Hanım bilen elimde yok mu? Belki bu oyun tamamlangancha Salavat abi kelipte jetirer belki. Kelipte kirir şol bir momentinde. Hürmetli tamaşaçılar, kışlı alkışlar bilen karşı alığız. İkinci orun için final. Katnaşalar, Salavat Jır Teatrı hem jırşılar. Selamlar. Kimler başlayın? Dostlar, yalgışmasam, üçüncü orun için oyunda katnaşalar. Былтырғы турнирda 8-ci orun algan Salavat Jır Teatr komandası bilen былтырғы турнирda 1-ci orun algan Jırşılar komandası. Zülfet Minitsete 7-ci orundu. 8'de kimler izin? Hadi әзгеттер, мотор ойын тілейм sizge. Составлар. Стартовая пятерка. Капитан Филюс Хахиров. Ортада Фәрит Низамиев. Олда Игорь Дмитриев. Һәм ике сакчы Инсап Бадретдинов белән Илнар Ялалов. Salavat Jыр Театры командасы. Капитан Ильфат Шайхов. Мәйданда ике защитник Данир Сабиров белән Зөлфәт Фәхретдинов. Ортада ойный Эдуард Данилов. Лидия Ахматович жетекчилигиндәге Крешин ансамбле солисты. Шулай ук һөҗүмдә Ринас Фазлый Ахматов һәм Рәзил Исмагилов. Рәзил Salavat Jыр театрының солисты. Командалар әлегә берсе дә инициативаны үз кулларына алмыйлар. Ну, аңлашыла да инде менә. Шәхсән мин үзем бик ардым. Татар радиосына тәкъдим иткәнем, акча гына чигмәллә дип. Алар әйтә, уйныйк инде диләр. Шаңкыра егетләрнең хәзерге хәлен белеп торам. Әле мин атнага 2 тапкыр футбол уйнап та инде эт булдым. Ә бит егетләр күбесе футболны бик еш уйнамыйлар. Шаңкыра аларның хәлен аңлый торгансыздыр. Хәзер бу уенда инде скоростлар бик көчле булмас. Дип уйлыйм. Егетләр бер-берсен бик яхшы беләләр. Менә бу уенда Фәрит Низамиев, Инсап Бадретдинов, Эдуард Данилов, Ринас Фазлый Ахматов, Филюс Хахиров. Без һәр даим бергә уйныйбыз. Шуңа күрә егетләр бер-берсенең ничә уйнаганнарын беләләр. Шулай гына башка җирдә уйнаучылар да бар. Мәсәлән, Илнар Ялалов ул Хаваскерләр лигасында уйный. Данир Сабировның Инстаграмын карап барсагыз, ул
соңғы уақытта бик фристайл белән кызыксына, чөнки аның моноспектаклендә күрәсең шундый, аның быелгы концерты спорт темасына багышланган. Шуңа күрә Данир Сабиров Инстаграмында шундый бик туп белән бик дус. Ул махсус тренер белән шөгыльләнә. Фристайл нәрсә инде ул? Туп белән жонглировать итү һәм трюклар күрсәтү. Туп белән. Ай-ай-ай. Җырчыларның бик матур комбинация булырга мөмкин иде. Зөлфәт Фәхретдинов, шулай ук безнең җырчылар командасында даими катнаша. Узган ел түгел инде, аннан алдагы елны топлы тамаша проектында безнең белән барган иде. Арчага һәм Саба районнарына. Шулай ук Салават җыр театрында менә бер замена булды. Мәйданга 7-нче номерлы уенчы чыкты. Аның исеме Илшат Разетдинов. Ул Илшат Разетдинов Тоханың энекәше. Тоха үзе уйнамый, энекәшен уйната. Тоханың кем икәнен беләсездер инде. Нинди момент, ой-ой-ой, Разетдинов матур итеп кабул иткән топны. Та һөҗүмгә күчәләр. Ай-ай-ай, ах. Җырчылар командасында шулай ук замена мәйданга чыкты Раян Садриев. Әйткәнемчә, Раян Садриев ул Мамадыш шәһәрендә яши. Үзенең бүген ой-ой-ой-ой бер фол бирелә Эдуард Даниловка. Желтый әхәлемдә бикрак. Айдар Гаязов. Капкачылар белән таныштырган командалар. Салават җыр театрының капкасында аларның былтыргы капкачылары музыкант егет Трубач. Ул Айдар Гаязов ул военный оркестрда уйный. Ой-ой-ой-ой, нинди опасный пас бирә Зөлфәт Фәхретдинов. Һәм офсайд юк, Тоха. Тахир Гайнуллин әйтә, офсайд ди, дуслар, мини футболда офсайд юк. Болай булса, уен әле пенальтига хәле барып җиргә мөмкин икән. Матур пас бирде. Ай-ай-ай, шәп комбинация иде. Инде Салават җыр театры капкачысы белән таныштык. Җырчылар командасында капкасында быел яңа егет. Узган ел аларның капкасында Адель Җәләлиев торган иде, быел гармончылар командасында уйный. Быел капкага алар тапканнар шәп егетне. Казан егетләре коллективының яшь солисты Радик Шарафиев, истә калдырыгыз. Чыгышы белән ул Әтнә районыннан, аның Инстаграмын бер көнне кирип караган идем, ул бик прямой эфирлар алып барга ярата. Фәрит Низамиев, ай-ай-ай, Айдар Гаязов на месте. Дуслар, менә бу уеннарда инде безнең гадәттә ачыклана иң яхшы капкачылар, иң яхшы уенчылар. Алар күбесе инде әлбәттә шушы 3-4 урынга уйный торган командалар, финалда уйный торган командалар арасында сайлана. Данир Сабиров ерактан типкән, ләкин анда әгәрдә Инсаф Бәдретдинов булмаса, берәр хәл булырга мөмкин иде.
Ай-ай-ай. Егетлер инде монда үзләрендә һәм көндәшләрендә жәлләмичә уйныйлар. Җишлар командасына замена, мәйданга чыкты команданың джокеры, Татарстанның атказан артисты Раяз Фасихов. Ой-ой-ой. Ул бит анда әйбәт кергән иде, ләкин Данир Сабиров ниндидер аңлап булмый торган прием белән, фристайл приемы белән бу пасны туктатты. Әлегә күргәнегезчә җырчылар күбрәк һөҗүмдә. Әлегә җырчылар күбрәк һөҗүмдә, ләкин белгәнегезчә Салават театрының аның контратакалары һөҗүм. Һөҗүмнәре, контр һөҗүмнәре бик хәтәр. Алар алып баручылар командасына да шулай дип 2 голны керттеләр. Беренче таймның соңгы минуты башланып китте, дуслар. Миннән әйтергә тиеш комментатор буларак. Әлбәттә, уенчылар андый вакытта дулкынлана башлыйлар. Шуңа күрә без бик вакытка игътибар бирмибез. Бирле уйнасыннар. Вакыт әкрен генә үзе ага ул. Комбинация бар. Бар! Һәм Раяз Фасихов. Нинди момент иде. Сейф турнира. Була язды бу. Пишмактан тибу билгеләнә. Вакыт тамам, беренче тайм. Беренче тайм булды. Рәхмәт, әйдә якларны алышабыз. İkinci tayım başladı. Исәп 0-0. Эш булай барса, пенальти булырга мөмкин. Әгәр дә төп вакыт шулай тәмамланса,
Üçüncü orunun yazmışın penalti hal etecek. İsteme vakit bulmuyor, sırası penalti. Bu şonda kiskin oyun. Mında bir felşigine golda. Golun indana felşisi yok. Golun da olun de gol. Lakin şonda bir şıraklığına atskok. Da oyunun yazmışını hal etirge mümkün. Şuna göre komandalar bir soklanıp oynuyorlar. Köbürek sok turunda oynuyorlar. Oy, nindi moment. Lakin anda barısında okuy. İlnar Yalalov. Oy, nindi. Острый уголдан kirdi. Острый угол, dostlar. Turnirning eng yaxshi golli degan nominatsiyada bu Shiratdagi kandidat. Eduard Danilov. Gol. Ekranda ko'rgansizlar повтор gola. Anda почти нулевой угол edi. Lakin onun nidir maqshisa. Толчок сзади. Ай. Jirchilar aytalar Ilnar Yalalovga oshiqmasqa. Oshiqmish da bo'lmay, vaqt akringni baribir kimi. Albatta jirchilar endi biraznak burshildilar, qanoatsizlik bildirdilar. Renas Fazli Ahmadovni Salovat jir teatrina taqdim etgach. Lakin endi agarda Renas dağlarda oynagan bo'lsa, ular albatta bu turnirning favoritlari bo'larlar edi. Hech cheksiz. Shunga ko'ra biz endi komandalarni birazini tegishlaymiz. Menda o'zim bir yilni Radio Legendalar komandasiga kirib oynadim. Shulay 4 turnirda olib borishlar komandasida o'ynagan Farid Nizamiyev hozir jirchilar komandasiga ko'chdi. Chunki ul hozir jirchi karyerasida bilan shug'ullana, ul majlislarda olib boradi. Вот. Shunga ko'ra endi Salovat abining jir teatri shulay loyiqli chiqish yasasin deb biz endi bir necha yigitni ularga berdik. Oy! Nindi gol Razil Ismag'ilov. Da Yo'q, jirchilar komandasi boshlaydi, jirchilar komandasi. Mana bet, sudyalarga qarang, sudyalarga. Salovat jir teatri ekan, g'afo etingiz. Pishmoqdan bu, chunki top ketira oldindan Ishlar komandasining o'yinchisini alakdi. Bugun bosh bilan gol kirmadi. Bu birinchi gol bosh bilan. Oy, nishi bu Razil Ismag'ilov. Razil Ismag'ilовning beli Igor Dmitrievning bo'yini tirasida. Ay. Jirchilar hisobni tegizarga birer gol bo'lsa kiritirga jiyinalar. Shtrafnoy. Yigitlar, onday momentlar bo'laydi ul.
Футбол булгач, шуңа күрә бер-берегезгә ачу сакламагыз. Уен биткәннән соң килеп кулны кысасын да, шуның белән бөтен борчулар да онытыла. Монда бер нинди обида булырга тиеш түгел, һәр кешендә җиңәсе килә. Шуңа күрә әзрәк кенә штрафнойлар, ниләр, ансы инде була торган хәл. Әле без дуслар, шушы дуслар белән футбол уйнаганда да талашып бетәбез. Чөнки барыбыз да спортны яратабыз, кызып уйныйбыз, спортивный интерес бар. Җырчылар командасы Dostlar, siz işinci uğrun için oyununu күзәтәсез. Җырчылар командасы белән Салават җыр театры командасы чыгыш ясый. Опа! İsa Badrettinov kiritdi golni. Hali 1 minutda 30 sekund bor. Mini futboldan da 10 sekundda hal etirga mumkin voqeani. Trenerlar maydonga chiqmasin, Tohir. Ketdik jigitlar, nasar bo'lirga mumkin. Ay, İsa Badrettinov balki sen o'zingga kirib qarorga kerak bo'lgandir. Yigitlar, bunday ishtirokda endi ko'proq o'yinni o'z ustiga olirga kerak. Chunki siz kun sayin birga o'ynagan yigitlar tugul. Stollig'iz da turlicha. Tag'in bir shans bor. So'nggi 20 sekundda İsa Badrettinov 2 pasni kindashlarga topshirdi. Ular bütün solga ketdilar. Ham İsa Brusidi. Lakin Farid Nizamiyev nikdir so'yladi. Dres bo'lmagan pas. Hayda. Vaqt chiqdi. Qizg'anishga qarshi vaqt tamam. 2-1 hisobi bilan Salovat ijro teatri jing'u yovladi ham turnirning bronza medalini ega bo'ldi. Shu bilan tabrik etamiz Salovat ijro teatri komandasini. Ijrochilar biltirg'i o'ng'ishlarini qabatlay olmadilar. Nonishisin sportda shunday momentlarda bo'ladi. Jing'ularsiz jing'ular kelmay. Shunga ko'ra yigitlar bek zo'r rahmat. İki komandaga da motor o'yin uchun. Yigitlar, shishinmagiz paka, bir qo'ya ketmagiz. Chunki sizning orangizda individual bo'laklarga loyiq kishilar bo'lacak.
Командаларны сәламләү. Майстер рахмәт. Алып баручылар, бу якка таба килегез, икенче якка басыгыз. Безнең бу матчка комментатор кирәк. Бик шәп, затлы комментатор. Чөнки бөтен комментаторлар монда уенда катнашалар. Кем үз өстен ала бу миссияны? Комментатор булу эшен. Кем үзен сынап карыйсы килә? Бәлки тамашачыларның берәрсенең комментатор буласы киләдер. Üstten әйбәт күренә бит. Синий бар, алар 5 кенә штук. Ну, чыкканда бит алыштансы була. Теге вакыт опять. Ну, ничә тик соң? Берничә дип булмыйлар. Юк, комментатор булмыйча булмый бит инде. Финал уенын неужели бер кешедә әзрәк шәрехләп бар? Әйдә просто комментаторлы суйдык тогда. Давай, Айнур Каимов. Ул хәзер барыбер алып бара башлыйм. Барызга хәерле көннәр. Белгәнчә алып барырга тырышырмын. Хәзер безнең финал уеннары башланып китәчәк. Татар радиосы командасына каршы алып баручылар командасы. Инде әлеге командалар бүген үзләрен бик көчле күрсәттеләр. Шуңа күрә хәзер иң көчле уен булыр дип көтелә. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачылар, әлеге ике командага алкышлар бирик әле. Безнең күргәнебезчә сәламләү барышы командалар үзләренчә контр һөҗүмгә тактика сөйләшеп куялар. Татар радиосы командасы һәм алып баручылар командасы. Biz инде әлеге ике командага да уңышлар теләп калабыз. Матур уен күрсәтсеннәр. Һәм иң мөһиме, көчле команда җиңеп чыгуын теләп калабыз. Шуның белән уен башланып китте. 10 минут уйныйлар әлеге ике команда. 2 тайм. Безнең топ Фәнил Ваказовта, Радиф Ахмадиевка күчә. Бардыр. Безнең топ албарчылар командасында топ белән Фәнил Ваказов. Ике команда да бик яхшы әзерләнгән. Һәм инде миңа ярдәмгә комментатор роленә Ильяс Халиков та килеп кушыла.
Hayırlı kеш, Aynur. Hayırlı kеш, hürmetli futbol suyucu dostlar. Біздің Татар радиосы командасында замена ма? Буталалар жігіттер, буталалар. Çünkü қызыл киім har уақытта бұтый, бірсін, шулай бет. Шыннан да бик ауыр, екі командаларыбызда көргені біше біздің қызыл форма. Уақытны тоқтатуны сұрайбыз. Уақыт тоқтай. Судья. Уақытны тоқтатып тұрабыз. Çünkü ойын барышы бик ауыр, көргені біше. Әлбәттә, чемпион исемен алу үшін егетлер бүтін күчләрен қоячаклар хәзер. Әйтегездер, бір аларны алкышлап, уңышлар теләп калыйга егетләребезгә. Тамашачылар, сез кул чапсагыз, уен тагын да көчле булачак. Шыннан да әйтегез, хөрмәтле тамашачылар, көчле алкышлар бергәле безнең уенчыларыбызга. Бу командалар берсе-берсен күптәннән беләләр, чөнки тренировкаларны бергә шул ук вакытта ел дәвамында шөгыльләнеп, бер-берсенең тактикаларын өйрәнгән командалар. Безнең күргәнебезчә вакыт дәвам итә. Топ белән һөҗүмдә Фәнил Ваказов. Һәм беренче Фәнил молодец. Каршы. Русча әйтеп әйткәндә удар. Җәмәгать монда һәрбер алып баручы да, һәрбер футболчы да бик данлыклы исемнәр белән чагыштырырга була. Мәсәлән, Фәнилне Зидан белән таныштыр, әйтеп китерим, Зидан шикелле уйный ул. Так. Татар радиосында безнең алыштыру башланды, Ильяс керде. Топ белән Ленар Гилязов үзенең матур ойынын күрсәтә һәм топ безнең алып баручылар командасында. Илшат Ваказов. Татар радиосы китте алга Илнар таба. Хусаинов топ белән. Менә. Һәм пас көтәбез. Ай. Фәнил белән Илшат бергә киттеләр. Һәм топ Әз генә безнең. калды. Җитеп бетмәде, әз генә. Җитеп бетмәде чыннан да. Ай. Так. Егетләр кавышыйлар. Әзрәк кенә нәрсәдер җитеп бетми гол кертергә. Чыннан да бик важный ойын. Инде финал ойыны шуңа күрә чыннан да каушау булырга тиештер инде ул. Судьялар нәрсә карый? Бер юк. Топ янәдән Татар радиосы командасында. 7 минут вакыт калып бара, беренче тайм беткәнгә. Топ белән Рамил Шарафиев, Ислам Калимуллин, Ильяс Газизов. Һәм фланг буенча Радиев китте. Радиев Ахмадиев. Егетләргә әз генә нәрсәдән җитеп бетми. Минемчә алкышлар җитеп бетми шулай бит. Әйдәгез, бергәләшеп алкышлап, үзебезнең футболчыларыбызны Жанландырып җибәргәл дуслар. Ишетелми. Һәм Ленар Гилязов топ белән. Топ безнең Татар радиосында. Һәм һөҗүмгә китте безнең алып баручылар командасы. Бергә бер. Һәм гол! Илшат Ваказов. Исәпне алып баручылар командасы ачып җибәрә 1-0. 6 минут 28 секунд. 1-0.
Алып баручылар командасы жанланып китте. Яңадан икенче атакага күчтеләр. Радиф. Шыннан да психологик яктан караганда Ай, әздән генә калды. алып баручылар командасы өстөнлүк алып бара. Әйтмәс идем, Татар радиосы бик яхшы уйный. Юк, мен психологик яктан дип әйтәм. Шуңа күрә пока психологик давление русча әйтеп әйткәндә бара. Яңадан алып баручылар командасы алга китте. Безнең 3нче микрофон Данир Сабировта. Данир, хәерле кич. Әйдә, мин моннан әйтеп барамын. Исәнмесез дуслар барчагызга да? Мин моннан әйбәтрәк күрәм. Синең күзләр яхшырак күргә тиеш инде хәзер. Так, безнең алда бара алып баручылар командасы, шулай бит? Әйе, 1-0 исәп. Фәнил Ваказов менә турнирның оештыручысы. Үз-үзенә куанып, бөтен төркемен финалга чыгарды. Алкышлыйк әле дуслар. Фәнил Ваказов һәм аның командасы һөҗүмдә, нападение пока берәйбер дә юк. Так, китте безнең Татар радиосы. Китмәде, тотып кына карады тупны. Илшат Ваказов, әйдә. Менә безнең Илшат исемле җегет алып баручы, кушаматы Кеша. Фәнилнең инесе. Футбол барышында аңа бөтенесе Кеша пас дип эндәшә. Егетләр аңлап бетермәде бер-берсен. Һәм топ белән Ислам Калимуллин, Ильяс Газизовка бирә. Әйдәгез алкышлар белән поддержим Татар радиосы командасын. Уен бердәмрәк китсен әле. Чөнки ничә булып китсә, уен тагын да кызып китәчәк. Әлегә алып баручылар, алар гомер буе бергә уйнап, Әз генә калды. Алла саклый Татар радиосын тагын бер голдан. Так. Гафу итәрсез, Татар радиосында уйнаучыларны барысын да исемне белмим. Шуңа күрә җегетләр, сез миңа әйтеп барырсыз, кемдә туп икәнне. Ну, Татар радиосы әкренәп баралар. Илшат. Илшат, Кеша, пас! Ай. Әлбәттә, егетләр ордылар. Әз генә ял кирәк егетләргә. Татар радиосы командасында яңа көчләр белән Зөлфәт Зиннуров мәйданга чыга. Туп хәзер кемдә? Рамил бит әле бу җегетнең исеме. Әйе, Рамил Шарафиев. Китте. Шарафиев, вперед! Давай берне! Җегетләр, нерваланмагыз, бөтен шир нервадан. Соңгы 3нче минут китте. Давай, алып баручылар, вакытыгыз бар пока, уйлап. Фәнил төркеме белән чемпион кала ахырысы быел. Ах, Ай, тагын. Илшат, ай, молодец. Әз генә калды. Хөрмәтле табиб, мөмкинме Илшатны допингка тикшерергә? Штангага әлегә Фәнил Ваказов. Нинди моментлар? Счеты бик актив күренә безнең Илшат. Ваказов. Илшат. Нәрсә эшкәнегезне әйтегез әле зинһар. Шәй. Пакетлы шәй Нәрсә эчкән. беләндер? Ай, давай, Илшат киттек алга таба. Кешаның башында магнит ахырысы. Туп аңа гына бара. Әйдәгез егетләр. Татар радиосы командасы әйдәгез. Татар радиосы. Без сезнең белән әлегә бер дулкында. Шуннан да исәпне әйдәгез тигезлек әле. Кызыграк уен булыр иде. Рамил Шарафиев тупны уенга кертә. Кем йөри торам? Зөлфәт икән. Кара әле. Зөлфәткә аңа барыбер. Аңа шортик кидисәң, шул бер шалбары белән бөтен җир килә инде ул. Һәм аңа ярый, потому что Зөлфәт Зиннуров.
Татар Бит радиосы алға шуңын! кетті, алға кетті. Ихтибар еткенсіздер, Фәнил Ваказов қазір уақытта защитада ойнай. Керек уақытта олға да бара, гол да кіртіп қойыра мүмкін. 28 секунд уақыт қалып бара, егітлер. Айтыңыз бір хүжум ясап қаларға керек. Так. Һәм біздің 15 секунд уақыт қалып бара. Бірінші тайм тәмамланырға. Мәне. Әйдә Шәрәфиев. Егітлер уақыт. Шуның белән бірінші тайм әлегә тәмам. Исәп 1-0 алып баручылар командасы файдасына. Бәлки бірәр жыр жырлап алайым. Шул вакытта Әйдә Данир, үзеңнең яраткан җырларыңны берсен безгә бүләк ит әле. Юк, уйнаучылар нәрсә дияр? Ял Жырың- итәсезме? 3 минутта 20 секунд бара. Давай, Зөлфәткә может шортик табылыр. Тамашачылар кул чаба. Бронзовый призер жырлый. Ак күлемәгең хәтеремдә, сулышымда исләрең. Кичен ятып ирдән торсам, телемдәге исемең. Балларым елап кала, сиңа барган юлларда. Яратуым өчен күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Балларым елап кала, сиңа барган юлларда. Яратуым өчен күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Зәкір димәң düşіп қалған қызыл пута диліңді. Миңа мәңгі ұнтылмаслық ес қалдырды көңілді. Балларым елап қала, сиңа барған юлларда. Яратуым үшін көңілден, зинһар ялгыз қалдырма. Балларым елап қала, сиңа барған юлларда. Yaratığım üçün күңелдән, Татар радиосы алыға. Яраник болса да самый главный егетлер травма алмышы, жарақатланмышы ойнарға. Ак күлемәгең хәтеремдә, сулышымда исләрең. Кичен ятып ирдән торсам, телемдәге исемең. Балларым елап кала, сиңа барган юлларда. Яратуым өчен күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Балларым елап кала, сиңа барган юлларда. Yaratığım üçün күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Yaratığım üçün күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Зур рәхмәт. Финал икенче тайм.
Уйынны алып барушылар алып бара. Әлеге. Татар радиосы давай үзегезнең дулкынга кушылыгыз. Контратака әзерләнә безнең. Юк. Туп алып барушылардан айырылмый. Бит уйлап карасаң, алып барушылар командасында миндә уйный алган булыр идем, чөнки миндә алып барушыларга керәм бит. Ашыкма. Ашыкмагыз, былай да җиңеп барасыз. Илшат Вакказов. Тагын бер көчле уенчы алып баручылар төркемендә чыкты. Ул безнең Радиф. Радиф Ахмадиев ялгышмасам. Ахмадиев бит фамилиясе. Әйдә вышибал уйныйбыз. Фанил Вакказов үзенең фирменный йөгерүләре белән китте. Так. Фанил ул молодец, плеш булса да әйбәт йөгерә, эффектный йыгыла. Аның бутсысының бәясе генә минем бөтен кием бәясе. Ох, нинди куркыныч. Булды отскок. Рикошет. Зөлфәтне карагыз әле, ничек матур итеп шын футболистлар сыман басып тора. Белә кайсы җирне капларга икәнне. Капкачы. Эй, Ходаем, хотя бы Татар радиосының уенчысына ләксене. Так, менә. Юк. Киттеләр тагын. Братья Вакказовы. Так. Менә иптәш судья да миңа карап уенчыга фол бирә. Ох, малай! Молодец! Матур гетралы вратарь. Әлеге вратарның исеме Илсур Шәрипҗанов. Актаныш егете. Икенче таймның 6-нчы минуты. Яна Вакказов. Калып килә. Давай! Татар радиосы алга. Татар иҗат командалары арасында 5-нче дусларча мини-футбол турнирының 1-нче һәм 2-нче урыннары өчен көрәш бара. Монда көрәш комментаторы сөйли ахыры. Уен бара дигән. Уен көрәш кебек бара монда. Зәңгәр футбол кадагылары, алар безнең алып баручылар командасы, кызыл футбол кадагылары. Татар радиосы. Татар радиосына каршы мин уйный алмыйм дуслар, ни өчен дигәндә 16 ел гомерем Татар радиосына. Менә монда якыннан финал уенында миңа уйнарга рөхсәт юк. футболистларның шундый матур әдәби телдә сөйләшкәннәре ишетелә. Бер-берсенә мәрхәмәт белән эндәшәләр. Придурок не видишь, что ли, дип. Данир, үзең чыгып кара. Ну, уен барышында әйтелә инде ул. Әле үзем дә 5 минут элек нәкъ шулай идем. Рамил Шарафиев передает пас. Ленар Гилязов. Так. Юк. Данир, сиңа тәкъдим 2-нче елга биючеләр командасы җыела.
Фәнил Вакказов топ югарыга китте. Минем вариантлар байтак, юмористлар командасы оештырып була, үземнең театр командасын ясап була, яисә биючеләр. Бәлки менә алып баручыларга киременәле кертсәләр. Алып баручыларда монда Илшат Исхаков кына үзен итра, шуңа күрә навряд ли кертәбез ди Илшат әйтә. Ату турысын әйткәндә елда кайда тыгалар, шунда уйныйм. Тыкка шәйбәт инде ул Данияр. Менә онытсалар бик начар була. Менә бит әле команда белән бүген генә танышып, 3нче урында калдык. Сезгә барыбер, ә безгә приятно. Так. 3:45 күрсәтә таблода. Инде алып баручылар тактикасы. Зөлфәт Зиннуров. Алып баручылар актив защитага күчтеләр. Менә инде Татар радиосы алар Ахмалай. Редif. Yok, Илшат булды бусы. Бик мотор, голевой момент. Илсур молодец. Татар радиосы һөҗүмгә китте һәм Редif саклап калды. Топ белән Илнар Хусайнов. Рамил Шарафиевка җиб бирә. Алып баручылар бер гол, ничектә булса, ни кадәр авыр булса да, дип җырлый бит Ришат Төхвәтуллин. Илшат Вакказов. Түгәрәк туп юлын таба. Игътибар итегез, Газинур Файзуллин топ янында. Илшат Вакказов хәзер Фәнилгә бирде үзенең браты. Ай, Фәнил хәзер пушкасын җибәрә инде. Шоп, юк, бетте, китте. Молодцы. Молодцы. Пышмак дип беләм. Газинур Файзуллин 5нче сан астында. Пышмакны башлап җибәрде Илшат. Фәнил! Варатар. Капкашы әйбәт. Татар радиосының капкашысы әйбәт. 2 минут. 2 минут калып килә. Капкашының сары гетралары тагында катрак балкый башлады. Гол кебек кенә күренде. Молодец, Илсур. Киттек. Алып Татар радиосы бер гол кирәк. Бер гол кирәк. Илшат Вакказов. Топ янда Зөлфәт алып калды. Зөлфәтнең алып баручылар китте. Татар радиосы китте. Кәниде бит баягына. Азгына ялгышлык җибәрәләр. Бер-берсен аңлап бетермәй ахыры Татар радиосы. Фәнил топсыз булганда. Судья 4нче фолды. Кемгә 4нче фол? Товарищ судья. Фәнил, Илшат, Редif. Илшат капка янына баралар. Һәм топ чыкты. Топ чыкты әле безнең. Җегетләр, мин таблоны күрмим. Исәп 1 минутта 12 секунд вакыт калып бара. Гол кертергә вакыт бар, егетләр. Алып баручылар 1-0 исәбе белән Татар радиосыннан алдарак бар. Безнең мәйданга Ильяс Абдулгазизов чыга. Илле секунд вакыт калып бара, егетләр. Финальный свистокка. Һәм топ белән Редif. Алып баручылар айда бер нападениягә барып карагыз. Вакыт күпме калды? 35 секунд. 35 секунд. Бер вагон вакыт, давай. Әйдәгез, егетләр, соңгы нападение. Фәнил. Газинур топка җитешмәде. 20 секунд күрсәтә. Газинур, син нәрсә җырчылар командасы футболкасы белән җигреп йөрисең? Газинур буталды җәмәгать. Әйдәгез, соңгы тибу, егетләр. Соңгы секундлар. Алга җибәр. 2. Китте. 1. Татар. Һәм безнең финальный свисток. Димәк, дуслар! Бу уенның азагында иң матур итеп җырчылар футболкасы белән Газинур йөгерде. Димәк, нәтиҗәләрне әйтергә була. Чынында алып баручылар командасы 1-0 исәбе белән Молодцы! Үстен чыга Татар радиосы командасыннан.
Әйдәгез егетләр, матур уен күрсәткән өчен бер-берегезгә рәхмәтләр, сәламнар әйтеп алыйк әле. Котлыйбыз әлеге ике команданы финалга чыгулары белән һәм дә инде төп җиңүче безнең алып баручылар командасы кала. Maestro, рәхмәт. Хәзер безнең бүләкләү тантанасы булачак. Без аңа әзерләнеп алырга буквально 5 минут вакыт кирәк. Шуңа күрә безнең килгән тамашачыларны сөендерергә, үзләренең иҗаты белән теләүчеләр булса, егетләр, рәхим итегез. Югалтасым килми тигез җирдә. Бармы? Haydi Aynur Kayımовны чакыртабыз. Чакырабыз сәхнәгә, ул бер ретро җырны бик шәп итеп яңарткан. Шуны сезгә бүләк итә. Зур рәхмәт. Чыннан да инде әлеге җырны күпләрегезгә таныштыр дип уйлыйм. Югалтасым килми. Җиңүче команда. Алып баручылар, сезгә эш бар. Фотозонаны алып килергә кирәк. Фотозонаны, егетләр. Җиңүчеләр булалар, давайте. Мине ятим итәсең. Мин сине озак эзләдем, килми башка көтәсем. Югалтасым килми, тигез җирдә кыя булам. Аяз күктән яңгыр кыям, юлларыңда тозак кырам. Югалтасым килми сине. Мин бит синсез яши алмам, синдәйләрне таба алмам. Син китеп тә өлгермәдең, ә мин инде сагынам. Югалтасым килми, тигез җирдә кыя булам. Аяз күктән яңгыр кыям, юлларыңда тозак кырам. Югалтасым килми сине. Хушлашырга кул сузасың, кулыңны кулга бәйлим. Башкалар миңа кирәкми, башкага сине бирми. Югалтасым килми, тигез җирдә кыя булам. Аяз күктән яңгыр кыям, юлларыңда тозак кырам. Югалтасым килми сине. Югалтасым килми, тигез җирдә кыя булам. Аяз күктән яңгыр кыям, юлларыңда тозак кырам. Югалтасым килми сине. Әйдәгез бергәләшеп. Югалтасым килми, тигез җирдә кыя булам. Аяз күктән яңгыр кыям, юлларыңда тозак кырам. Югалтасым килми сине. Югалтасым килми сине. Югалтасым килми сине. Җиңүче команданы котлыйбыз. Алып баручылар командасын. Молодцы, егетләр!
Zor rahmat.
Рас. Hürmetli командалар, егіз міне бұл фотозоны янына тізілейік. Фотозоны қопламағыз, ikişer yoqtan тізілейік. Тамашашыларға да көріне тұрған болсын. Салауат абай келіп жете уже Казань арена қырында. Біз енді әкірініп қана бақшы тұрабыз. Шенке біздің қадірлі қонағымыз бар. Әйде командалар, фотозоны қопламағыз, ikişer yoqtan басығыз. Полукругын бассағыз болайын міне, полукругын болай. Нинди команда вакиллері бар, біз сізді шақырабыз мұнда бүләклеу тантанасына. Нинди команда вакиллері мұнда исен сау. Қайырына төсігіз инде, ема? Рахмет сізге бек зор. Мұнда турнирдің башынан ақырына қадар отырған кішілер бар. Ол біздің ең яқын кішілеріміздір инде мұнда. Әтиянилер, туғаннар, өздерінің яратқан кішілер үшін жонатарға келгендер. Рахмет сізге бек зор. Біздің енді теле аудиторияда көп болды бұйыл. YouTube-та туры трансляция барды. Әйдегі салайса, бүгін біз бақшы тұрық. Қазір Салауат абай келіп жете, аннан соң енді Салауат абай білән Татарстан Республикасының спорт министр орынбасары хөрмәтле Халил Хамитович Шайхутдиновқа бірге сөз беребез. Ярыймы, біздің әлі бар номинациялар. Тамашашылар өздері әзірләділер. Шушы номинацияны иғлан етер үшін жыршылар командасын шақырабыз. Кімнер бар? Зүлфәт, бүтінігіз мұнда келегіз, кімнер ойнады? Мен шақырасым келе сәхнеге Азат Абитовны. Азатның номинациясынан башлап жіберейік әлі. Азат Абитов. Азат Абитов. Рахимет. Алмас, музыканы бітіріп тұрсан да бұла. Азат әйткен еді, бір күнні меңа шалтыраты Фәнил. Турнирдағы ең матур пас. Пас мен дейін, матур пас ма? Ең матур голевой пасқа өзімнің бүлек нәзірлейім 5 қозылық бүлек етем, настоящий Шығырданский деген ие. Шаңқыры, Азат енді ол шылай футболны бек ярата, ләкин әлі аның жерәхетлері бар. Біз ана өзіміздің келесі елға күтеміз біздің сафларда. Рахимет сөз сеңа. Рахмет. Қайры кішілер баршағызға да. Барысына да зор рахмет айтасы келе шушы бәйрәм үшін. Ең біріншіне айыштырушыларға, Шаксен Фәнил Баққазовқа, спонсорларға, футболшыларға бүгін шыннан да бек матур ойындар болды. Һәм әлбәттә тамашашыларға, чөнки бүгінгі турнирда шәп атмосфера ясаучылар мәнәнәк тамашашылар болды. Алқышлар тамашашыларға һәм футболшыларға. Әйтсәм бола ма? Һәм бұл турнирдағы ең матур һәм файдалы пас үшін мақсус бүлек белән бүлекләнә Ринас Замалиев кадрлар командасынан. Мында мо? Ринас киткәндер. Сиңа бирәм. Илнарға бирәм. Алып кына килем инде. 1 секунд. Илнар тантаналы рәвештә монда килеп бирәм диеме? Все, рахмет. Демек, кадрлар командасының ойыншысы Илнар Нұрғалиев, команданың ойыншысы Ринас Замалиевқа бұл қосылықтарыны бәлки тапшырыр деген үмітте қалабыз. Шулай біздің турнирдің былтырғы генерал спонсоры Точка компаниясының вакилі, біздің яқын достыбыз, бүгінгі турнирдің баш секретары Рафаэль Сафиуллович Алькаев шулай өзінің номинациясын әзірлеген. Аллаға сөзді береміз. Всем здравствуйте. И сами, уважаемые зрители. Всегда рады вас видеть. На нашем турнире мы уже его проводим неоднократно. И каждый раз вас все больше и больше. Бекзур Рахмет. В этом году мы являемся небольшими спонсорами. И спонсорами лучший сейф, лучшее спасение ворот, на наш взгляд, на этом турнире. Дал возможность насладиться, неоднократно посмотреть, как это делается. Ренат Дасаев, наверное, тоже вспотел, когда увидел сейф.
лучший сейф, турнир, микрофон, Гаязов Айдар. Также я немножко занимаюсь футболом, и мое амплуа в нападении. Ну, и, соответственно, я не мог не позволить себе сделать небольшую такую возможность оценить лучший гол. И лучший гол турнира с этим молодым человеком, кстати, не женатый, Кызлар, симпатичный, молодой человек, Эдуард Данилов, лучший гол турнира! Рахмат Бекзор. Yok, әлегә кирәкми. Шулай ук әйткәнемчә, безнең турнирга быел яңа партнер килеп өстәлде. Ул VM Строй компаниясе. Алар шәһәр читендә шәхси йортлар төзиләр. Безнең инде ул безнең сфера вәкилләренә ул бик актуаль. Артистлар, җырчылар, алар бит инде офисный эшләүчеләр булмагач, күбрәк шәһәр читендә яшәргә яраталар. Күреп торабыз, күбесе шәхси өйләр дә салалар. Шуңа күрә алар теләк белдерделәр быелгы турнирның партнерлары булырга. Алар инде безнең турнирга акчалата ярдәм күрсәттеләр. Һәм үзләренең фикеренчә иң яхшы уенчыларны ачыклап чыгардылар. Һәм аларга тапшыралар, әгәр дә ис алырга җыенган очракта сертификатлар бер ничә суммага. Менә мин хәзер иң әзеннән башлыйм. Менә 75 мең сум ташлама алырга була VM Строй компаниясеннән, әгәр дә алардан ис алырга уйласагыз. Алар фикеренчә бүгенге турнирның иң яхшы уенчыларының берсе Татар радиосы командасы капкачысы Илсур Шәрипҗанов. Ибармы синең? Тагын берне салырсың. Әйе, тотабыз фотогача. Аларның VM Строй компаниясының бүген директоры да монда килергә тиеш иде, ләкин аларның дусларының кайдасында кайгы булган, шуңа күрә алар бик зур гафу үтенделәр, килә алмадылар, ләкин аларның компаниясыннан менә ике егет монда Динар белән Фәннур катнашалар. Динар ул VM Стройда эшли, сату бүлеге, тойсагара ис алырга уйласагыз, сез бүтән сорауларыгызны Динарга бирә аласыз. Динар, сине чыгармыйчы булмады, ул бик скромный егет, Кукмара егете. Но бер-ике сүз әйтә әле. Исәмсез бер арызга да Біз медийный кіші түгіл енді, шоң үшін ғафу етігіз сразу. Рахмат бек зор Фәнилге тәскілі мындай турнирнан организовать еткен үшін. Бек ауыр процесс, өзі біздің көп ұздырған бар. Рахмат қатнашушылар үшін. Бек қызық матур ойын көрсеттіңіз. И біздің мына номинациялар бойынша Фәнил айтып кеткен, екінші орын 100 мың скидка деп айтегенде үй түзірге біз ойладық, келдік шындай идока. Фәнил Вакасов. Семинда қалып тұр. Біздің жыршылар командасы вәкилләр қоя екен. Фәрид, Инсаф, қоя Филюс Қахиров. Кейінелер ме? Чөнки мында номинацияда шақырып келе аласың ма? Һәм VM Строй компаниясынан иң зур сертификат ул 150 меңгә. Һәм алар аны тапшырырга телиләр жыршылар командасының капитаны Филюс Қахировка. Миңа калса булар біліп алганнар Филюсның ис аласы бар икәнен. Ул инде мунчасын салды. Бу инде VM Строй компаниясынан бик хәйләкәр шундый алым ход дип кабул итәбез без моны.
Сен Зülfat, үй салып шықтың ба дейсің арасы? Үй салып шыққан кішілерге бермей, салырға жиыншыларға берерға. Мен әлі үй салырға жиынмын, конечно, но рахмет. Әгер де ойласам, ВМ-строй компаниясына біраж қатырымен. Салават абай келіп жетті! Салават абай! Түшмесің янға! Мына бұл қырыдан әйленіп, тігінден әйленіп, шындан ғына. Сені зарғып кеттік, шындан, тұп тұрға, Салават абай. Баяншылар командасы кімдер турнирда қатнашты егіттер? Болат, Хисметі, бүтініңіз мұнда келігіз. Анда тұрмаңыз, міне мұнда, сіз мұнда бұлырға тиіш. Сіз бит геройлар. Кадрлар командасылар за кадрым, қолырға яраталар енді өзіңіз білесіз. Филюс, ВМ-строй компаниясы сені бүләкләргә тілі 150 меңлік сертификат білән. И салырға ойласаң, әгер де оларға салдырға ойласаң, 150 мың скидкың бар. Рахмет, Виктор. Динар, Виктор рахмет, Филюс, Виктор рахмет. Ераққа кетмеңіз, Филюс. Қазір енді рәсми құттауларға көшсек те ярыдыр деп ойлаймын. Біздің турнир енді 2-ші ел давамында Татарстан Республикасының спорт министрлігі ярдәме белән алар қанатасында уза. Шуңа күрә хәзер мин шушында залның ортасына Татарстан Җөмһүриятенең спорт министры урынбасары, кадерле кунагыбыз Хәлил Хәмитович Шәйхетдиновны чакырасым килә. Хәлил Хәмитович, хәзер аерым әйтәм, Салават абый, аерым. Әминде безнең быел әйткәнемчә попечительләр советы булдырылды турнирны. Бу попечительләр советына керделәр инде турнирны оештырырга ярдәм итүче, спонсорлар җәлеп итәргә ярдәм итүче һәм шушы турнир дип янып киеп йөрүче егетләр. Мин инде оештыру мәшәкатьләре белән шөгыльләнгәч инде ул попечитель советка мин дә кердем. Миннән тыш бу советта бар Татарстанның атказанган артистлары Раяз Фасыйхов белән Филюс Хахиров, безнең шушы турнирның попечительләр советы рәисе, татар сәхнәсенең легендасы Салават Фәтхетдинов. Салават абый, рәхим итегез. Егетләр, әйдә, сездә. Хәлил Хәмитович, бик зур рәхмәт. Узган ел инде Хәлил Хәмитович зәйгә эшләре белән китү сәбәпле турнирга килә алмады. Бысында инде әйтте, Фәнил ачылышына өлгермәсәм дә, ябылышына булса да киләм диде. Шуңа күрә Хәлил Хәмитович, сүзне сезгә бирәбез. Хәерле кич, мөхтәрәм дуслар, кадерле спортчылар, хөрмәтле Салават Закич. Мин шатланып килдем бүгенге турнирга. Фәнил Ваккасов узган ел килде, әйтәм, ничә бирим икән Фәнил? Мәйтәм, узган ел ничә бирим икән бу безнең якташ мәйтәм җегетебез Фәнил дип. Быел инде миңа килгәч, сторисына куйгач, мин дә подписаться иткәч, кирип карадым Инстаграмна. Анда язган ул, минем бик хыялым бар иде, спортфакка кирергә. Теге медицина ниләрне үз алмагач, үгез кебек җегет мадымда бул алмадым дип, менә мин аңладым аның үзенең хыялын, менә шундый турнирлар үткәреп, үзенең оештыру сәләтен ул күрсәтә. Фәнил Вакасовка рәхмәт. Мин монда Салават Закич, ярты команда монда теләши, ярты команда Саба. Юк, башта Саба, ярты команда Саба монда, яртысы теләшә. Мин гурланам, менә шундый безнең артистларыбыз, җырчыларыбыз, сәнгать ахыллары шундый матур спорт белән шөгыльләнеп, яхшы матур уен күрсәттегез. Билгеле, алып баручыларның финалда кертергә мөмкинлекләре күп иде. То штанга ләгәләр, то перекал ләгәләр. Ну, вратарда Юсур бик мощный, ниндиләрне тупларны алды. Мин шуңа күрә молодцы җегетләр. Мин бүген автобустан футбол карарга барам дигәч, неужели артистлар футболны уйларды? Мәйтәм, алар елга бер генә тапкыр уйлар. Калган вакыт лишиц итәләр, мәйтәм, ел буе лишицләр дә яңадан чыгып уйларлар. Аларның вакытлары да юк, мәйтәм. Шуңа күрә мин бер шыл бутырдым инде. Менә кемнәр травмалар алды, тизрәк савыгып, сапка басуыгызны теләп калабыз. Сезне халык ярата, халык күрә. Спорт белән сәнгать һәр вакыт бергә барды. Мин бүген шатланып, иртә белән
автобузы чарышларында булдым. Анда безнең татар җегетләре, мин калдырган им Салаватовичны старшийга, ул бөтен машиналарны бәреп ватып сугып бетергән. Үзенең малаенда тәгәрмәчен заклин иттергән. Менә бүген Салаватовичның дәвамчысы булып улы Рөстәм бара. Рөстәм бүген безнең лидер. Салаватович, синең малай хөрмәтенә кул чабыйк әле. Шундый малай тәрбияләгәнең өчен. Әтисен дә уздыра. Әлхәмдүлилләh, менә әтисен дә уздырып, менә шундый матур талантлы. Күрше астагы бинада бара сумо буенча Татарстан чемпионаты. Монда Алла берсә безнең февральдә була чемпионат. Россия барысына чакырып калам. Россия чемпионаты сумо буенча. Апрель айында Европа чемпионаты була сумо буенча. Монда футбол, тегендә көрәш. Без көчле халык. Без бәхетле халык. Безнең чөнки президентыбыз үзе спортчы. Бүген спортка бернинди не юк, поддержка бөтен уровеньда. Бүген һәрбер район үзәгендә без сарайлары, yüzü бассейннары, универсаль комплекслар. Анда сез үзегез шөгыльләнәсез. Туганнарыгыз, семьялар, балаларыгыз. Шуңа күрә безнең президентыбызга да рәхмәт әйтеп кул чабыйк әле. Барыгызга да телим, тормышыгызда, эшегездә, сәнгатегездә уңышлар. Шулай киләчәктә дә без Татарстаннан, без көчле халык, бердәм халык дип шатланып яшәргә насип булсын. Уңышлар. Xeyirli gün, hürmetli kollegalar, dostlar, hürmetli Kalkamış. Benim de nişik deb eteyim eken, maqtanası kele bugün. Yani bir kimge maqtanmadım, iş bu şo. Bugün Rusya şampiyonatının 4. etabı oldu. Birincisinde Antalya şehrinde oldu, ikincisi Arkhangelsk, o bir kirakta. Hem üçüncüsü Şibaksar, 4. etap bugün Kazan'da, Usat'ta, 5. etap final Talyati'de. Şu yarışta Timirziyanov katnaşa dünya şampiyonu, Aydar Nuriyev Avrupa şampiyonu, Bragin, bir küp güçlü neler. Allah'a şükür bugünkü günde lider de betiginde başkam, kop tutalmaslar diye bileyim indi. 18 yaşlık Rüstem Salavatovich, o bizim Respublikanın bir jiğu bu. Şunu koyup gelişim. Ey rahatlık gitti hele. Abalay, ben bu zor rahmetlerini aytasım ki fenlisine. Fenlisin bir aktivnik kişi, sportta da, sanatта da. Mene şöyle turu kilindi, aktif kardeş almadım. Bu yılı malayın şöyle turu kildi, gonkası. Tağında uyuşturubuz alabilirse, belki Kubik Salavat itibişler biz bu neyin. Mene bu atına düğün 21 Kubik Salavat, 25. yıl Çalıda. Şunda şakıran var kızında. Kişkine gene prizlerim de var, tapşırıp getirmen. Benim de ışanmağanım üzerinden jigitlerge. Tege ne işleri yok, ne akşaları yok. Beden bunlar hazır. Tege işlemezke öğrenge şimdi onu da bir milyarda bulağanayım. Rahmet sizge yigitler, malası. Söyle kalgan sözler fenlisinden kütüm. Mınday fikir var hele. Bugün bir Salavatovich vayım kampanyalar, hitri sertifikalar ülleştiler. Onlara rahmet. Min şanam inşallah keleşekte bizden komandalı yigitlerge kvartirlar verirlerdi bileyim hele. Birinci orunga kvartir, ikinci orunga maşina. Почему bu niyet? Bersin kampanyalar usip gitsin, nığıp gitsinler. Allah birse. Onlar bine. Почему bu niyet? Мен тағын мына бұл екі егітімді айтып өтесім келе, сөз етмейбіз еділер. Бұлайын айтып атап өтем. Çünkü Салауат абай біздің енді ол рухи лидер, деп айтыңыз, попечитель советінің рәйісі. Ол бізге егітлер мына шушы яққа барғызып көрсетеді. Шушы екі егіт қалған бүтін спонсорларны руш еткенде добивать етіп бітірелер. Мына бұйылғы турнирға спонсорлық ярдәмен жәлеп етуде ең зор үлеш кірткен кішілер ол Раяз Фалсықов білен Филюс Кахиров. Алара қол шабыйқ әлі. Һәм енді Рафил, өзіңіз етесіз ме? Һәм енді тәқдим етем сізге бөлектеу. Біздің ең номинациялар қалды. Ең бірінші башта біз командаларны бөлектейбіз. Біз енді айтқан едік, остан барымыз ендігі. 8-ші орын деп етмейбіз енді біз. Актив қатнашқан үшін. Актив қатнашқан үшін бұл турнирда бөлеклене Татар гармончылары командасы. Алар бұл ел бірінші тапқыр қатнаштылар.
Аның капитаны Болат Хисметов, Халил Хамишқа беріп барам, Халил Хамиш. Әзіне қырыға кетсеңіз, мен алар фотоға чып алырлар. Һәм фотоға чабыз. Раяс Филюс, сізде шында ма? Һәм инде біз аларға келешекте спортны ташламауларын тілеп, Болат кетме. Біздің попечителер советінен сізге кішкене бөлек мини-футбол тобы шүгілленіңіз. Болат Хисметов. Татар ижат командалар арасында 5-ші Дусларша мини-футбол турнирында актив қатнашқан Кәрим Тинчурин театры командасы бөлеклене. Аның капитаны Салават Хабибуллин шақырыла сәхнәгә. Шушынды диплом белән бүләкләнә быел турнирда беренче тапкыр катнашкан кадрлар командасы. Капитаны Зөлфәт Галимзянов. Ул киткән инде Илнар Нургалиевны чакырабыз. Шушынды диплом белән татар ижат командалары арасында 5-ші Дусларша мини-футбол турнирында актив катнашкан журналистлар командасы бүләкләнә. 5-ші урын журналистлар. Журналист эштә табырлар үзләренең геройларын без дипломны җиткерәбез. 4-нче урын. Узган еллар чемпион калганнар иде, быел әзгән аларга бәхет елмаймады. Монда бер уен хәл иттеләр, бер уенны ничәгә уйнаганнар, шул аларны харап итте. Әзгенә җырчылар командасы бүләкләнә. 4-нче урын алган җырчылар командасы. Былтыргы чемпионнар. Һәм Майстер рәхмәт. Филюс, һәм сезнең команда шулай ук безнең спонсорлардан кичкенә бүләк белән бүләкләнә. Улар конвертларга салынып мин тапшырырмын. 5000 сум командагызга. Форма алырга манда гетерлар беләрме, ярыймы? Шулай ук 5000 сум белән бүләкләнәсез. Китәбез инде приз урыннарга. Салават абый, үзең тапшырырсың. Безнең быелгы 5-нче тапкыр үтүче турнир микрофонда 3-нче урынны яулады Салават Җыр театры командасы. Капитан Илфат Шәйхов булырга тиеше, Фәнил Галиуллинга тапшырабыз. Һәм алар бүләкләнәләр бу дипломнан тыш 10,000 сум күләмендә акча белән. Акча ата бүләк белән. Командага берән салырсыз. Я бер акай барып утырасыз. Быел турнирда бик көчле уен күрсәтеп, алар үзләренең группаларында хәтта җырчыларны 2нче урында калдырдылар. Финалда гына бер топ айырмасы белән җиңелделәр. 2нче урынны яулады Татар радиосы командасы. Капитаны Рамил Шарафиев. Егетләр шулай ук шушы дипломнан тыш бүләкләнәләр 15,000 сум күләмендә акчалата бүләк белән. 15,000 сум конвертта сезгә килеп җитер. Безнең 2016 елда узган беренче турнирда алып баручылар командасы җиңү яулаган иде. Үзем алып барам. Җиңү яулаган иде. 5 елдан соң алар үзләренең уңышларын тагын бер тапкыр кабатлый алдылар. Турнирның 5-нче турнирның чемпионнар дип таныла алып баручылар командасы. Егетләр, әйдә килегез. Фотога төшәбез бергә.
Рахмет. Біздің турнирдің чыбалғы сізді. Біздің турнирдің ең шондай қызықтандырғыш моменті. Чегіз, пожалуйста, егілер. Біз har yılны турнирда индивидуаль бүләкләрдә тапшырабыз. Менә шушындый статуэтка иң яхшы капкачыга тапшырылачак. Моннан тыш, бу номинация җиңүчегә безнең партнерыбыз Brasserie рестораннан 5000 сомлык сертификатта биреләчәк. Сертификатларын машинада калдырганман, гафу итегез. Хуҗаларына тапшырырмын. Димәк, 5нче турнир микрофонның иң яхшы капкачысы дип таныла Татар радио командасы капкачысы Илсур Шәрипҗанов. Илсур, рәхмәт. Илсур беренче тапкыр катнаша, но үзен күрсәтте. Браво. Татар радиосы миңа калса озак елларга үзенә яхшы тапты. Иң яхшы сакчы. 5нче турнир микрофонның иң яхшы сакчысы дигән исемгә лаек була. Шулай ук Татар радиосы командасыннан Илшат Гарипов. Илшатка статуэтка һәм Brasserie ресторанна 5000 сомлык сертификат. Хөрмәтле дуслар, быел күргәнегезчә Татар радиосының командасының прогресс сизелеп тора. Бер яктан карасаң, аларның составлары үзгәрмәде диярлек. Аларга өстәлде Ислам Калимуллин, һәм алар бик шәп капкачы үзләренә таптылар. Шул нәтиҗәсендә быелгы турнирда алар беренче тапкыр эшлеккә керделәр. Шулай бит инде. Шуңа күрә без уйладык та монда секретарьлар белән, попечительләр белән турнирның иң яхшы капитаны дигән исемне Рамил Шарафиевка тапшырырга булды. Ул команданы бик шәп әзерләгән. Команданы бик шәп әзерләгән. Даими рәвештә алар тренинглар үткәрәләр. Шулай ук Рамилгә Brasserie рестораннан 5000 сомлык сертификатта бирелә. Безнең тагын бер номинация бар, иң яхшы һөҗүмче дип, самый лучший бомбардир. Бу турнир дәвамында иң күп гол керткән кешегә бирелә инде. Узган ел бу бүләкне алган иде Ринас Фазлый Әхмәтов, ул турнирда 9 гол керткән иде. Быел Ринас ничә гол керттең? Быел 3 гол керттең. Мин Ринасны куып җитә алмадым, но 7 гол керттем. Шуңа күрә ачылмагыз инде, турнирның иң яхшы һөҗүмчесе мин булып чыктым. Әгәр иң яхшы комментатор, безнең бит әле монда иҗат кешеләрдә сүз белән дә көрәшәләр. Матчларга комментарий бирәләр. Но, әлбәттә инде монда күренеп тора кемнең комментаторлык сәләте зур икәнен һәм кем инде бу өлкәдә профессиональ эшли. Шуңа күрә быелгы турнирның иң яхшы комментатор дип без Ак Барс уеннарын татарча комментарийлаучы Ильяс Газизов таныдык. Һәм миңа калса индивидуаль бүләкләр арасында турнирның иң көчле номинациясы дип уйлыйбыз инде без. Турнирның иң яхшы уенчысы, турнирның иң кыйммәтле уенчысы диге, иң ценный,
İngilizce айтсақ енді MVP турнирі. Мында бик көп кандидатлар бар. Ләкин жәмәғат финалда бірден бір голны керту, мен қалса ол дорогого стоит. Шуңа күрә турнирның иң яхшы ойыншысы Илшат Вакасов. Менә шушы безнең индивидуаль бүләкләр, уенчыларга сертификатлар, командаларга акчалата бүләкләр, конвертта алар барысы да миндә. Алар сезгә килеп җитәчәкләр. Бердә бер шылмагыз. Шулай ук Салават абый үзенең бүләкләрендә бирәм дигән иде әле 5 бүләк бар ди. Менә аха. Дуслар, biz sizin pasportunuza kirip qarab yürüy olmayız. Lakin bizge Salawat abi aytdı, Fənil turnirinin en yaş oyunçısına min əzəlim büləkdi. Salawat abinin 333 jırı kirgen altın flashkısı. En yaş oyuncu kim bizim arada? Hüseynovqa 23, İslamqa 22. Ha? Yok, честно. Bayançlar komandasında. Yok mu? Demek bizim turnirin en yaş oyuncusu İslam Kalimullin. 22 yaş. Totar Radyosu'nun yanga DJ'yi. Jigitler, bu ellerini maqtana turan aybir tugul. Tek boş vakitte, konsertler vakitinde işletkeni min boy birine bu şın altından işlengen flashka. Bunda 333 jır, 8 saat oynayıl, tuygaç alıp atarsın. Turnirin en ülken oyuncusu, en kort oyuncu bulan, en ülken oyuncu. Mene kalsa ol Haris abi Hüsnüddinov. Келешәсі ме? Жевдет абыға неше еш екен? Мында міне опять спорно. Мне кажется, Харис абый, ол Жевдет абый просто ол так выглядит. Демек, Кәрим Тичурин театрынан Татарстанның атқазған артисті Харис абый Хüснüddинов турнирінің ең үлкен ойыншысы. Аңа бүлеге барып жетер. Харис абый кеттенді ол. Хаминде біз тағын бір номинацияны, міне ол қызан шығаршы алар yok, тағын бір номинацияны ашықлаған едік. Ол голдан құтқарып қалу. Голдан құтқарып қалу, қатергізі болса, бір ойында журналистер командасының ойыншысы Рүзәл Ахмадиев кіріп барған топны линиядан нендер мұғжиза білән алып қалды. Шоңа күрә ең, нешік деп әйтегенде, құтқару, ең кереклі құтқару деген номинацияда жеңу яулады Рүзәл Ахмадиев. Өзі кетті інісі Радиф ала бүләкні. Рүзәлінің бір туған інісі Радиф Ахмадиев. Тағын 2 бүләк бар. Салават абый, қолымы үйрәйме қойып айтам, номинацияларын ойлап шығарып бітір бұл. Бүгін мұнда шондай көп номинациялар. Просто өзің айт, кімге? Оны ансып бетінде... Давай, ең, білмейм, алар біздің команда бей көп. Әйдеңіз, тамашашыларға. Бірер тамашашыға. Yok, мұнда ола белгілеп та болмай.
Әйе, бірден бір қызыл карточка алған кіші Данир Сабиров. Әне шуңа бері келейді. Таптық бет, Зülfet, рахмет. Кіріп барған голны қол білен тұтқарып қалды ол. Бірден бір қызыл карточканы алды. Отличился мында да. Егіндер, әйде, фантазия жетмей, тағын бір номинация. Все болды. Тағын бір алтын флешка бар. Yok. Менде бар бейте, Салат абай. Бұл бар бейте, біздігіз мен, бұла кеттігіз. Бірден бір сары карточка алған кіші бар мұны. Ялав толды сары карточка. Қар, қойтып айтырлар. Әйде, мына Болат өзіне сұрайынды беріп қарай қары. 4 командада ойнап шыққан кіші. Универсал ойыншы Болат Байрамов. Да, ойнамаған командасы қалмады. Бик зор рахмет. Хәзер инде турнирның күчмә кубогына тапшырасы қалды. Бу кубокны тапшыру өчен мин безнең секретарьларны чакырам, кубокны алып киләләр. Бу күчмә кубок ул 1 ел Филюс Кахировның фатирында яшәде. Стенкасында ул аны сөртеп кенә торды. Бу ел инде Салават абай Хәлил Хәмит шәдәгез, кем үзегез хәл итегез инде. Димәк, 5-нче миндә салыйм менә. 5-нче турнир микрофонның чемпионнары дип, җиңүчеләр дип танылалар алып баручылар командасы. Әйдә, алыгыз, Илшат ал. Әйдә бу якка. Фото. Так, әйдә, bu репетиция болды егетләр. Салат атып тора. Репетиция. Безнең быел турнирыбызның яңа дуслары барлыкка килде. Безнең Татарстан президенты каршында мәдәниятне үстерергә ярдәм итүче фонд бар икән. Ул фондның председатель дип әйтегез, председатель правления ул Асхат Сафаров. Бу фондның башкарма директоры Нурия Миннахматовна. Ул бүген бездә кунакта. Нурия Миннахматовна, сезне чакырабыз залга. Хәерле кич, хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле кунаклар. Шуннан да менә традицияга кергән бу матур бәйге үзенең эшен дәвам итә. Бүген 8 команда ярышты биредә. Шуннан да сәламәт тәндә сәламәт акыл. Сез матур иттереп, иҗатта да матур итеп үзегезне күрсәтәсез, спортта да. Бу зур матур бер күренеш. Һәрберегезгә дә сәламәтлек телим, уңышлар телим. Безнең сез республикабызның булган егетләре, уңышлар сезгә, сәламәт булыгыз. Иҗатта да, спортта да шулай һәр вакыт алда булыгыз. Рәхмәт, бәйрәм белән сезне. Нурия Миннахматовна, сез безнең бәйрәмне бизәп җибәрдегез. Шуңа күрә әле кубок тапшыру репетиция иде. Менә бу кубокны җиңүчеләргә сез тапшырсагыз, тагын да ямьләрем китер иде. Димәк, 5-нче турнирның җиңүче командасы алып баручылар командасы. Нурия Миннахматовна, алга, шалга чыгыгыз монда. Әйдә, алыгыз кубокны һәм әйдә, фото, аннан соң сикересез. Фотога чик. Егетләр, фотога. Фотога чиккән, аннан салонга беріп җибәрәм, аннан сикересез. Куйыгыз монда.
Hürmetli durumcular. Şunun bilen bizim turnirimiz tamam. En zor rahmetimiz tamaşaçılarga şuşu yakşembe gününde o'zingizning vaqtingizni jallamishі bizim turnirni tomosha qilib kelgan uchun bir zo'r rahmat. Hozir biz komandaning kapitanlarin, eng yaxshi o'yinchilarni shay bo'lmasini chaqiramiz. Savat Xaylxamich, Nuriya Minahmetovna, bizning shay bo'lmasini qadrli qo'noqlari bo'lsangiz, shay bo'lar edi. Chigiz. For the